Мәҗит Гафури. Тормыш баскычлары. Укый Фәннур Мөхәммәтҗанов. Беренче бүлек. Китаб-эл-Җихад. Сугыш хакындагы китап. Йөзләрчә шәкертләр укыган зур бер мәдрәсәнең олы мөдәррисе алдына тезелеп утырган 18-20 яшьләр арасындагы 20-30 шәкерт хәзрәтнең зур бер китапны, мохтасар китабын ачып, алдында хәзер үк дошманнар басып торганын күргән кебек, ачулы тавыш белән Китаб-эл-Җихад, ягъни сугыш хакында килгән китаптыр бу дигән сүзләрен ишетү белән шул минутта ук сугыш сафына җибәрелгән кешеләр кебек утырган урыннарыннан кузгала төшеп куйдылар. Сугыш? Кем белән сугыш? Дигән уй хәзрәт алдына дәрескә утырган шәкертләрнең башларына яшен кебек тәэсир итеп, миләренә кан йөгерде. Хәтта хәзрәтнең дәресенә утырырлык яшькә җитмәгән ваграк шәкертләр дә бу куркыныч сүзләрне ишеткәч, калтыранып киткән кебек булдылар. Һәм хәзрәтнең ачулы йөзенә караганлыкларын сизми дә калдылар. Хәзер һәркем хәзрәтнең кемнәр белән сугышка өндәве хакындагы сүзләрне көтә башладылар. Хәзрәт тавышын күтәрә төшеп, «Әл-Җихад фарзы гайнен ин һәҗәмәл көфяр». Ягъни сугыш һәр кемгә фарзы гайын булып әверелер, әгәр дә кафирләр һөҗүм итсәләр, дигән сүзләрне әйтте. Бу сүзләрне ишеткәч, шәкертләрнең куркулары тагы да артты. Авылның теге ягыннан кулларына күсәкләр, чукмарлар, сәнәк, чалгылар күтәргән әллә ничаклы озын чәчле кафирләр ябырылып килгән кебек булып, күз алларына килделәр. Эш моның белән генә калмады. Хәзрәт «Фәяхруҗул мәр'әту вәл-габту билла изнин». Сугыш шулай һәр кемгә фарзы гайын булып киткәндә, хатыннар ирләре, куллар хуҗаларының рөхсәтләреннән башка да сугышка китәрләр, дигән сүзләрне өстәп җибәрде. Аның бу сүзләреннән соң шәкертләргә җирнең өсте кыямәт кебек буталчык бер хәлдә калган кебек күренә башлады. Сугыш вакытында ике яктан үтерелгән яки җәрәхәтләнгән кешеләрнең җирдә тәгәрәп ятулары күз алдына килде. Хатын, бала чагаларның җылаулары, мәҗрухларның сызланып сыкранулары колак төпләреннән яңгырап үткән кебек булды. Хәзрәтнең «Фәятасирһум ва ягъду иләл-ислам». Бәс шулай булгач, мөселманнарның имамнары, ягъни әмир-эл-мөъминин ул кафирләрне мөхәссәрә итәр, камап алыр да ислам диненә өндәр. Әгәр баш тартсалар, җизия түләргә кушар, әгәр дә аннан да баш тартсалар, сугыш башлар, дигән сүзләрне әйткәч, чынлап та сугыш башланып, кафирләр мөселманнарга аралашып бер-берсен чәнчәләр, үтерәләр кебек куркыныч булып китте. Хәзрәт бу хакта сөйләгәннән соң сугыш рәвешенә һәм сугыш коралларына күчеп, «Юкатилһум бима юхликүһум». Бәс мөселманнар ул кафирләрне һәлак итә торган кылыч, ук, мәнҗаник кебек кораллар белән сугышырлар, диде. Шушы рәвешле каты сүзләр әйтелеп, шәкертләрнең исләренә дә килмәгән сугыш коралларының исемнәре саналгач, шәкертләр рәхәтләнеп,
мөселманнарның урысларны җиңүләрен күреп торган кебек булдылар. Дөрес, шәкертләрнең һәрберсе язга таба ук һәм җәя ясап, укларның башына башак кадап, шуның белән уйнаганга укны һәрберсе дә белә иде. Аннан соң алар шул авылдагы полицейскийның тагып йөргән кылычын күргәнгә күрә, кылычның да ни рәвешле булуларын аңлыйлар иде. Әмма Мәнҗаникны шәкертләрнең һичберсе бүгенгә чаклы күрмәгәнгә һәм ишеткәне булмаганга, аларның һәрберсе аны беләсе килде. Шуның өчен шәкертләрнең арасыннан берничәсе бердән: "Тәкъсир, Мәнҗаник нәрсә соң ул? Ул ничек була?" дигән сөальне бирделәр. Хәзрәт бу гаҗәп коралның рәвешен сөйләп китте һәм: "Мәнҗаник ул ислам җирендә генә була торган сугыш коралы. Ул бик озын бер агачның юан башын җиргә ныклап беркетеп, икенче башын көянтә кебегрәк бөгеп, аркан белән тарттырып куюдан гыйбарәт булган бер корал. Шул ук коралның югары башына бер таш куялар да, арканны капыл гына ычкындырып җибәрәләр. Бөгелеп куелган кебек юан агач тизлек белән ычкынып китү аркасында, теге таш яшен тизлеге белән жулап, дошман ягына барып хәрәкәт ясый. Бу коралны аларның калгаларын, крепостлары була, ваттыру кебек эшләргә истигъмал итәләр", диде. Һәм аның рәвешен сөйләү белән генә канәгать итми, тарихын сөйләргә керешеп, Мәнҗаникны башлап истигъмал итүче Нәмрүд галәйһилләгънәти булып, Ибраһим пәйгамбәрне утка аттырганда шуның белән аттырган. Мәнҗаникны башлап ясарга өйрәтүче шайтан булып, ул аны җәһәннәмдә Баруил исемле вадида, чокырда күреп, шуннан Нәмрүдкә хәбәр биргән булган, диде. Бу гаҗәп сугыш коралы һәм аның тарихы хакындагы хикәя шәкертләргә тәэсирсез калмады. Бу чаклы кораллар белән коралланган гаскәрләрнең кафирләрне җиңүләренә шик тә китерми башладылар. Чөнки мөхтәсар укымаган кафирләрнең Мәнҗаник ясый алулары мөмкин булмаганга күрә, бу корал аларның кулында булмаячак. Шуның өчен дә алар авызларын ачып хайран калып, шәһәрләрен ваттырып тик торачак булып күренде. Төрле фәннәр укылган тәртипле мәктәпләрдә укучы 10 яшьлек сабыйлар да, көләрлек бу сүзләргә шунда утырган җиткән җегетләрнең, сакаллы кешеләрнең һичберсе каршы бер сүз дә әйтми ышандылар. Чөнки аларның һичберсе ул кафирләрнең дөнья тетрәтеп, таш калгаларны тузанга әйләндерә торган төрле калибрдагы хисапсыз туплары, зур диңгезләрне арлы-бирле кисеп ыжгырып йөргән флотлары, баштан аяк коралланган миллионнарча гаскәрләре вә башка сугыш хәзерлекләре барлыгын белмәгәнгә, алар хакында бер нәрсә дә укымаганга, аларны башаклы ук, Мәнҗаниктан атылган ташлар белән атып буламы дигән сөальләрне уйлап та карамадылар. Әле бу хәзрәтнең дәрес биреп утырган вакытыннан 25-30 еллар гына элек кафир урыс гаскәренең бөтенләй мөселманнардан гыйбарәт булган Төркстанны, Бохараларны алуларын, андагы мөселман гаскәренең Мәнҗаник һәм эссе су сибеп, каршы турып бер эштә эшли алмауларын хәтерләренә дә кертеп чыгармадылар. Ул гына түгел, һөнәрле Авропа кафирләренең мөселманнарны гына түгел, һөнәрсез булган бөтен шәрык халкын кол итеп талауларын, капитал өчен изүләрен,
Авропа буржуасының бу эшләре өчен аларның үзләренең кул астындагы ярлы кәфирләрнең дә эшче крестьяннарның изелүләрен бинаян галәйһи монда эш кәфирлектә түгел, башка нәрсәдә икәнен искә дә алмадылар. Соң ул кәфирләр безгә ник дошман? Biz алар безгә каршы нигә сугышалар икән? Моның сәбәпләре нәрсә икән дип уйлап та карамадылар. Чөнки ул замандагы мискин укучыларга буларны аңлау, белү, төшенү ишекләре бикләнгән, ягъни бикләгәннәр иде. Хәзрәт шулай мөселманнарның кәфирләрне җиңгәннән соң да алар җизия һәм ясак түләргә, мәңге буйсынып торырга риза булмасалар, авылларын, шәһәрләрен яндырып, хатын-кызларын кәнизәк ясарга сөйләде. Әллә ничаклы ганимәт маллары алып, матур хатын-кызларын кәнизәк ясау дәрте хәзрәткә дә, җиткән шәкертләргә дә бик ләззәтле булып күренде. Шуның өчен бу дәрес башка көннәрдәге дәресләргә караганда да күңелле рәвештә тәмам булды. Мәҗит Гафури. Тормыш баскычлары. Икенче бүлек. Сугыш дәрте. Вахид һәм Мәхмүд шул мәдрәсәдә әллә ничә еллар торып, мөхтәсар уку дәрәҗәсенә җиттеләр. Матур бала вакытларыннан шунда йөреп, бара торгач шунда ятып укырга кирип, җегет булдылар. Бүген хәзрәт алдында Китабул җихадта язылган ис китәргеч сугыш коралларын һәм сугыш белемнәрен укып утырганда, алар 20шәр яшьләренә чыкканнар иде инде. Хәзрәт дәрес биреп чыгып киткәч, шәкертләр гөж килеп, кәфирләр белән сугышу һәм сугыш кораллары хакында сөйләшергә башладылар. Вахидның кайнап торган яшьлек каны кызды, йөрәге тибеп, сүзгә кереште һәм өйлә намазына тәһарәт алырга сызганган кулларын күкрәгенә сугып, кәфирләр сугыш башласалар, билләһи башлап үзем китәм. Бу көннән бик шәп чукмар хәзерләп куярга кирәк әле. Аллай-буллай була калса, прямо 1-2 кәфирнең башын ярып чукындырам, дип гайрәт ура башлады. Аның тирәсенә башка шәкертләр дә җыелдылар. Мәхмүд тә Вахидтан калышмады. Сугышчыга икән, берничә кәфирнең башын битермен. Ну сугыш булса кызык булыр иде, дип үзенең курыкмаганлыгын белдерде. Арадан тагы бер шәкерт чыгып, мин хәзрәте Гали кебек көчле булсам, бер силтәнүдә 1000 кәфирне җәһәннәмгә җибәрер идем. Шуның кебек батыр буласы иде, дип куйды. Аңар каршы өченче берсе, Гали батырның силтәп җибәргәндә узыная торган Зөлфикар дигән кылычы белән сугышка менеп чыга торган җил кебек шәп йөрүче Дөлдөл исемле аты булган бит. Син аларны кайдан алырсың? Дип бу шәкерткә каршы төште. Аның кебек көчле булсаң, кылыч табылыр иде әле. Булмый икән, Идел буендагы озын тирәкләрнең берсен башыннан тотып, тамырлары белән суырып аласың да, шуны бер алай, бер булай силтәп, кәфирләрне кырасың да йөрисең, дип җавап кайтарды. Аңа каршы тагында, әгәр дә салсал кебек үзеңне бер сууда теге дөньяга җибәрә торган теге көчле кәфиргә очрасаң, нишләрсең диделәр. Ул йодрыкларын тиенләп,
Мен бит Гали Батыр кебек көчле булсам дим. Аның кебек көчле булсам, күрсәтермен мин сал-салга, бер сугуда җанын җәһәннәмгә җибәрермен, дип арлы-бирле селкенеп гайрәт күрсәтте. Вахид нәрсәдер уйлап, гайрәтләнеп киткән кебек булды да, без сугышабыз икән, дин өчен сугышабыз. Үлсәк, шәһид булып, сораусыз нисез оҗмахка китәбез. Анда безне хур кызлары, вилдан, гыйлманнар көтеп торалар. Ул мискиннәр нәрсә дип сугышалар икән? Дигәч аңа каршы берсе: "Алар шуны аңламаганга күрә сугышалар да инде. Аңласалар, үзләре килеп мөселман булырлар иде", дип кафирләрнең аңламауларына, аларның наданлыкларына ишче пошкан рәвештә тәэссиф итте. Алар тәһарәт алып йөргәндә дә, соңра шалмаларын киеп мәчеткә киткәндә дә шул ук сугыш хакында, кафирләр турысында, сугыш вакытында фәрештәләрнең мөселманнар яклы булып, аларга каршы сугышуларын уйлап, илә намазын укыр өчен мәчеткә чыгып киттеләр. Зурларның шундый сүзләрен тыңлап торган бәләкәй шәкертләрнең дә күңелләренә төрле уйлар төште. Аларның Гали Батыр кебек көчле буласылары һәм сал-сал кебек көчле кафирләргә очрашып сугышасылары килеп китте. Зурлар намазга китеп биткәч, вак шәкертләрнең берсе үзен Гали Батыр ясап, каяндыр бер таяк алып: "Мин Гали Батыр, бер силтәүдә 1000 кафирне кырам", дип силтәнеп йөрергә кереште. Икенче берәү: "Син Гали Батыр булсаң, мин сал-сал", дип аңа каршы чыкты. Калган шәкертләр кайберсе хәзрәте Гали, кайберсе сал-сал кафир булып икегә бүленделәр. Сал-сал яклы шәкертләр һөҗүм итә башлагач, Гали Батыр яклы шәкертләр: "Әнә кафирләр киләләр!" дип аларга каршы чыктылар. Гали Батыр булган малай таягын әрле-бирле силтәп: "Зөлфикар сузыла, качыгыз!" дип кычкырды да, кафир булып йөргән һәм сал-сал яклы булган шәкертләр арасына кирип китте. Сугыш кызды. Арадан бер малай: "Әлләлләллә!" дип әрнүле бер тавыш белән җыларга кереште. Кызышкан малайлар аның әрнеп елауына карамастан, күмәкләшеп, буталышып сугышларын дәвам иттерделәр. Шул чакта тагы бер малай сафтан чыгып җылый башлады. Кызу сугыш аркасында күп вакыт үткәнне сизелми дә калды. Алар зурлар намаздан кайтып алдан кергән казыйның борынгы мәдрәсәләрдә мөдир урынындагы кеше. "Сез дуңгызлар нишлисез?" дигән ачулы тавышын ишеткәч кенә, Гали Батыр һәм сал-сал булып сугышудан тукталдылар. Теге ике мәҗрух малай һаман әрнеп җылыйлар иде әле. Аларның берсенең күз төбе күгәреп, шишеп чыккан, икенчесенең колагы җәрәхәтләнеп, канап чыккан икән. Бу сугышның калдырган тәэсире булай гына торып калмады. Мәҗрух малайларның агалары тагын да ызгыш чыгардылар. Бу эшкә сәбәп булган малайларның хөкемгә тартылуын теләделәр. Гөнаһлы малайларның агалары буларга каршы чыктылар. Мәдрәсә эче тагы тавыш, гауга белән тулды. Тик казый белән шундагы хәлфәрәк кешеләрнең арага төшүләре аркасында гына бу зур эш басылды. Гали Батыр белән сал-сал кафир булып сугышыны башлап җибәргән малайларның аркаларына өчәр чыбык сугу белән эш тәмам булды. Шәкертләр арасындагы сугыш дәрте бераз басыла төшеп, урыннарына таралып, кайберсе чәй эчәргә, кайберләре аш ашарга утырдылар. Тик аркаларына казый тарафыннан өчәр чыбык сугылган Гали белән сал-сал гына һаман пышык җылыйлар. Теге мәҗрух малайлар гына башларын түбән бөгеп, алларына гына карап утыралар иде. Бираздан соң алар да бүген күргән авырлыкларын онытып, борынгыча йөрергә керештеләр. Зур шәкертләр хәзрәт биреп киткән
Китаб-эл-Җиһадны тәкрарлау өчен җыйналып утырдылар. Чөнки аларга бу зур китап мөһим иде. Алар бөтен гыйлем шунда дип беләләр иде. Чөнки аларга тәрбияне шулай бирәләр. Белемне шулай дип аңлаталар. Меңләгән укучыларны шулай караңгылыкта тоталар иде. Мәҗит Гафури. Тормыш баскычлары. 3-нче бүлек. Тимер калкан. Мондый иске мәдрәсәләргә укырга керү өчен дә, чыгып китү өчен дә мәгълүм бер яшь һәм шома билгеләнмәгәнгә күрә, монда 7-8 яшьлек балалар булган кебек, 25-30 яшьләргә җиткән, битләрен сакал басып, җөнтәсләнеп беткән кешеләр дә бергә укыйлар. Елның теләгән вакытларында кереп, теләгән вакытларында чыгып китәләр иде. Шуның өстенә бу мәдрәсәне тәмам итеп чыгу өчен бер шик яки бер төрле дә программ булмаганга күрә, һәр кем үзе теләгәндә яки берәр сәбәп чыкканда мәдрәсәдән чыга да китә. Моның өчен һич кемнең исе китми. Һич кем үзенә бу мәдрәсәдә нәрсә укып, нәрсә алып чыктым дигән сөальне биреп тормый иде. Тик мәдрәсәдән бөтенләй чыгарга туры килгән шәкерт яки аның атасы мәдрәсәгә барып, рөхсәт һәм фатиха сорый. Соңыннан садака бирә, хәзрәт кул күтәреп дуга кыла да шуның белән бетә дә куя иде. Китаб-эл-Җиһадны укыган кыш үтеп, алдагы көз җиткәч Вахид белән Мәхмүдкә дә мәдрәсәдән шулай чыгып китәргә туры килде. Алар тиздән солдатка каралачак булганга, үзләренең хәзрәтләреннән фатиха алырга бардылар. Хәзрәт буларны кафир кулына төшүләре өчен кызганды. Берничә төрле дуга һәм сүрәләрне укырга даимчелек кылырга кушканнан соң, Ходай сезне дошманнарның яман уйларыннан сакласын. Аларның каты күңелләренә мәрхәмәт салсын. Бу дуга һәм сүрәләрне солдатка керер алдыннан тәкрар укып керегез. Булар сезне һәрбер бәла казадан саклый торган тимер калкан булырлар, дип озын дуга кылды. Вахид белән Мәхмүд шушы дуга, шушы тимер калканнар белән хәзерләнеп, солдатка каралырга, икенче төрле әйткәндә, дөнья көтеп, тормыш корырга уйлап, хәзрәтнең кулын үбеп, мәдрәсәдән исәнләшеп чыгып киттеләр. Ягъни мәктәп баскычыннан тормыш баскычына атладылар. Алар призыв була торган авылга барганчы һәм анда фатирга төшеп, чәй мәй эчкәнче үзләрен яхшы хис иттеләр. Чәйдән соң тәһарәт алып намаз укыганнан соң теге калкан була торган дуга һәм сүрәләрне укыдылар. Күзләре йомылганчы аларның телләре шул дугаларны тәкрарлау белән мәшгуль булдылар. Иртән торгач, тагын шуларны кабатлап, намазга кия торган кара җиләннәрен киеп, башлы тастымал белән билләрен буып, шул дугалар белән коралланып, призыв була торган кызыл йорт алдына киттеләр. Кызыл йорт алдына бик күп һәм төрле крәстиян яшьләре җыелып, җирәбә алырга тезелеп, ишекнең ачылганын көтеп торалар иде. Өсләренә кара шикмән киеп, аякларына ыштыр ураган урыс җегетләре белән бер рәттән тору Вахид белән Мәхмүдкә никтер авыр да, уңайсыз да булып күренде. Шуның өчен алар аерылып бер як читкәрәк китеп бастылар. Ләкин аларның бу аерым торулары күпкә бармады. Күкрәгенә медальләр таккан бер кешенең рәттән тезелеп тәртип белән торырга кушуы буенча,
алар шул крәстиян җегетләр арасына керергә мәҗбүр булдылар. Озак тормый ишек ачылды. Һәммә никрутлар да жирәбә номерының бик соң, ягъни күп номерлысы чыгуын телиләр иде. Шул теләк Вахит белән Мәхмүттә дә булды. Алар баягы дугаларын иштән генә тәкрарлап, Сыйрат күперен җиңел кичүне һәм кафирләрнең күзләрен каплауны теләргә керештеләр. Жирәбә алу башланды. Һәр кемнең йөрәге типте. 21, 35, 160, 702, 270 дигән төрле саннар ишетелә башлады. Вахитның шын күңел белән теләвенә каршы 19-нчы гына номер эләкте. Мәхмүткә дә 49-нчы номер туры килде. Әллә нинди бер нәрсә дә укымаган һәм теге дугаларның нәрсә икәнен дә белмәгән урыс җегетенә иң соңгы номер 807 чыкты. Дуга дигән нәрсәнең барлыгын да белмәгән бу бәхетле урыс җегетенә алар кызыгып карадылар. Төштән элек жирәбә алып бетеп, төштән соң каралу башланачак булганга күрә, аз санлы номерлар чыккан никрутлар ашарга да кайтмый, шунда көтеп үткәрделәр. Хәзер Вахитның күңеле тынычсызлана, йөрәге тибә. Үзен бик авыр куркыныч җирдә торган кебек уңайсыз хис итә иде. Бу 1 сәгать вакытны үткәрү аның өчен шиксез озак тоелды. Ул йөреп тә, теге дугаларны тәкрарлап та карады. Һаман да карау башланмый иде. Ниһаять, ишек ачылып, озын чәчле бер кеше писер чыгып, кулындагы кәгазьгә карап номерларны тизергә кереште. Һәр бер номер әйтелгәндә, берәр урыс яки татар, башкорт җегете алга чыгып, "Мин монда!" дип кызыл өйнең ишегенә кирип югала торалар иде. 19 дигән сүз Вахитның йөрәгенә килеп бәрелгәч, ул калтыранып китте. Һәм сүзен урысчалаштырырга тырышып, "Мин монда!" дигән сүзне шак-шак әйтеп, теге куркыныч йортның ишегеннән эчкә атлады. Оннан элек кергән җегетләр бер бүлмәдә шишенеп, күлмәкләре белән генә калып, алдагы зур залга берәм-берәм керә башлаганнар иде. Вахит үзенең шишенергә тиеш икәнен белеп, шишенергә, һич туктаусыз авызыннан теге дугаларны укырга кереште. Ул үзенең артык гайрәтсезләнеп, куркак булуына аптырап китте. Үткән ел гына хәзрәте Гали кебек гайрәтләнеп йөрүләре күз алдыннан үтте. Ул зур залга кергәндә, ак киемле, зур гәүдәле кеше, докторлар, бер ялангач җегетне калкурак урынга бастырып, буен һәм күкрәген үлчиләр. Өстәлгә карап, урысча нәрсәдер әйтә баралар иде. Өстәл тирәсендә утырган, күкрәкләре медальләр белән тулган унлап кеше, бигрәк тә аларның нәкъ урталарында утырган бересе теге сал кебек куркыныч булып күренде. Алар моны йотардай булып сизелде. Җегетләрне карыйлар да, "Здоров, принят!" дип яки "Негоден!" дип кычкыралар. Шуның белән каралучыларның бөтен көткән язмышлары хәл кылынып, агарынып яки көләч йөз белән чыга баралар иде. Теге шомлы җиргә Вахитны да бастырдылар. Ул уңайсызланды, калтырап китте. Күренергә ярамый торган җирен кулы белән басты. Ләкин аның кулын алып ташлап, кулларын туп-туры куярга куштылар. Башын игәч, иягенә төртеп, башын турайттылар. Ул ихтиярсызланды, алар кушканча торды. Аны алай, болай үлчәп, күкрәген үлчәп карадылар да, "Здоров, принят!" диделәр. Ул артык каушаганлыктан, үзенең алынып, алынмавын белми калганга, тирә ягындагыларга сөал йөзе белән карады. Кемдер ачык татарчалап, "Алындың, патша хезмәтенә киттең" дигәч, ул агарынып китте.
Шығып кетерге кирәклеген дә онытты. Тик бар шық дигәч кенә киемнәре янына чыгып, теге дугаларның калкан булмавына, кафирләрнең күзләрен капламавына хайран калып киенә башлады. Шул вакыт Мәхмүд тә керде. Һәм аның ашыгып, "Эш ничек?" дип соравына каршы Вахит бик күңелсез генә, "Баш китте" диде. Башка сүз әйтә алмый, башын түбән төшерде. Мәҗит Гафури. Тормыш баскычлары. 4нче бүлек. Бер катрә каным калганчы. Кызыл йорт алдында халык дулкынланып тора. Каралырга килгән җегетләрнең якыннары, аталары һәм урыс җегетләренең аналары белән кайберәүләрнең яшь кенә тулы кызыл чырайлы хатыннары мыш киләләр. Каралып чыккан җегетләрне шунда ук әйләндереп алып, аларның алыну алынмауларын сорап сөальләр яудыралар. Алындылар, алдылар. Киттем дигән сүзләр ишетелгәндә, җылау тавышлары ишетелә, күзләрдә ялтырап яшьләр күренә. Ник солдат калынган өчен булар урыс, чуаш булуларына карамастан елашалар, кайгырышалар? Чөнки ул вакыт эшче крәстияннәр дә, аларның якыннары да анда хайван урынында йөртелүләрен, була икән булган билемнәреннән аерылып кайтуларын, офицерларның итекләрен тазартып, аның хатынының кичке пычракларын түгүдән, полковникның этен тәрбияләүдән, честь бирергә өлгерә алмаганлыгы өчен яңагына алудан, мылтык күтәреп сәгатьләрчә җәза күрүдән бушамауларын электән ишетеп беләләр иде. Ул вакыттагы гаскәри хезмәтнең үзләренең сыйнфый дошманнарына хезмәт итү икәнен, бу эшләрнең сәяси ягын ныклап белмәсәләр дә, ничектер азмас сизенәләр. Шушы сәбәпләрне күз алларына китереп, солдатка алынуны Себергә китүдән дә авыр күрәләр. Һәм шуның өчен шулай җылашалар иде. Вахит кызыл өйдән башын иеп чыгу белән аның алынуын йөзеннән үк белделәр һәм аны "Шәкертнең башы киткән. Ул гына калыргамыни? Патша йөрәсен ул да бераз ишеп кайтсын" дигән сыман төртмәле сүзләр белән каршы алдылар. Ул үзенең китүенә булай көлеп караучыларга рәнҗешле бер караш белән көлеп карап, башын түбән иеп, төшкән фатирына туп-туры кайтып китте. Фатир хуҗасының хатыны Вахитның киндер кебек агарган йөзен күреп, "Ахыры сине алганнардыр" дигән сүз белән каршылады. Вахит үзенең алыну билгесе иттереп кулын гына селкеп, эшкә бүлмәгә кереп, өстендәге җиләнен дә салмаган көе эскәмиягә утырып уйга талды. Ул ничә көннәр буенча телдән төшерми торган дугаларның файда китерә алмауларын уйлап, ул дугаларга эштән генә әрнеп куйды. Мәдрәсәдә китабел җиһадларны укыган чакта кафирләргә булган ачуын, аларга каршы гайрәт урып, күкрәк сугуын исенә төшерде. Үзенең тиздән теге кара шикмәнле, ыштырлы урыс җегетләре белән бер сафта булачагын күз алдына китереп, уфлады да аларга ачуы килеп китте. Ләкин шунда ук аларның да сугышка теләп бармауларын, аларның да солдатка алынулары өчен кайгыруларын, кызыл өй алдында яшь кенә марҗаларның җылап утыруларын уйлап, аларга булган ачуы бетте.
Шуннан соң теге карала торган зур залдагы өстәл тирәсендә утырган зур гәүдәле, пляж башлы чиновниклар гына чын кафирләрдер төсле булып күренә башладылар. Шуннан аның күзе намаз киеме булган җиләненә, һәр көн мәсих тарта торган шитекләренә төшеп, аларны кызганып куйды. Тиздән ак чалма урынына ләпшәй беткән картуз, җилән урынына бәсәргән соры шинель, савырлы шитек урынына тупас итек киячәген уйлап, йөрәге калтыранып китте. Мәдрәсәдә 12 ел буенча ятып алган гыйлемнәренең әрәм булачагы исенә төшкәч, күзләре яшьләнде. Ул шундый төрле уйлар белән баш ватып утырганда, Мәхмүд кайтып керде. Ул шат иде. Кирү белән «Яшел билеткә туган!» дип кычкырып җибәрде. Вахит иптәшенең шат йөзенә сокланып карады. Мәхмүд үзенең шатлыгын сөйләп, «Ну, курыккан идем дә соң, теге өстәл тирәсендәге начальниклар миңа карап әллә нәрсәләр сөйләделәр. Берсе докторларның сүзенә ышанмаган кебек, үзе торып килеп карады. Нигодин дигән сүзне ишеткәч, ышанмый торам. Әллә кем бар чык инде, калдың бит дигәч кенә чыгып киттем. Рәтләп киенүдә юк, чыгып йөгерәм. Теге дыгаларның файдасы тиде ахырсы!» дип шиксез шатлыгын белдерде. Һәм тагы сүзен өстәп, «На, шәйшәбезме? Мин шәйшәм дә тизрәк ятам. Шатлыгымнан йөрәгем чыгып бара!» дип шишенеп ташлады да фатир хәзәйкесенә самавыр куярга кушты. Вахит бәхетле иптәшенең сүзләрен тыңласа да, җавап кайтарырга артык сүз таба алмады. Тик чукынганнар, мине рәтләп карап та тормадылар, дыгаларны укуым әрәмгә генә китте, диде. Мәхмүд үзенең алдагы планнарын сөйләде. Вахитның бөтен планы җимерелгән иде. Шунлыктан ул артык күп сөйләшә алмады. Иртәгесен солдатка алынганнарны антка чакырдылар. Кызыл өйнең тирәсе һаман кайнаша иде. Кызыл өйнең айрым зур гына залында 2 калкурак урын куелып, буларның берсе артында күкрәгенә зур крест аскан, озын чәчле юан бер поп, икенче өстәл артында төлке тун киеп, башына зур чалма ураган бер мулла утыра. Попның алдында тәре төшерелгән бер нәрсә ята, мулланың алдында Коръән ачып куелган иде. Буларның һәр икәүсенең алдында кораллы урядниклар басып торалар иде. Вахит теге мулланың үз остазы Гали хәзрәт икәнен күргәч, аптырап китте. Үткән ел гына кафирләргә каршы сугышыр өчен сугыш белемнәре өйрәткән хәзрәтнең бу ел шуларга хезмәт кылырга, ант иттерү өчен Коръән тотып утыруына гаҗәпкә калды да башын түбән иде. Озак та үтми, поп үзенчә, мулла тагын үзенчә әллә нәрсәләр сөйләделәр. Соңра мулла кулына бер кагаз алып, «Хәзер яминнәмә укыйм. Сез дә минем арттан укып барыгыз!» дип алынганнарга карап алды да, бер кагазгә карап, яминнәмә ант иттерү кагазе укып алып китте. Тыңлап торучы яшьләр яртылаш гарәпчә язылган бу яминнәмәнең шушы сүзләрен генә аңлап калдылар. Бөтен Русия мәмләкәтен мөстәкыйль биләүче мәрхәмәтле падишаһыбыз император Әгъзәм хәзрәтләренә, аның ханадан галиләренә, әхле әүладына, зәүҗәй мөхәррәмәсенә, аның тарафыннан тәгаен ителгән улуг шәүкәтле хакимнәргә итагать, милекләре дошманнар тәҗәвүзеннән масун булсын өчен бер катрә каным калганчы хезмәт итәргә, шул юлда җанымны фида кылырга, Коръән шәрифне үбеп гахет бирәм. Сүземдә торырга ямин итәм, дигән сүзләрне әйтеп өлгерә алдылар. Соңра һәр берсе берәм-берәм хәзрәт алдыннан үтеп,
Qur'anны үбеп чыгып киттеләр. Дин дошманнары булган поп белән мулла янәшә торып, нигә булай катыра кан калганчы әллә кемнәрнең милекләрен сакларга ант иттерәләр? Ни өчен булар һәр икәүсе бер мәсләккә хезмәт итәләр? Ник бер кеше патша бөтен мәмләкәткә баш булып, эшче крестьян балаларының җаннарын фида иткәнче хезмәт иттерә? Аның нәсел-нәсәбе, балалары, марҗа хатыны кем булганнар ки, аларны бу чаклы Qur'an үбеп зурларга кирәк? Патшаның олуг князьләрдән, зур җир хуҗаларыннан, миллионерлардан сайлап кына куйган хакимнәренә нигә ул чаклы итагать итәргә? Бу серле ямин кагазының төбе кайда бара? Дигән сөальләрне уйламый, язмышка буйсынып, коллар кебек хезмәт итәргә вәгъдә бирделәр. Чөнки ул вакытта крестьяннарның дөнья хәлен белмәгән җегетләре бу серле яминның сәяси якларын аңламыйлар. Үзләренә кем дошман, кем дус икәнен белмиләр иде. Моны белү юллары катлы пәрдәләр белән капланган иде. Вахит та бу серле антның мәгънәсен уйлап тормый, кызыл өйдән чыгып, фатирына кайтып китте. Мәҗит Гафури. Тормыш баскычлары. 5нче бүлек. Бөтен авыл шаулады. Авыл җирләрендә быел солдатка карала торган балалары булган кешеләр: "Балабыз калса, туй-муй ясап ташларбыз. Әгәр дә монда ризыгы бетеп солдатка алына калса, юл хәрҗе өчен кирәк булыр", дип әллә ничә айлар элек хәзерлек күрә башлаганнар иде инде. Вахитның ата-аналары да бу куркыныч эшне шулай ук ике ихтималны да уйлап, көтеп каршы алдылар. Фәүзия җиңги начар гына 2 сыерыннан савып алган сөтен мөмкин чаклы кысып тотып, байтак май әзерләде. Иремчекләр кайнатып куйды. Каз бәбкәләрен үстергән вакытында ук берничәсен шушы юлга багышлап, билгеләп үстерде. Вахитның сеңлесе Мәрьям яз көне күз нурларын түгеп, йокларын калдырып киндер суккан вакытта ук Вахит абзасына кирәк булган чылгаулык, тастымаллык кебек ак киндерләрне аңа хаслап күбрәк сукты. Вахитның атасы Галләм абзый шул 2 ихтималның берсе булуын күз алдына китереп, 2 атның берсен сатуны уйлап йөрде. Үзенең бу уе хакында Фәүзия җиңги белән күп сөйләште. Вахит каралырга киткән көннәрне булар гадәттәгегә караганда да яхшыландылар. Кунаклар чакырып, Qur'an укыттырып, дуга кылдырдылар, теләкләр теләп, нәзерләр әйтеп куйдылар. Фәүзия җиңги Вахитны алынган фараз итеп, аулакта гына пышык-пышык җылап алды. Каралырга киткән вакытта күз яшен тыеп тота алмый, ашыктан-ашык җылап җибәрде. Аның җылап йөргәнен күргәч, Мәрьямнең дә күңеле йомшарды. Ул да бер як читкәрәк китеп, башына бәйләгән яулыгының очы белән күзләрен сөртте. Вахит киткән көннең кичендә намазлар укып, теләкләр теләп яттылар. Төнендә әллә нинди төшләр күреп биттеләр. Иртән торгач чәй эчкәндә һәрберсе үзләренең күргән төшләрен сөйләргә керештеләр. Фәүзия җиңги төшендә Вахитның бик күп китаплар күтәреп кайтып кергәнен, тик әллә нигә бик күңелсез булып, сораган сорауларына да җавап бирми торуын күргәнлеген сөйләде. Аның бу төшенең соңгы ягыннан бераз шомландылар. Мәрьям шәкерт абзасының намазга китәргә хәзерләнеп,
шалма урап йөргәнен, өстенә бик матур яңа ак җилән кигәнен күргән имеш. Аның төшен ишеткәч, бөтен өй эшләре белән шатланып, Вахитның солдаттан калуына юрадылар. Галләм абзый Вахит белән болынга пишән чабарга баруын, ул чабынның билгә җитәрлек булып үсүен, йөри торгач кызыл шикмән җәйгән кебек җиләкле җиргә очрауларын, Вахитның да кызыгып шуларны җыярга керешүен күргән имеш. Бу төшкә дә шатландылар. Иң ахырда Вахитның энесе Сабир төшендә абзасын күрүен, тик ничек күрү рәвешен онытканын сөйләде. Аның төшенә артык әһәмият бирмәделәр. Бөтен төшләрне сөйләп беткәч, гомумән, яхшылыкка юрап үзләренең бу юрауларын фәрештәләрнең амин дигән вакытларына туры килүләрен теләделәр. Икенче көнне дә шулай төш күрүләр, иртән торгач юраулар булды. Алар шул төш күрүләрен яхшылыкка юраулар, хәер садака бирүләр һәм төрлечә нәзерләр әйтүләр белән үзләрен җыбатып, шул эшләре аркылы теләкләренә ирешү хыялында йөрделәр. Каралырга киткән җегетләрнең кайтыр вакытлары җитә башлагач, ата-аналары кардәш ырулары гына түгел, хәтта чит кешеләр дә аларның язмышлары хакында ашыгып хәбәр көтә башладылар. Каралырга китүчеләрнең ата-аналары бу вакытларда тыныч йокыдан, рәтләп ашаудан мәхрүм калдылар. Һәр кемнең күзе каралучыларның кайту юлларында булды. Һәр кем үз баласының калу хәбәрен ишетү теләгендә булды. Мына бер вакыт авыл кырыннан пар ат җиккән, кучер утырткан берәүнең авылга таба төшеп килгәнлеге күренде. Озак та үтми, кыңгыраулар тавышы ишетелә башлады. Аны күрү белән һәр кем: "Ана Сөләйман байның Ибраһиме кайтып килә", диделәр. Аларның сүзләре дөрес булып чыкты. Дигәнчә теге пар атлы кеше урам шаулатып, атларны чаптырып, урамда йөргән казларны ике якка очыртып, күзләрен кан баскан кебек, урамда карап торучыларга кырын күзендә салмый, башын бер якка салындырып үтеп китте. Аның атлары янган, өсләрендә ак күбекләр чыккан иде. Аның күчере дә кызмача булган кебек, Ибраһим бөтенләй исергән. Ул килеп төшкәндә аягына шак-шак басып тора иде. Ул кайтып капкасыннан керү белән Сөләйман байның йорты тирәсенә әллә ничаклы халык җыелып өлгерде. Кайбер җитез һәм үткеррәкләре ишек алдына да керде. Һәр кемнең быел авылдан кемнәр алынган, кемнәрнең калганнарын беләселәре килә иде. Ибраһим буларның сорауларына каршы: "Миннән башкаларның һәммәсе дә киттеләр. Бит нәрсә беләләр, китсеннәр, чыккансыннар", дип җавап бирде дә алпан-тилпән басып өенә кереп китте. Ибраһимның бу сүзләреннән һич кем бер нәрсә дә аңламый калды. Аның урынына күчер атларны тугарып, дилбегәләрне урый-урый: "Вахит, Шәйбәк", Сөләйман байның хезмәтчесе, "Түбәнешнең Гайнулла малае, Габуш көтүченең Сәйфулласы", дип алынган җегетләрнең исемнәрен санап алып китте. Һәм: "Безнең Ибраһим калды. Йөрәге начар икән. Ул китәме соң?" дип өстәде. Кемнәрнең алынып, кемнәрнең калуы шунда ук бөтен авылга таралды. Вахит алынды дигән хәбәр аның ата-анасына һәм Мәрьямгә яшен кебек авыр тәэсир итте. Фәүзия җиңги келәткә чыгып, Вахитның кыска кунышлы ак пимасын тотып җылады. Мәрьям абзасының түрдәге шигә эленгән ак чалмасын күреп, күзләрен яшьләндерде. Галләм абзый малларны карарга чыкканда, Вахитны искә төшереп йомшарып китте. Алар шушы авыр хәсрәт ичендә 4 күз белән Вахитның кайтуын көтәргә керештеләр. Аның калган көннәрен кунак итеп үткәрүне уйлап, шунда ук тавык суеп
тутырып казанга салдылар. Сөләйман байның баласы Ибрайның тап-таза киенә солдаттан калуы авыл халкы арасында төрле сүзләргә сәбәп булды. Ул ни калмасын, аларның кесәләре калын бит. Начальникларны алдан күреп, авызларын тыгып куйгач, калыр шул? Алар ничек итеп байларга беләләр? Байларның фәрман белән, ярлыларның дәрман белән шул. Дигән кебек сүзләрне сөйләп, Ибрайның акча, байлык аркасында калуын аңлаттылар. Ләкин аларның Ибрай хакындагы ачулары шулай зарланып сөйләүдән үтмәде. Чөнки алар шикаят итеп тә бер нәрсә дә эшли алмауларын бик ачык беләләр иде. Вахит караңгы төшәр алдыннан гына кайтты. Аны каршы алырга йөгереп чыгу белән Фәүзия җиңги кочаклап алып, "Балам, чынлап та алындыңмыни?" дип җылап җибәргәнен сизми дә калды. Аның артыннан Мәрьям, "Шәкерт абзыкаем, киттеңмени?" дип җыларга кереште. Галләм абзый үзен каты тотарга тырышты. Бу рәвешле каршы алынуга Вахитның да күңеле йомшап китте. Ул үзен сырып алган халык арасыннан тизрәк чыгып, өйгә кереп китте. Әти-әнисен һәм Мәрьямне кайгыртмас өчен, "Юкка кайгырасыз, анда бер мин генә алынмадым инде. Себер китү түгел бит", дип артык кайгырмаганын белдерергә тырышты. Фәүзия җиңги аның бу сүзләре белән генә тынычлана алмады. "Шулай да бит, балам, шәкерт башың белән кәфир кулларына грифтар булдың шул", дип тагы җыларга кереште. Бу күңелсез күренеш тик булар тирәсенә түгәрәкләнеп утырып, бер-берсенә карашып туйгач, сүзләр икенче әйберләр турысына күчкәч кенә бераз бетә төште. Фәүзия җиңги белән Галләм абзый Вахитка күзләрен тутырып карап, "Алланың тәкъдиридер инде. Бәндә күрәсен күрми, гүргә керми", дигән сүзләр белән үзләрен җыбаттылар. "Укыган кеше кайда да хур булмас әле", дип күңелләрен күтәрергә тырыштылар. Көннәр үтү белән Вахитның алынуы өчен җылаулар сирәгәйсә дә, йөрәкләрнең эчтән генә сызланулары бетмәде. Бик күп сүзләр аның китүе хакында булды. Аның әллә кайда һичбер белмәгән, исемен дә ишетмәгән җирләргә китүен уйлап, аны мөмкин чаклы үзләре алдыннан җибәрми тотарга тырыштылар. Өрмәгән җиргә утыртмадылар. Вахит шәкерт булгач, укыган кеше булгач, элек Сөләйман байның хезмәтчесе Шәйбәк, Габуш көтүченең малае Сәйфулла белән рәтләп сөйләшкәне дә юк иде. Хәзер булар солдатка алынып кайткан көннән башлап, бер-берсенә әллә нишләп якынлашып киттеләр. Шәйбәк белән Сәйфулла һәр көн дип әйтерлек Вахит янына килеп-китеп йөри башладылар. Аларның алдагы көндәге тормышлары, киләчәктәге язмышлары бер төслерәк булып әверелгәнгә күрә, зар-моңнарын бергәләп уртаклашырга керештеләр. Шәйбәк Сөләйман байда ничә еллап хезмәт итеп тә хәзер солдатка алынгач, аның рәтләп сүз дә кушмавыннан акча сорагач, "Сиңа анда нигә акча кирәк? Анда һәммәсендә патша үзе күтәрә. Синең акчаң миндә югалмас, кайткач алырсың", дип әйтүеннән зарланды. Сәйфулла юлга чыгарлык та акча рәтли алмавын сөйләп хәсрәтләнде. Вахит укыган җиреннән хезмәткә китүнең авырлыгын сөйләп, булар белән үзенең кайгысын уртаклашкан кебек булды. Буларның шундый сүзләрен тыңлап торган Фәүзия җиңги һәр берсен кызганды. Кулында бары белән кунак итәргә, чәй белән генә булса да сыйлап калырга тырышты. Бу бер ай эчендә Мәрьямгә дә күп кенә эшләргә туры килде. Ул абзасына берничә яңа күлмәк текте. Аяк чылгауларының, тастымалларының башларын бөкте. Шуның өстенә Шәйбәк белән Сәйфуллага да берәр күлмәк ыштан тегеп бирде. Бу эшләрне һәммәсе дә машинасыз, кул белән генә эшләнгәнгә күрә байтак вакыт алдылар.
аның бу ай эчендә көннәре генә түгел, төннәре дә йокысыз үтте. Шундый эшләр белән санаулы көннәрнең үткәне сизелми дә калды. Китәр көннәр якынлашкан саен Вахитның хөрмәте артты. Шуның саен аны яхшырак кунак итеп, туйганча күреп калырга тырыштылар. Вахит үзенең мәдрәсә иптәшләре белән күрешеп, остазыннан фатиха алып кайтыр өчен киткән чагында, аның тизрәк кайтуын теләп, «Иртәгәдән калмый кайт, балам», дип ялынып калдылар. Мәдрәсәдә укучылардан Вахиттан башка тагын берничә шәкерт солдатка алынган икән. Алар мәдрәсәдә бергә очрашып, актык кичне бергә кундылар. Бергә зарландылар. Иртәгесен хәзрәткә күрешергә дә бергә бардылар. Һәрберсе электән хәзерләп алып килгән садакаларын биреп, хәзрәтнең хәер дугасын үтенделәр. Хәзрәт яңа тормышка китәчәк бу шәкертләрен берәм-берәм карап алганнан соң, «Падишах хәзрәтләренә яхшы хезмәт итегез. Аның олуг түрәләренә итәгатьчел булыгыз. Намазларыгызны калдырмаска тырышыгыз. Ятлаган дугаларыгызны күңелегездән чыгармагыз. Һәр вакыт тәкрарлап торыгыз», дип вагаз иткәннән соң, бик узын фатиха биреп, шәкертләрен озатып, яңа тормышка чыгарып җибәрде. Алар күп еллар торган мәдрәсәләреннән, күп еллар укыган остазларыннан аерылып, тиздән әллә кайларга, һичбер таныш булмаган җирләргә китүләрен уйлап, үзләренең авылларына таралдылар. Китәрләренә 2-3 көн генә калды, күреп калыйк инде дип торган ата-аналары янына кайттылар. Вахит күз өстендәге каш кебек кадерләп каршы алынды. Калган 2 көннең һәрбер минутын хисаплап, аерылу сәгатен уйлап, өйләрендә үткәрде. Мәҗит Гафури. Тормыш баскычлары. 6-нчы бүлек. Кошлар очып җитмәс җиргә. Вахит иртәгә китәсе төнне аны озату өчен төн буе әзерләнү, аны күреп калу белән үтте. Вахит үзе дә әзерләнде. Әллә нинди дугалыклары күкрәк кесәсенә тегелде. Кирәк булыр дип кайбер китапларын алды. Таң белән аның иптәшләре килеп, авылдан бергә чыгып китәргә булдылар. Иртә булуга карамастан, әллә ничаклы халык җыелып өлгерде. Озатучылар китүчеләр белән кайта-кайта күрешеп, фатихалар биргәннән соң, алар чаналарга төялеп, кузгалып киттеләр. Кузгалу белән Шәйбәк белән Сәйфулла бергә кушылып, чуен чүлмәк авызы тар, пешә солдат ашлары, кошлар очып җитмәс җиргә, китә солдат башлары, дип җырлап җибәрделәр. Вахит шәкерт кеше булганга күрә, җырга катнашмаса да, күңеле әллә нишләп нечкәреп китте. Аларның бу җырларыннан, üzülüp чыккан моңнарыннан ата-аналары гына түгел, чит кешеләрнең дә күзләре яшьләнеп, иреннәре селкенде. Алар чыгып киткәч, авылның бер җире китек төсле булып, өй эченнән мәйет чыккан төсле булып калды. Алар Өяз шәһәренә барып, воинский начальникка мәгълүм булып берничә көн торгач, шул Өязнең төрле авылларыннан җыелган әллә ничаклы новобранецларның төрлесен төрле шәһәрләргә җибәрергә билгеләп беттеләр. Вахит белән Сәйфулла тагы әллә кемнәр Киев шәһәренә, Шәйбәк Аршау шәһәренә билгеләнделәр. Буларның бик күбесе шул рәттән Вахит та ул шәһәрләрнең кайдалыгын,
еракмы, якынмы икәнлеген белмәгәнгә күрә, бер-берсеннән сорашырга керештеләр. Ләкин алар бу шәһәрләрнең исемнәрен беренче рәт кенә ишеткәнгә күрә, кайда икәнлеген дә, ераклыгын да белми аптырашта калдылар. Бик күбесе үзләре бара торган шәһәрләрнең исемнәрен хәтерләрендә калдыра алмый җөдәделәр. Булар үзләрен узатучы һәм каршы алырга килүче иске солдатлар, аларның башлыгы булган бер офицер карамагында сарык көтүе кебек, вокзалга төшерелеп, бик озын итеп тезелгән вагоннарга каршы тезеп куелдылар. Вокзалда халыкның күплеге, андагы шау-шу һәм төрле җирдә озынлы, кыскалы тавыш чыгарып, маневр ясап йөргән паровозларның тавышлары, аларның ах-ух килеп, арлы-бирле пышкырып йөрүләре Вахитның да, аның белән бергә булган башка авыл җегетләренең дә башларын әйләндереп җибәргән кебек булды. Алар үзләрен чолгап алган бу гаҗәп нәрсәләргә бер яктан сокланып, бер яктан исләре киткән кебек карап, хайранга калдылар. Теге буларны ияртеп алып төшкән офицер папиросын кабызып, бераз арлы-бирле йөргәннән соң аның янына әллә нинди зур начальниклар килделәр. Теге офицер аларны честь биреп каршы алды. Алар бу офицерга карап, әмер биргән кебек берничә сүз әйткәннән соң, офицер алар алдында башын иеп ераклашты да, иске солдатларга карап берничә сүз әйтте. Аның шул сүзләреннән соң новобранецларны вагоннарга тутырдылар. Вагоннарга керү, анда кергәч урынлашу, бу вакыттагы шау-шулар бераз вакытка сузылды. Вагоннарның шалтырап кузгалулары, әле һаман утырып җитмәгән кешеләрнең давыл вакытындагы көлтәләр кебек бер якка авып китүләре белән генә бу шау-шу икенче төскә керде. Кайберәүләр тәрәзәгә карап, үзләрен озатучыларга баш селектеләр. Кайберләре туган илләреннән китүләрен искә төшереп, уйга калдылар. Поезд йөрешен тизләтте. Тирә-яктагы каралтылар, телеграф баганалары артка карап ага башладылар. Вагоннар «Без киттек» дигән кебек тавыш чыгарып, йөрешләрен тизләттеләр. Бара торгач, «Киттек, киттек» дип ашыгыч тавыш чыгара башладылар. Вахит исен җыеп тирә-ягындагыларга карады. Ул караганда вагондагы җегетләрнең кайберләре әйберләрен куеп хәл җыярга, кайберләре өйләреннән алып килгән азыкларын ашарга, кайберләре төрле нәрсәләр хакында сөйләшергә керешкәннәр иде. Ул кайбер солдатларның һәр нәрсәне аңлаган, кайсы шәһәргә баруларын алдан ук белеп барган кебек сөйләшүләренә сокланып, исе китеп карады. Бигрәк тә авыл киеменнән башкарак киенгән, озын гына чәчле урыс кыяфәтлерәк бер җегетнең үткерлегенә, аның урыслар белән теттереп урысча сөйләшүенә, һич бер нәрсәгә исе китмәгән кебек шат, уйнап көлеп баруына гаҗәпсенде. Җаен китереп, ул җегеттән кайбер нәрсәләрне сорашырга уйлады. Аның иң беләсе килгән нәрсәсе Киев шәһәренең кайсы якта, еракмы икәнлеген белү иде. Ул кыяр-кыймас кына теге озын чәчле җегетнең янына барып, сүзне шуннан башлап, «Туган, без бара торган Киев каласы еракмы әле? Ул кайсы якта?» дип сорады. Теге үткер җегет моның йөзенә карап алганнан соң, «Ерак әле! Поезд юлда күп тукталып тормаса, 4 көндә җитәрбез. Соң син кая барганыңны да белмисеңме?» дип Вахитка гаҗәпсенгән сыман карап куйды. «Юк, белмим. Җәгърафия укымасың ахры син?» Вахит аптырап калды һәм уңайсызланып кына, «Бездә андый нәрсәне укытмыйлар иде шул», дип көрсенеп куйды. «Нәрсәләр укыдың соң син?» Вахит нәрсә әйтергә дә белми, тик «Без
дин укыдык, дигән сүзне әйтте. Теге җегет аның бу җавабын ишеткәч, кызганган кебек булып, тормыш өчен ул гына җитмиш ул, туган. Менә сиңа хәзер ул нәрсәләрнең һичбер файдасы юк бит. Сиңа бу тормышка күнегү бик авыр булыр, диде һәм Киевның ничә мең чакрым булуын, кайсы якта нинди шәһәр икәнен һәммәсен барып күреп кайткан кебек сөйләде. Вахит үзенең шул җегет кебек булмавына үкенгән кебек булып, бик тирәннән сулап җибәрде. Теге җегет тә Вахитның бер нәрсә дә белмәвен аклап, бу нәрсәләрне белмәүдә син үзең гаепле түгел инде. Безнең кебек түбән халыкка аңлау юллары бикле шул. Тик үзең эт көнен күреп тырышсаң гына тормыш юлын ачарга һәм тормыш баскычлары аша югары үрмәләргә мөмкин. Сиңа ул да туры килмәгән шул, диеп куйды. Вахит түбән халык аңлау юллары бикле дигән сүзләрнең мәгънәләрен аңламады. Шулай да теге җегет аңа бик якын булып күренде. Аның һәрбер эшен карап бара башлады. Теге җегет кай вакытта яшеренкрәп әллә нәрсәләр укый, үзе нәрсәдәндер сакланган кебек була. Шит кеше килсә, укыган нәрсәләрен берәр җиргә куеп тора иде. Вахит туры китереп аның нәрсәләр укыганын сорады. Теге җегет тирә ягына каранып алганнан соң, газет укыйм. Фабрикалардагы эшчеләр эш ташлаганнар. Губернасында крестьяннар боярларның җирләрен талаганнар, дип шул вакыттагы вакыйгаларны сөйләде. Вахит мондый сүзләрне беренче кат ишеткәнгә күрә бер нәрсә дә аңламады. Шулай аңламаганга күрә кайтадан сөаль бирергә дә уңайсызланды һәм поездның тыкырдаган тавышын тыңлап, әллә нәрсәләр уйлап тирән фикергә батты. Поезд берничә көн буенча шул шәплеге белән алга китте. Түбәләре салам белән капланып, тик урталарында гына берничә яшел түбәле йортлары, ерактан күренеп торган ширкәүләре булган хисапсыз күп авылларны артка калдырды. Урталары әллә ничаклы ширкәүләр белән чабарланган, тирәләре озын торбалар белән маякланган зур-зур шәһәрләргә туктап үтте. Бу авыллар һәм шәһәрләр арасында вак-вак шакмакларга бүленгән крестьян басулары. Алар рәтеннән бөтен басуларына бер төрле игеннәр чәчелгән зур урманнар янында икешәр катлы яшел түбәле йортлар рәтеннән ат сарайларына, иген амбарларына чаклы тимер белән ябылган зур-зур бояр именияларын үтеп китте. Элек җир йөзенең киңлеген, андагы тормышның чабарлыгын, халыкларның төрлелеген белмәгән яңа солдатлар өчен бу юл гаҗәп озын. Бу тормышлар баш әйләндергеч бер эш булып күренде. Теге озын чәчле җегет бер-берсенә капма каршы булган бу ике тормышны күргән саен, йөзен чытып, кайда барсаң да шул ике төрле тормыш. Һаман шул 1000 салам түбәгә бер яшел түбә, ярты дисәтинә янында 1000 дисәтинә дигән сүзләрне әйтә. Тик Вахит аның бу сүзләреннән бер мәгънә чыгара алмый, аның булар өчен кайгыруын күреп аптырый. Урыс сыйфатлырак булуына карамастан, яхшы булуына гаҗәпләнә иде. Шуның өчен барган саен Вахит ул озын чәчле җегетне үзенә якын сизде. Аның сөйләгән сүзләре дә, биргән киңәшләре дә күңеленә якын тоелды. Аның үткерлеге, җегет сыманлыгы алдагы көндә Вахит аптыраган чакта файда итәр кебек күренде. Шулай төрле күренешләр, чыбар басулар, салам түбәле авыллар, яшел башлы бояр йортларын артка ташлап бара торгач, булар утырган поезд бөтенләй туктап, яңа солдатларны вагоннарыннан чыгарып тезделәр һәм һәммәсендә берәмләп барлаганнан соң капчыкларын
түрлі зурлықтағы сондықларын орқаларына көтертіп, илемсіз зур казармаларға алып барып тутырдылар. Мәжит Ғафури. Тұрмыш басқышлары. 7-ші бүлек. Яңа 40 фарыз. Казарма тұрмышы яңа килгән яшь солдатларның моңарчы күргән һәм белгән тормышларына бер дә ошамаганга, алар мондагы искиткеч каты тәртипләрнең һичберсе белән алдан әз генә дә таныш булмаганга күрә, бу тормыш аларга әдәм төшенмәслек читен булып тоелды. Көндәлек солдат уеннарын өйрәнү, әллә нинди эшләрне белүгә көч сарыф итү өстенә, үзләреннән аз гына югары булган башлыкларның итекләренә, киемнәренә чаклы тазартып бирү, аларның төрле йомышларын җиренә җиткерү, бер эш яки берәр сүзне аңламый, әз генә ялгыш селкенү яки берәр офицерга честь бирергә өлгерә алмый калу кебек эшләр өчен сәгатьләрчә мылтык күтәреп тору кебек җәзаларга дучар булулар, аларны миңрәүләтеп, машина кебек ихтыярсыз йөри торган бер нәрсәгә әйләндерде. Мондагы катлаулы чиннарда булган башлыкларның фельдфебель, ротный, взводный, батальонный командир, начальник дивизии кебек исемнәрен белеп алу һәм аларның шул чиннарына карап әйтелә торган благородие, высокоблагородие, высокородие, превосходительство, высокопревосходительство дигән кебек катлы титуллар, аларны мактап әйткән кушаматларны ятлап, истә калдыру, ул титулларны һичбер яңлышмый кешеләренә карап, үз урыннарында әйтү, аларга очраганда кулны башка терәп, аякларны туры басып, алар узып киткәнче каккан багана кебек катып карап калу, берәр сүз әйтсәләр баягы титулларга өстәп, так точно дип куллык күрсәтү кебек эшләр борынгы төрле дугаларны, иман шартларындагы 40 фарызларны ятлаудан да, намаз вакытында әгъзаларны туры тотудан да авыр булды. Шулар өстенә патшаның үзеннән башлап, хатыны, анасы, яңа туган балаларына, нәсел-нәсепләренә чаклы исемнәрен ятлау, его императорское величество государь-император Николай, ее императорское величество государиня-императрица Мария, его императорское высочество наследник цесаревич и великий князь Алексей дигән сүзләрне хәтердә калдырып, башлыклар сораганда буларның һәммәсендә борынгы 40 фарызны ятлап сөйләгән кебек сөйләп бирә алу башларын тубал кебек ясады. Шуларның һәммәсендә белү, башлыкларга очраганда түбән дәрәҗәле солдатларның нинди түбәнчелектә тору, алар алдында үзләрен ни рәвешле тоту һәм шундый тагын әллә нәрсәләрне өйрәнү юлларын белдерү өчен буларның һәрберсенең кулына кечкенә генә берәр книгә биреп, өйрәнергә куштылар. Бу книгә зурлыкта иман шартына ошаса да, урысча язылуы һәм ичендәге нәрсәләре белән ошамый иде. Электән икмәк тозлыкта урысча белмәгән, язу сызуның нәрсә икәнен дә төшенмәгән крәстиян балалар өчен бу нәрсәне аңлау, белү шиксез авыр булды. Теге озын чәчле җегет бу нәрсәләрне электән белеп килгән кебек, шунда ук белеп алды да, Вахитка карап, "Буларны белү сиңа авырдыр", дип аны кызганган кебек булды һәм элек
kafir musan, musulman musan? Cevap, elhamdülillah, musulmanman. Kim milletinden turarsan? Cevap, İbrahim aleyhisselam milletinden tururman. Kim silsilesinden turarsan? Cevap, Hoca Ahmet Yesevi silsilesinden tururman. Silsile niçedir? Cevap, 4'tür. Nelerdir? Evvel Hoca Ahmet Yesevi, ikinci Abdülhalik Gicdivani dip 50 nerselerini üreteler. Alarga titullar bireler idi. Mında da naq şulay indi, dip külüp koydu. Ул jigit tağın nersedir eytirge tilegen idi. Kazarmının 50 qaysı jirinden Nuray Sağitov dip kışkırgan tavuşunu işitkeş, ул uzun şeşli jigit tizgine şul tavuş yağına gitti. Vaqit ул jigitning isimi Nuray, familiyası Sağitov ikenin bildi. Hem onun bulay irkin silawuna aptırap kaldı. Vaqit ул uzun şeşli jigitning Sağitovning İbrahim aleyhisselamdan Hoca Ahmet Yesevi'den külüp, iman şartında üretilgen farız nerselerini Uruslar tarafından saldatlarga üretile turgan slovesnıslarga tinleştirüne biraz renjip kalsa da, onun yaxşı yaqların göz aldına getirip, dünyada 50 kimler bula, bir nerseden de korka bilmiler, degen uyga düşüp, Sağitovga bulgan renjiwin bitirdi. Onun zor medresede okuy almawın uylap, gafu etdi. Sağitovning her vaqt aşık yüzlü bulup, her kimni yaqın görüp, şın көңілден сөйлешуі арқасында, onu bu yıl kilgen yaş saldatlarına tugil, ötken yılda kilip, kazarma turmuşuna ürenip bitken kart saldatlar da yarata başladılar. Ул шул яратылу арқасында әллә нинди ойын күлкі сүзләр сөйләргә башлый да, мында өйрәтелә торган нәрсәләргә һәм зурларга каршы башкалар әйтә алмый торган сүзләр сөйләп ташлый. Соңыннан сүзен ойын күлкегә борып, теге серле сүзләрнең мәгънәсен җиңеләйтеп куя иде. Солдатлар арасында кайбер кара эшлерәк булганнары аның "Безнең эшче крестьян шулай инде. Зорлар белән килешеп булмый" дигән кебек сүзләренә кырын мәгънә бирергә теләсәләр дә, чынлап та, яңа гына сукасын, кулындагы шүкешен ташлап килгән саф күңелле солдатлар алай кырын мәгънә бирүне күңелләренә китереп чыгармый. Тик "Шудак син, Сағитов. Ну, кызыктасың үзе, әллә нәрсәләр сөйләп бите. Шулай ойын күлкі сөйләүчеләр булмасалар, безнең бу күңелсез тормыш ничек үтәр иде" дигән сүзләр белән үзләренең Сағитовны яратуларын гына белдерәләр иде. Бер ничә айдан соң Сағитов түбән шинле һәрбер гади солдатларга белергә тиешле нәрсәләрне өйрәнеп бетеп, полкның писере булып билгеләнде. Ләкин ул үзенең һәр кемгә кызыга торган бу дәрәҗәсенә бер дә исе китми. Һаман да буш вакытын элекке иптәшләре белән бергә үткәреп, элекке төсле простой мөгамәләсен дәвам иттерде. Аның урыны югарлануга карамастан, һаман шулай простой булуы солдатларның аңа карата булган мәхәббәтләрен тагын да арттыра төште. Шуның белән бергә ул һәр вакыт берәр нәрсәне белмәгән яки төшенмәгән солдатларга ул нәрсәне белергә ярдәм итә, юлларын өйрәтә иде. Шундый яктан аның вакытка да күп файдасы тиде. Туры килгәндә аңа урысча хәрефләрне өйрәтеп, укырга димләде. Күп вакытта "Урысча белергә кирәк, югыйсә син авырлык күрерсең. Моны бу титулларны өйрәнү, әллә кемнәрнең исемнәрен ятлау тормыш өчен кирәк булмаса да, шикәгә йодрык төшмәс өчен, под винтовку тормас өчен кирәк була ул. Ә менә бу винтовканы яхшы саклап, туры ата белергә өйрәнергә тырыш. Ул бер вакытта бик кирәк булыр" диде, үзе дә бер нәрсәдән шикләнгән кебек тирә ягын карап ала һәм "Әйе,
ул кирәк булыр. Ул бик кадерле нәрсә. Дип сүзне Вахит аңламаган рәвештә бетереп куя иде. Вахит аның бу кирәк булыр дигән сүзеннән сугышка барганда кирәк булыр дигән сүзне дә бурын Китабыл җихадта укыганча кафирләр белән сугышканда кирәк булыр дигән сүзне дә уйлый да аптырап кала иде. Кай вакытта аның бу сүзне ачык итеп әйтмәүенә эче поша. Икенче бер вакытта туры китереп, нинди вакытта кирәк булачагын сорарга исәпләп тә куя иде. Мәҗит Гафури. Тормыш баскычлары. 8-нче бүлек. Серле китап. Вахит бик күп этләнә торгач, казарма тормышына күнегә, анда өйрәтелә торган яңа иман шартларына, яңа зур кешеләрнең исем фамилияларына, аларның бу тормышта нинди урын тотуларына һәм казарманың авыр тәртипләренә күнегә башлады. Шулай да ул авылга хат язганда һаман да хатларын «Әл-хат нисфел мулакат» дип башлый һәм «Сез ки гыйззәтлү вә хөрмәтлү улып торгучы әткәем хәзрәтләренә, без ки патша хезмәтенә грифтар булып йөргүче, сезне бер күрергә зар интизар улып торгучы, без ки газиз балагыздан биниһая сәлам» дип башлый. Һаман борынгыча зарлана, борынгыча һәр аяк баскан авылдашларына чаклы сәлам әйтеп бетергәннән соң, үзенең канаты булса, кош кебек очып кайтырга теләвен белдерә иде. Шуңа каршы ата-анасыннан өзелеп, сызланып язган хатларны алганда, бу тормыштан тизрәк хәляс булуны өмет итеп, теге күкрәк кисәсенә тегеп куйган дугалыкларны алып, күзләрен гәршкә терәп укый торган иде. Ул дугалыкларны укып, анда артык бирелеп китеп, дежурный офицерның килгәнен күрмәенчә, честь бирергә өлгерә алмый калып, бер нишәрәт шикәсенә дә алды. Бер нишәрәт «Гололобый татарин» дигән сүзләрне ишеткәннән соң, үзенә чират җитми торып, ашамаган көенә төнге каравылга китәргә мәҗбүр ителде. Вахит мона шундый авырлыкларны бер нишәрәт татыганнан соң гына, ул хасиятле дугаларны укуын сирәкләтте. Шундый яхшы хезмәт итеп тә, шундый хасиятле дугаларны укып та, шундый авыр җәзаларга грифтар булганнан соң, теге озын чәчле Сагыйтовның бу титулларны шикәгә төшмәс өчен генә белергә кирәк дигән сүзенең һәм аның зур кешеләргә каршы хөрмәтсез сүзләр әйтүнең мәгънәсен аңлагандай булып, Сагыйтовка мәхәббәтен арттырды. Ул җәй көнендә лагерга чыкканда зур тупларны күреп, Китабыл җихадны укыган вакыттагы мәнҗаникларны, кафирләргә каршы сугышырга өйрәнүләрен күз алдына китереп, тормыш баскычларының төрлечә икәнен уйлый башлады. Шундый вакытларда аның күз алдына теге озын чәчле Сагыйтов белән зур чалмалы хәзрәт килеп, икесе ике якка чакырган кебек була башлыйлар. Вахит мондый вакытларда үзеннән үзе шикләнеп, элек тә теле өйрәнеп беткән ла хәүлә вә куәтләрен укырга теләсә дә, әллә кемнәр аңа бармак селеккән кебек булдылар. Әллә нинди көч аны ике якка тарткан кебек сизелде. Ул киң сахрадан казармага кайткач, үзен шундый икеләнү арасында күрә башлады. Көзге караңгы төннәрнең берендә Вахит казарманың эчендә каравылга куелган иде. Ул винтовкасын аркасына салып, арлы-бирле бераз йөргәннән соң,
зур ишек алдында һәр көн каравылчылар утыра торган ящик өстенә утырып, үзенең тагы 2 елдан авылга кайтуын уйлап, башын түбән иеп хыялга батты. Бу вакытта аның аяк астында кичкенә бер китап ятса да, ул аны тиз генә алмый, тик алдагы көннәрнең берсендә авылга кайткач көн күрү планнарын бераз уйлаганнан соң гына колына алды. Китапның тышына булар өйрәнә торган книгәнең тышындагы кебек мылтык сурәте төшерелгән. Шул ук книгәнең тышындагы сүзләр язылган иде. Вахит ул книгәне берәрсенең ялгыш төшереп калдырган книгәседер дип уйлап, бераз тотып торды да ишен ачып карады. Китапның беренче битенең башында эре генә хәрефләр белән язылган «Кто наши враги» дигән сүзләрне яңа гына хәреф танып килгән балалар кебек берәмләп укып чыкканнан соң «Товарищи мы рабочие и крестьяне» дигән сүзләрне тизәргә кереште. Ул шул сүзләрне әйтеп тә өлгерә алмады. Бик көчле бер кул аның уң беләгеннән тотып, кулындагы китабын тартып алды да, аның тышын карау белән Вахитка ачулы күзен төшереп, «Ах ты сволочь! Изменник!» дип җикеренгәннән соң, теге китапны икегә бөтерләп кесәсенә салды һәм «Ты за это преступление будешь отвечать!» дип коридор буйлап казарманың теге як башына китте. Вахит һичбер уйламаганда булган бу эшкә аптырап калды һәм тиз генә урыныннан сикереп торып, бик туры басып, уң кулын шикәсенә терәп, «Так точно, ваше благородие!» дигән сүзне әйтеп, теге офицерның артыннан карап калды. Вахитка солдатларга өйрәтелә торган иман шарты кебек теге кичкенә китапта хөкүмәт буйрыкларын җиренә җиткермәүчеләр, падишаһ хәзрәтләренең нинди генә булса да берәр әмер фәрманына карышучылар, начальство тарафыннан кушылган эшне җиренә җиткермәүчеләр мәмләкәтнең эчке дошманнары дип өйрәткәннәр. Әллә ничә төрле җәзалар белән куркытып, бу нәрсәләрне аның канына сеңдереп бетергәннәр иде. Ул бу серле китапның башындагы сүзләргә карап, шундый бер китаптыр дип уйласа да, эшнең булай булып чыгуын күргәч, баскан урынында катып калды. Нахак бәләгә эләгүеннән куркып, тәннәре шымырдап китте. Ул кичкенә бер эш сәбәпле шикәсенә алганда, под винтовка торган чакларында да башлыкларның бу чаклы ук ачуларын күргәне юк иде. Озак та үтмәй, теге офицер взводный белән икенче бер солдатны ияртеп алып килде дә, взводныйга карап берничә сүз әйткәннән соң, Вахитның исем фамилиясын, кайсы рота, кайсы полк икән язып алды да ашыгып чыгып китте. Ул киткәч, взводный Вахитка карап, «Сиңа ни булды, Җәгъфаров? Неужели син дә шундый эшләр белән чабаласың? Мин синнән бу эшне көтмәгән идем. Бик кызганыч. Хәзер бар, урыныңа кит», дип алыштырып, теге солдатны постка куйды. Борынгы вакытта хәзрәте гали булып гайрәтләнгән безнең Вахит теге взводныйга честь биреп, ул китапны идәннән генә тапканын, үзенең бер нәрсәдә төшенмәгәнен әйтергә теләп караса да, рәтләп төшендерә алмагач, үзенең урынына китте. Алдагы көндә авылга кайтып, дөнья көтү планнарын уйлап утырганда, мондый бер бәләгә очрап, күзләренә йокы кермәгәнгә күрә, таңны көтәргә кереште. Таң алдында солдатлар уятылдылар. Алар көндәге кебек бер-берсеннән ашыгып, иртәнге занятиягә үзләренә билгеләнгән эшләрне җиренә җиткергә китәргә әзерләнәләр иде. Көн иртә булуга карамастан,
Бүген төнне һәм кичтән күрше казармаларда солдатларга укырга ярамый торган әллә нинди брошюралар таратылуы, күрше казармаларда һәм бу казарманың өске катында берничә кешенең арестовать ителүләре колактан колакка сөйләнә. Шуның өстенә вак-төяк башлыклар утка баскан песи кебек ашыгыч, куркыныч хәрәкәт күрсәтәләр иде. Эшнең булай булуын күргәч, Вахитның куркуы тагын да артты. Эш аның белән генә калмый, фельдфебельнең Вахит янына килеп, «Сиңа бүген занятиягә барга ярамый, шунда гына тор», дип әйтүе аның куркуын 1000 кабат арттырып җибәрде. Солдатлар занятиягә китеп, калганнары төрле эшкә керешеп, бераз торгач та ротный командир белән берничә офицер, тагы берничә солдат буларның казармасына килеп, һәммә солдатларның урыннарын тентеп, сандыкларын пишәтләп, айрым бүлмәгә тутыра башладылар. Эш булайга киткәч, Вахит эшнең зурга китүен тагын да тулырак аңлады. Йөрәге ныклап тибәргә кереште. Теге тентүчеләр казарманың теге башындарак булуына карамастан, аяк өстенә басып, уң кулын җәеп шикәсенә терәде дә аларның килүләрен көтә башлады. Ул үзе турысына җиткәч тә үзеннән берәр нәрсә сорауларын көткән иде. Ләкин алай сорау фәлән булмады. Аның койкасын караганнан соң, өеннән алып килгән сандыгын пишәтләп, аның хакында берничә сүз сөйләшкән кебек булып, аңа ачулы карашларын ташлап алга киттеләр. Ул шул урында баскан көенчә таш багана кебек катып калды. Солдатлар занятиядән кайтканчы шул рәвешчә тентүләр дәвам итте. Алар кайтканнан соң һәрберсенең исем фамилиясе белән чакырып, үзләренең күзләре алдында теге пишәтләнгән сандыкларын ачып, аларның ичендәге әйберләрен карап, хат, китап кебек нәрсәләрне бер җиргә өяргә керештеләр. Вахитның сандыгы эченнән берничә иске китап белән әти-әниләреннән килгән бер дистәгә якын хат чыкты. Бер-ике солдатның сандыгыннан тышына мылтык сурәте төшерелгән, кичәге Вахит кулыннан үткән серле китап кебек китаплар табылды. Сандыкларыннан шундый китаплар табылган солдатларны шунда ук башка солдатлардан айырып куйдылар. Бу эшне күргәч, башка солдатларның йөзләре агарынып китте. Вахит үзенең сандыгы эченнән бер нәрсә дә чыкмавын, кичә теге серле китапны идәннән табып алуын, аның өчен генә әллә виноват та булмавын уйлап, аз гына тынычлана төште. Казармада тентүләр беткәннән соң, озак та үтми солдатлар арасында колактан колакка сөйләнгән тагын бер хәбәр чыкты. Кичә шәһәрнең теге ягындагы казармаларда саперларның кузгалулары, аларны басарга казачий отряд белән кайсыдыр полкның, кайсыдыр ротаның баруы, берничә кеше үлеп, әллә ничаклы кешеләрнең арестовать ителүләре, һәм бу эшләр кемнәрнеңдер патшага каршы кытыртуларыннан килеп чыгуы сөйләнде. Бу хәбәр Вахитка тагын да нык тәэсир итте. Ул теге китапны кулга тотып каравы аркасында үзен шул патшага каршы баш күтәрүчеләргә катнашкан кебек сизде. Озак та үтми сандыкларыннан серле китаплар чыккан теге солдатлар белән бергә Вахитны батальонный командирның кәнсәләрисенә алып киттеләр. Эш булай зурга киткәч, Вахит үзенең ныклап эләгүен, әллә тагын берничә ел иленә, туган авылына кайта алмавын уйларга кереште. Анда баргач, иң элек Ефимов дигән бер урыс солдатын чакырып, эшкә керттеләр. Вахит белән башкаларны каравыл астына алып, кәнсәләринең ишек төбендә көттерә башладылар. Ефимовтан бик күп нәрсәләр сораштылар күрәсең. Бик озак торды. Аның шулай озак торуын күргән сайын, Вахитны калтырау алды. Эченнән әллә нәрсәләр укырга уйлаган иде, теле күңеленә буйсынмады.
Үзенең хәзер моңарчы уйламаган рәвештә урыс крестьяннарының җегетләре белән бергә гаепләнеп йөрүен уйларга кереште. Бик озак торганнан соң Ефимовны кораллы бер солдат ияртеп чыгып, каядыр алып китте. Аның кораллы солдат каравылы астында китүен күрү Вахитның да, башка гаепле солдатларның да йөрәкләренә без белән шәнешкән кебек ясады. Вахит Җафаров! Дигән тавышка Вахит сискәнеп китте дә, үзен туры тотарга, йөзендә курку белдермәскә тырышып, теге зур залга барып керде. Анда батальон командирларыннан башка берничә генерал кебек кешеләр утыралар, берничә офицер аяк өстендә торалар иде. Бу күренеш Вахитның күзенә коточкыч булып күренде. Бу кешеләр алдында хәтта аларның ротный командирлары да урынында тик кенә басып тора алмый, үзендә бер төрле каушау сиздерә, тегеләргә карап, күтәргән кулын башыннан алмый иде. Вахит ияген турылатып, аякларын тигез басып, кулын күтәреп, чест биргән хәлдә теге зур түрәләрнең алларынарак килеп басты да, аларның сорауларына җавап бирергә хәзерләнде. Теге зур начальниклар Вахитка зәһәрле күз ташлаганнан соң, араларыннан берсе: "Как ваша фамилия?" дип сорады. "Җафаров, ваше благородие." Аның йомшарган авызыннан чыккан җе авазын аңламадылар да. "Как? Җафаров?" дип тәкрар сорадылар. "Так точно, ваше благородие", диде. Аның фамилиясе шулай икәнен ротный дөресләп куйды. Вахитның исемен сораганнан соң: "Ты грамотный?" дигән сөальне бирделәр. "По-татарски только грамотный." "Где учился?" дигән сорауга ул тагы каушап төште. "Татарский мәдрәсә учился, ваше благородие", дигән булды. Тегеләр аның хакында: "Татарин, может быть, он ничего не понимает", дигән кебек сүзләр сөйләшкәннән соң берсе: "Чему вас учили?" дигән сөальне бирде. Вахит булай уку хакында сүз барганын белеп, бераз иркенләп киткәндәй булды. "Кур'ан учился, Тухфаи Фараис учился, ваше благородие", дип үзенең укыган китапларын тезде. Китаб-эл-Җихадны укыганымны белсәләр, зуррак гаепле ясарлар дип үзенең мөхтәсар укыганын яшереп калдырды. Вахитның Кур'ан учился, Тухфаи Фараис учился дигән сүзләреннән җавап алучылар әлбәттә бер нәрсә дә аңламадылар. Һәм аның урысча белмәвен, буларның теләкләренә кирәк булган җавапларны бирә алмавын белеп, тәрҗемәче, переводчик китерергә мәҗбүр булдылар. Моннан соң Вахит үзенә бирелгән төрле сөальләргә переводчик аркылы җавап бирергә кереште. Переводчик сораучының сүзләрен тәрҗемә итеп: "Ул китапларда нәрсәләр укыдың соң?" диде. Вахитны бик нык кабзият алганлыктан татарча сүзләрне бозып, урысча акцент, шивә белән әйтеп китте һәм: "Намаз өйрәнгән, ураза тотарга, хаҗ кылырга өйрәнгән, мал бүләргә өйрәндек, никах, талак өйрәнгән, иман белән уйланып торганнан соң, һәм диндә кирәк булган хөкемнәрне тикшергән", дип җавап бирде. Тәрҗемәче Вахитның бу сүзләрен бермә-бер тәрҗемә итеп биргәннән соң, сораучылар аның биргән җавапларының башкаларына гаҗәпләнмәсәләр дә, "Мал бүләргә өйрәнгән" дигән сүзенә гаҗәпсенү күрсәтеп, "Нинди малны бүләргә өйрәнгән соң ул?" дип сорадылар. Вахит: "Фаразан берәр кеше үлеп, аның малы калса, шул малларны шәригать кушуы буенча аның варисларына бүлеп бирергә өйрәндек", диде. Начальникларның йөзендәге ачу беткән кебек булып, алар үз араларында нәрсәдер сөйләшеп алганнан соң: "Син крестьянмы, эшчеме?" дип сораттылар. "Крестьян, ягъни авыл кешесе." "Җирегез бармы?" "Бар." Сораучылар тырнак астыннан кир эзләргә тырышкан кинаяле рәвештә
Әллә сезгә тагын да җир кирәктер? Дип сорадылар. Һәм бу сүзләре белән алар Вахитның җирсезлектән зарлануын белмәкче булдылар. Вахит аларның бу сөальләренең әлбәттә чын мәгънәсен аңламады. Җир аз да, аны кайдан аласың соң? Дигән җавапны бирде. Шулай икән. Соң сезнең якта баяр җирләре юкмы? Бар. Авылларыгыз аларның җирләренә кызыгалармы? Соң сиңа шул хакта хат язмыйлармы? Алар ул хакта сөйләшмиләр иде, хатта язмыйлар. Сез монда солдатлар арасында җир су хакында сөйләшәсезме? Юк. Әллә сөйләп бирүчеләр бардыр? Ишеткәнем юк. Вахит аларның җир су хакында күп сорашуларын күреп каушый төште. Нурый Сагитовның бу хактагы кайбер сүзләре исенә килеп, әйтергә дә уйлап куйган иде дә, эшнең тирәнгә китүеннән куркып, әйтми калдырды. Урысча укый беләсеңме? Диделәр. Аз-маз гына хәрефләр таный башладым. Кичә синең кулыңнан алган китапны укып чыктыңмы? Юк, тик башындагы бер генә сүзен укыдым. Анда нәрсә дигән? Ул серле китап Вахитның исенә төшеп, ничек әйтергә белми аптырап калды һәм көч хәл белән безнең дошманнар кем соң дигән сүзне әйтте. Сораучыларның берсе зур көмеш портсигардан әгълә папирос алып кабызды да Вахитка карап: "Синең дошманнар кем соң?" дигән сөальне бирде. Безнең дошманнар хөкүмәткә хыянат итүчеләр, патша әмерләренә карышучылар, дип һәр көн ятлый торган нәрсәләрен тезеп алып китте. Ул бәләкәй чагында кешеләр үлеп, кабергә күмелеп, күмүчеләр 40 адым киткәннән соң Мөнкир, Нәкир дигән фәрештәләрнең утлы шукмарлар тотып килүләрен һәм төрле сөальләр бирүләрен, әгәр дә дөрес җавап бирә алсаң, сөаль фәрештәләреннән кыйналмый, оҗмах нигъмәтләрен ашый башлавын укыган иде. Хәзер дә ул бу җаваплардан соң шул вакытларны исенә төшерде һәм үзенең бу кешеләрнең сораганнарына җавап бирә барып, буларның кулларыннан котылуын уйлап, бераз тынычлана төште. Аның бу җавабыннан соң тегеләрнең дә чырайлары ачылып китте һәм сораучы: "Шулай, дөрес", дип куйды. Ләкин аның артыннан ук: "Ул китапны кайдан алды? Сиңа аны кем бирде? Биргәндә нәрсәләр әйтте?" дигән яңа сөальләр бирделәр. Вахит идәннән табып алуын, бер кеше дә бирмәвен сөйләде. "Шундый китапларны таратып йөрүчене күрдеңме?" диделәр. "Юк." "Әллә күргәнсеңдер?" "Бер дә күрмәдем, ваше благородие." "Дөресен әйт, үзеңә бер нәрсә дә булмас." "Так точно, ваше благородие." Вахит артык каушавы аркасында моңарчы биргән җавапларында "ваше благородие", "ваше превосходительство" кебек сүзләрне әйтергә онытып килгән иде. Хәзер ул сүзләр капыл гына аның исенә килеп, һәрбер сүз артыннан теге титулларны тәкрарлый башлады. "Табып алгач та ник ротныйга тапшырмадың?" "Аның нәрсә икәнен белмәдем." "Нурый Сагитов белән танышмысың?" Бу сөаль Вахитны тагы авыр хәлгә калдырды. Хәзер тануның мәгънәсе булмавын аңлап: "Таныш", диде. "Шулай. Соң ул сиңа нәрсәләр сөйли иде?" "Укырга куша иде." Тегеләрнең йөзләре үзгәреп китте. Аларның берничәсе бердән ашыгып: "Нәрсәләр укырга куша иде?" дигән сөальне бирделәр һәм "Дөресен әйт!" дип кычкырдылар. Вахит куркуыннан агарып китте һәм калтыранган тавыш белән: "Так точно, ваше благородие, ул укырга куша иде." "Нәрсә укырга куша иде?" "Нәрсә? Һәнә теге солдатларга белергә кирәк булган словесностьны белергә, аны белер өчен урысча укырга куша иде." Тәрҗемәче Вахитның сүзләрен төзәтеп, урысча букварь укырга өйрәтүен өстәп куйды. "Ник ул сиңа укырга куша иде?" "Ул мине кызгана иде, белмәсәң авыр булыр" диде. "Нәрсә авыр була?"
Вахит тағы қаушады. Солдат ойыннарына үйрену ауыр була. Начальниклар үзара нәрсәдер сөйләшкәннән соң, «Хәзер авырмысы?» диделәр. Вахит көрсенеп алганнан соң, «Хәзер авыр түгел инде, өйрәндем», диде дә ярты сәгатьтән артык һич кузгатмый басып торган аякларын кузгатып, тагын рәтләп басты һәм ярты сәгать буена күтәреп тора торгач, талып биткән кулын селкетеп, тагы шикәсенә терәде. Сораучылар тагы әллә ничаклы сораулар биреп, җавап алганнан соң һәм үзара бераз сүз алышканнан соң, «Бар, хәзергә казармага кайтып тор», дигән сүзләрне әйтеп, Вахитны чыгарып җибәрделәр. Вахит йырткычлар уртасыннан ычкынган кеше кебек чыгып, иркенләп тын алды. Талган кулын алай-булай селкеп рәтләде. Үзенең бу серле китап бәләсеннән котылып котылмавын һәм Нурый Сагыйтовның бу эшкә нинди мөнәсәбәте барлыгын уйлап, казармага кайтып керде. Аның иптәшләре бик зур эш булган кебек каршы алдылар һәм нәрсәләр булганын сораша башладылар. Вахит мондый көтелмәгән зур эшкә эләгүеннән бик курыкканлыгыннан һәм начальникларның төрле нәрсәләр сорауларыннан артык каушаганлыктан иптәшләрнең сорауларына рәтләп җавап бирә алмады. Үзенең тагы бер бәләгә эләгүеннән куркып, мөмкин кадәр сөйләшмәскә тырышты. Эштән генә теге серле китапта нәрсәләр язылуын, ни өчен җир мәсьәләсе хакында һәм Нурый Сагыйтов турысында сорашуларын, ул эшләрнең үзенә нинди мөнәсәбәте бар икәнлеген уйларга кереште. Мәҗит Гафури. Тормыш баскычлары. 9-нчы бүлек. Мәмләкәт хаиннәре. Бүген казармадагы тормыш көндәгегә караганда үзгәргән. Общий правилаларда башкарган. Шуңа караганда шәһәрдә бер үзгәрешнең барлыгы әллә кайдан күренеп тора иде. Хәзер бер каравыл урынына 2 каравыл куелып, казарма тирәсендә атлы казаклар йөри. Жандармнар күренә. Унтер-офицер, ротнилардан башлап һәммәсенең дә төсләре качкан. Һәммәсе дә бик мөһим, ашыгыч бер эш булган кебек җитезләнгәннәр. Башка көннәргә караганда әллә ничә тапкыр усалланганнар, йырткычланганнар иде. Шуның өстенә казарманың коридор һәм ишек төпләренә военные положение хакында приказлар ябыштырылып, аларда гаскәри хезмәттә булган кешеләрнең үзләрен ничек тотарга, ничек итагать итәргә, властьның әмерләрен ни рәвешле үтәргә тиешлекләре хакында катгый әмерләр булу өстенә, буларга каршы килүчеләргә, бу әмерләрнең кичкенәсендә җиренә җиткермәүчеләргә иң зур, иң каты җәзалар булу хакында язылган иде. Эш булар белән генә калмады. Көннең иртә булуына карамастан, бөтен солдатларны ишек алларына чыгарып тезделәр дә, кемнеңдер килүен көтәргә тын да алмый шунда басып торырга куштылар. Озак та үтмәй, ак ат өстендә үзенең әллә нинди иярченнәре белән дивизия начальнигы килеп керде. Аның керүенә простой солдатлардан алып, бөтен гаскәри бүлекләрнең башлыклары аякларын тигез басып, кулларын уң як шикәләренә куеп, бер авыздан «Здоровья желаю, ваше!» дигән сүзләр белән каршы алдылар. Аларның меңләгән авызларыннан чыккан бу сүзләрнең башы аңланса да, соңгы яклары бергә кушылып дигән кебек гөбердәгән, мәгънәсе булмаган бер тавышка әйләнеп, тирә якка таралды.
Алар ак ат өстендәге кешене шулай зурлап каршы алганнан һәм тавыш тын басылганнан соң дивизия башлыгы уртага туктап, военный губернаторның солдатларга карата язган фәрманын укырга кириште. Ул фәрманда стеналарга ябыштырылган сүзләр булу өстенә кемнәрнеңдер тыныч халык һәм гаскәриләр арасында коткы салып, тыныч мәмләкәтне тынычсызландырыр өчен яшерен нәрсәләр таратулары, шундый мәмләкәт хаиннәренең кайберәүләре кулга эләгүләре, патша һәм аның тарафыннан мәмләкәтне идара итәргә билгеләнгән хакимнәрнең әмерләренә буйсынудан баш тартып, мәмләкәтнең тынычсызлыгына сәбәп булучыларга һичбер рәхимсез, шәфкатьсез иң каты җәзалар бирелүе хакында катгый сүзләр язылган иде. Шул сүзләргә өстәп, дивизия башлыгы үз тарафыннан солдатларның мондый коткыларга ярмәскә, сәдакат өчен биргән атларына хилафлык итмәскә тиешле булуларын, араларында шундый кешеләр барлыгы сизелү белән тиешле урыннарга тапшырырга кирәклеген, әгәр дә шундый яшерен эшләрне сизеп тә әйтми калдырган гаскәриләр була икән, аларның иң каты җәзаларга грифтар булачакларын әйтеп үтте. Аның бу сүзләрен башлап гаскәри башлыклар аларга ярып түбән дәрәҗәдәге солдатлар ризалык күрсәтү галәмәте белән тавышланып каршы алдылар һәм һәр вакыт андый мәмләкәт хаиннәренә каршы торачакларын белдерделәр. Гаскәриләрнең шундый бер авыздан шулай итагать иткән кебек күренүләре дивизия башлыгын шатландырган кебек булды. Ачулы йөзе әз генә ачылды. Ләкин аның мәмләкәт хаиннәре дигәне кемнәр икәнен беләсе килү, аларның нинди яшерен нәрсәләр таратып, гаскәр һәм халыкларны нәрсә эшләргә өндәүләрен белергә теләү, бөтен түбән шинлы гаскәриләрнең күңелләренә кереп утырды. Алар казармага кереп, үз урыннарына таралу белән нәрсәләр булганын үзара сөйләшергә керештеләр. Урыс солдатларын казарма ширкәвенә алып барып гыйбадәт кылдырганда да, соңра Боже царя хранины җырлаганда да аларның күңелләреннән бу вакыйгаларның асылын белергә теләү фикере чыкмады. Бераз вакыт үтү белән колактан колакка яшерен генә сөйләнә торгач, сандыкларыннан серле китаплар чыккан Ефимов белән Кузнецов дигән солдатларның гауптвахтага ябылулары, күрше казармада Нурый Сагитов белән берничә солдатларның кичә төнне арестовать ителеп, военный төрмәгә озатылулары беленде. Шуның өстенә кичә шундый шикле китаплар һәм прокламациялар таратып биргән нәмәгълүм бер кешенең кулга эләгүе, Гусарский полкның баш күтәреп, аларны басарга каршы барганда батальон командирының үтерелүе, берничә офицерның яралануы һәм берничә атлы казакның үлүе, военный губернаторның дворецына бомба ташланып, ярылмый калуы кебек хәбәрләр сөйләнде. Бу хәбәрләр кайберәүләрнең йөрәкләрен калтырата, кайберәүләрне яшерен рәвештә генә булса да шатландыра һәм үзләренең дә шул вакыйгалар эченә керү теләген тудыра иде. Вак-төяк башлыкларның гадәттәгедән тыш арлы-бирле йөреп солдатларны күзләп, тикшереп торуларына карамастан, солдатлар бер-берсе аркылы югарыдагы хәбәрләрне белеп бетү өстенә үзләренә «Бу ни өчен булай икән?» дигән сөальләрне бирә башладылар. Яшерен генә рәвештә алар эшчеләргә тигез хукук һәм крәстияннәргә җир бирергә кирәк диләр имеш. Теге серле китап һәм төнне таратылган кагазьләрдә шул сүзләр язылган икән. Әнә шул эшләрне булдырыр өчен хөкүмәткә каршы баш күтәргән диләр имеш, дигән кебек хәбәрләр таралып өлгерде. Вахит бу хәбәрләрне читтән генә тыңлап ишеткәннән соң, үзенең дә бу вакыйгага ялгыш кына булса да эләгүен, ничек итеп әле үзен Ефимовлар белән бергә ябып куймауларын уйлап, бер шатланды, бер калтыранды. Ул үзенең шундый бәләгә эләгүе, эше кыл өстендә генә калуы
ләкин әле һаман куркынычта тору хакында авылына әти-әниләренә хат язмакчы булган иде дә, бүген ул эшне булдыра алмады. Чөнки үзеннән ерак түгел бер солдат нәрсәдер язарга утыру белән фельдфебель аның кулындагы кәгазе белән каләмен тартып алды. Һәм бүген андый нәрсәләр язарга ярамавын, моннан соң хат фәлән язгач аны конвертка салмас бурын канцеляриягә кертеп күрсәтергә тиеш икәнен әйтеп, тәнбих ясап китте. Шуннан гыйбрәт алган Вахит, әлбәттә, хат язарга батырчылык итә алмады. Бүген төнлә казарманың һәр җиренә каравыл куелуы өстенә әллә ничаклы солдатларны кайдадыр каравылга алып киттеләр. Бу эшләрнең һәммәсен бергә җыеп караганда, теге сөйләнгән хәбәрләрнең чын икәне мәгълүм булу белән бергә, куркынычның әле һаман басылып бетмәүе дә билгеле иде. Шушы хәбәрләр белән тулган казарма көчле каравыл астында төнгө тирән тынлыкка батты. Тик каравылларның казарманың озын коридоры буйлап әрле-бирле йөрүләре белән кайбер солдатларның машнап йокыга китүләре генә бу тынлыкны боза иде. Шушы вакыйгалар булган көннең иртәгесен нигәдер солдатларны көндәге була торган занятиягә чакырмадылар. Шуның белән бергә солдатларга бик нык хәзерләнеп торырга әмер булды. Һәммә эшне дә солдатлардан яшерен йөрткән, тик аларны җанлы корал итеп тотарга өйрәткән башлыклар бу юлы да бүген нәрсә буласы, солдатларны кайда алып барасылары хакында ләм-мим сүз әйтмәделәр. Шундый кысынкылык эчендә яшәп, әдәм баласыннан бигрәк хайван урынында йөртелеп, рухлары сүндерелгән солдатлар да әлбәттә моның сәбәбен сорарга батырчылык итә алмыйлар. Тик бик яшерен рәвештә генә бер-берсенә кайда булса да тагын кузгалыш булгандыр. Безне шуларны басарга җибәрәләрдер. Булмагандыр. Булуы ихтималдыр. Парад була торгандыр. Дигән сөальләрне бирделәр. Кайберәүләре эшләреннән генә, әгәр дә берәр җирдә кузгалыш булып, безне шуларны басарга һәм атарга кушсалар, мин ни эшләрмен? Аларга каршы ничек барып атарга кирәк? Менә шушы кешеләргә буйсынып, аларның һәрбер теләкләрен җиренә җиткерергә корал бул да йөр инде. Барыбер мин булар атарга кушкан кешеләргә каршы атмам, дигән уйга керделәр. Аңлырак солдатларның йөрәкләре шушы уйлар белән типсә дә, үзләренең уйларын тышка чыгара алмауларына эчтән янып, алда әллә нәрсәләр булачагын көтәргә керештеләр. Шулай торганда, чыгарга дигән әмер булды. Нәрсә булачагын беләселәре килеп, көтә-көтә зарыгып беткән солдатлар 1 минут эчендә казармадан чыгып, «Смирно!» дигән тавышны ишетү белән һәр каюсы үзләренең башлыклары кул астында сафка тезелделәр. Һәм ачулы тавыш белән әйтелгән «Алга атлагыз!» дигән сүз яңгырау белән меңләгән аяк бер юлы дүп басып, кайда барасыларын үзләре белмәгән көйгә башлыклары артыннан киттеләр. Башка солдатлар шул рәттән Вахит та элек бу «Смирно!» һәм «Алга атлагыз» дигән әмерләрне бик күп ишетеп, колакларына сеңеп бетүгә карамастан, бу юлы аларга бу «Смирно» дигән тавыш куркыныч булып ишетелде. Вахит бу тавышны мәзиннәрнең җаназа намазы укыганда әйтә торган тәкбирләренә дә, урак урганда бик каты яшенләп күк-күкрәгән тавышка да шатырга белмәде. Аларны шулай дөрс атлатып алып бара торгач, әллә ничаклы атлы казаклар белән уратылган мәйданның бер яклы урамындагы биек һәм матур бер йортның алдында туктаттылар. Анда карага чорналга мәйет арбасы, катафалка тирәсенә путаллы тәреләр төшерелгән киң киемле архиерей һәм әллә ничаклы поплар тезелгән. Алар артыннан мәйеткә дуга укып барыр өчен китерелгән очлы кара бәрхет бүрек кигән монахлар, кара киемгә чорналган монашкалар сузылган иде.
Алар тирәсендә зур начальниклар бик мөһим эш алдында торган кебек әйләнеп йөриләр. Нәрсәдер көтәләр иде. Хәзер гади солдатлар да үзләрен ни өчен хәзерләнеп торырга кушуларын аңладылар. Бу эшләр һәммәсе дә 3нче көн үтерелгән командирны күмү, аны хөрмәт итү, шәүкәт күрсәтеп солдатларның күңелләренә тәэсир итеп, көч күрсәтү өчен эшләнә икәнен белделәр. Ләкин бу шәүкәт зур үлекне булай күмү, эшче крәстияннәрдән гыйбарәт булган гади солдатларның аңлап өлгергән өлешенә башлыклар уйлаган тәэсирне калдыру урынына аларга каршы эшләрендә яшерен ачу тудырды. Һәм алар мәмләкәт хаиннәре дип йөртелгән, мәгълүм булмаган кешеләрне буларның күз алларына китереп бастырган кебек булып, күңелләрендә «Бу ни өчен булай?» дигән сөальне бирдерде. Тышка чыгып бер-берсенә кушылып, зур көч булып әверлерлек хәлгә килеп җитмәгән бу күп уйлар айрым-айрым рәвештә бу күренешкә ләгънәт укыйлар. Бу күренешнең киресе булуын телиләр иде. Вахит бу күренешне күргәч, аның күз алдыннан соңгы 1-2 ел эчендә үз башыннан үткән тормышы үтә башлады. Китаб-эл-Җихадны укып йөргән вакытта солдатка алынуы, Ахун хәзрәтнең патшага һәм аның олуг түрәләренә итагать итәргә кушып, Коръән үптереп ант иттерүе, юлда Нури Сагитовка очрап, баяр җирләрен, крәстиян авылларын күргәндә әйткән сүзләре, соңра аның монда килгәч тә киная белән сүзне шул якка борып, нәрсәдер әйтергә теләүләре, үзенең серле китап табу аркасында җавапка тартылып, зур начальникларның җир-су, тагын үзенең исенә дә төшмәгән эшләр хакында сорашып җентекләүләре, крәстиян солдаты Ефимовның шул китап өчен генә гауптвахтага ябылуы берәм-берәм күңеленнән кичте. Шундый уйлар белән катып торганда, команда тавышына сискәнеп китеп, тирә-ягына карады. Ул караганда 4 ат җигелгән теге мәет арбасы әкрен генә кузгалып алга бара башлаган. Бөтен мәйдан хәрәкәткә килергә хәзерләнеп беткән иде. Арба артыннан тәре күтәргән хисапсыз поплар, чиновниклар, монахлар, монашкалар койрык булып әкрен генә кузгалдылар. Мәтәм көе уйнаган музыка аралаш, нәзекле юанлы тавышлар белән дини җырларны улау тавышы астында бик күп урамнарны үткәннән соң теге арба монастырь капкасыннан кирип югалды. Зур түрәләр, гаскәри башлыклар, поплар, монахлар һәм атлы казаклар, алар белән бергә кушу белән генә йөртелгән солдатларның берничә ротасы монастырьга кертелгәннән соң гаскәри өлешләрнең калганнарын урам буйлап йөртеп, кире казармаларга алып кайттылар. Эшнең шуның белән тәмам булуы, әллә кайда кузгалыш фәлән басарга бармау теге эшләрендә янган солдатларны шатландырды. Буларның кайберәүләре эшләреннән берсен чәчрәткәннәр икән. Бик яхшы. Безне шуның өчен кайгыра дип уйлаганнардыр. Ләкин ялгышалар. Аның өчен үзләре кайгырсыннар. Поплары белән дуга кылсыннар. Ул безнең кеше түгел, дигән уйда булдылар. Кайбер солдатлар үз арагына кем өчен йөртәләр бит? Хәзергә йөртеп калсыннар, соңыннан булмас әле, дигән сүзләрне әйттеләр. Шулай итеп, командирны күмү тантанасы солдатларның күбесенә киресенчә тәэсир итте. Алар кайгыру урынына шатландылар. Кайту белән бер нәрсә дә булмаган кебек, гади казарма тормышы белән тора башладылар. Командирны күмү эшләре шунда ук онытылып күздән төште. Ләкин арестовать ителгән солдатлар һәм кимлекләре әлегә мәгълүм булмаган кешеләрнең хәзерге көндә кайда һәм нинди хәлдә булулары буларның күңелләренә кирип утырды. Һәр вакытта ара-тирә алар турысында сүз барды. Аларның калган иптәшләре дә күп икән.
яшерен рәвештә һаман да әзерләнәләр икән, дигән сүзләр барган сайын тамыр җәйде. Шуның белән бергә гаскәри башлыклар тарафыннан каты дисциплиналар куелып, солдатлар арасында тикшереп тору эшләре бик арттырылды. Аз гына эш өчендә буйсынмау сылтавы белән җәзалар бирелә башлады. Солдат булган берәүнең солдат булмаган бер кеше белән сөйләшеп торуын күрсәләр дә, аңа зур мәгънә биреп, ныклы тикшерә торган булдылар. Хөкүмәт шушы юллар белән солдатларны изеп, аларның күңелләрендә булган шикле карашларын тәмам бетерергә, аларны һаман җанлы корал итеп калдырырга тели иде. Теге зур вакыйгалар булган көннәрдә төрле гаипләр аркасында арестовать ителгән солдатлар да комга сипкән су кебек югалдылар. Аларның кайдалыклары, үлекләрме, тереләрме икәнлекләре караңгылыкта калды. Булар хакында колактан колакка йөргән. Алар крепостьталар икән. Аларга военно-окружной суд була имеш. Моңарча аларга берәр хәл эшләгәннәрдер инде? Юк, алар моннан җибәрелгәннәр икән, дигән сүзләр йөрсә дә, аларның нинди хәлдә һәм кайда тотылуларын ачык белгән кеше юк иде. Мәҗит Гафури. Тормыш баскычлары. 10-нчы бүлек. Бетмәс эс калдырган шомлы төн. Солдатлар арасында шау-шу басылды. Тегеләр хакында сөйләү сирәгәйде. Эшләр борынгы кебек табигый хәлгә төшеп киткән сыман булды. Башлыклар да артык тыпырчынмый башладылар. Шулай итеп, казармада тыныч тормыш башланган кебек булды. Ләкин бу тыныч тормыш озакка бармады. Төннәрнең берсендә, төн уртасыннан соң солдатларга йокыларыннан торырга бик ашыгыч рәвештә әзерләнергә куштылар. 7 төн уртасында йокыларыннан уятылган солдатлар бу эшнең сәбәбен белми аптырап калдылар. Шикрәеп, тикшеренеп карап торган башлыкларның зәһәрле күз карашлары астында бер-берсенә рәтләп сүз дәшәргә дә батырчылык итми, берничә минут эчендә киенеп, команда тавышын ишетү белән мылтыкларын тотып, казармадан чыктылар да сафка тизелеп алга юнәлделәр. Урам тын булып, тонык ай яктысында сирәк-сирәк полицейский, стражникларның шәүләләре күренә, һәм икешәр-өчәр булып тизелеп йөргән атлы казакларның ат аяклары тавышы белән бу тынлык аз гына бозыла иде. Шуларга солдатларның тигез һәм бердәм каты итеп баскан аяк тавышлары кушылып, урамны күңелсез һәм хәятсез бер төрле тавыш белән тутырды. Яңа гына йокыларыннан уянган солдатлар исәнкрәгән кебек бераз барганнан соң эшләреннән генә үзләренең берәр куркыныч эш басарга барганнарын уйлап, каршыларыннан ниндидер кораллы дошманнарның килеп чыгуларын көтәргә керештеләр. Ләкин буларның көтүләренә карамастан, буларга каршы килгән бер кем дә күренмәде. Бара-бара шәһәрдән чыгып, киң кырга таба бара башладылар. Бу эш солдатларны тагы гаҗәпкә калдырды. Бу вакытта шәһәрдән чыгып, кая барабыз икән, дигән уйга төшерде. Шәһәрдән чыгып, таш юл белән бераз баргач, олы юлдан бераз читкә тайпылып, яңарак яуган карлар өстендә эс калдырып, юлдан ярты чакрымдай читкә китеп, зур гына агачлардан ерак түгел бер җирдә буларны икешәр кат итеп цепка тезделәр. Хәзер
һәркем берәр яктан нинди дә булса дошманнарның килеп чыгуларын, үзләрен шуларга каршы торырга кушуларын көтә башлады. Булар килеп, әз генә торгач та кырның икенче ягыннан буларга карап килә торган бик күп карашкылар килә башлады. Аларны күргәч, һәрбер солдат нинди дә булса дошманнарның килүләренә шик тә китерми, винтовкаларын ныгырак тоттылар һәм атарга әмер булуын көтә башладылар. Ләкин эш булар көткәнчә булып чыкмады. Атарга да, каршы торырга да әмер-фәлән булмады. Теге буларга каршы килгән карашкылар да кырның икенче ягына туктап, цепка тезелделәр. Өченче яктан атлылар килеп чыгып, алар тагы да төрле җиргә урнашып, һичбер сүзсез генә нәрсәдер көтәргә керештеләр. Шул чаклы зур көчнең 7 төн уртасында шым гына төрле яктан җыелып, тын яткан кырны уратып алуның мәгънәсен һичбер аңламаган солдатлар бу эшнең сәбәбен бер-берсеннән сорашмакчы булып авыз ачсалар да, башкаларның сөйләшергә ихтияр бирмәүләреннән тик торырга мәҗбүр булдылар. Эшнең нәтиҗәсе нәрсә белән бетәчәген белергә ашкынган күңелләр өчен бу күренеш бик авыр булды. Күп кешеләрнең йөрәкләре бәреп чыгардай булып, ачу белән кабарды. Ләкин һәрберсе үзләренең якындагы иптәшләренең нинди уйда икәнен белмәгәнлектән, икенче төрле әйткәндә, буларның һәрберсе берсеннән берсе курыкканлыктан, үзләренең ачуларын белдерүдән сакланып, йөрәкләрендәге ялкыннарын авыр тыннары аша һавага чыгарып бөркү белән тукталдылар. Ниһаять, бик еракта батып барган моңсу айның соңгы яктылары астыннан төрле яктан атлы кешеләр белән чолганып алынган зур бер карашка килеп чыкты. Узак та үтми, ат аяклары тавышларына аралаш, карны сызып килгән чана тавышы ишетелә башлады. Шул чаклы күп халыкның һәм зур көчнең көткән дошманнары шушы яңа килгән кара каретада иде. Берничә ат җигелгән, тирә-ягы баштан аяк кораллы атлы казаклар белән чолганып алынган, үзе дә кара каты тимерләр белән ныгытылган бу зур кара тимер шитлек әкрен генә мәйдан уртасында казылган һәм янына 3-4 багана утыртылган җиргә килеп туктады. Бу күренештән солдатларның йөрәкләре калтырап китте. Аларның бик күбесе шунда ук эшнең нәрсәдән гыйбарәт икәнен, буларның 7 төн эчендә җиргә күмеләчәк җанлы мәетләр булганын сизеп, алга сикереп чыгардай булдылар. Ләкин булай уйлаучыларның һәрберсе, булай аңлаучы, шушы рәвешле ачуланучы мин генәдер, дип уйлаганлыктан, пожар чыгып та сүндерергә кулында ихтияры булмаган богаулы кеше кебек шак катып, баскан урыннарында тик кенә торырга мәҗбүр булдылар. Озак авырып, табигый үлем белән үлгән берәүне кабер якасына китереп кую, аны күмәргә хәзерләү һәм бу эшнең көпә-көндез булуына карамастан, бу күренешнең күңелгә авыр тәэсир итүе хәзерге авыр күренешкә караганда бик вак булып калды. Айның саран гына тонык яктылары арасыннан караган меңләгән күзләр шушы тимер шитлеккә таба атылып, аның эчендә булган кешеләрнең чыгаруларын көтәргә керештеләр. Бер-берсен чолгап алган кораллы көчләр ниндидер бер кара көчнең кушуы буенча шушы күренешне салкын кан белән карап торырга мәҗбүр ителеп, кирәк була икән, янындагы иптәшен атарга яки штык белән кадарга, шулай итеп, теге кара көчнең пычрак әмер вә фәрманын җиренә җиткергә тиешле булган кебек, мәгънәсе аңлашылмый торган бер хәлдә катып калдылар. Тимер шитлек янындагы кешеләр
кемнеңдер ишарәсе белән төрле җиргә урынлашып алганнан соң, аның янында калган берничә кешенең кулы белән кара каретаның тимердән булган ишеге шалтырап ачылды. Каретадан чыгарылучыларның аяк кулларындагы тимер чылбырлары, бугаулары шалтырап китеп, якынрак торган солдатларның колак төпләреннән шыңлаган тавышлар үтеп киттеләр. Җир өстенә чыгарылган ләхет кебек булып та, атлар белән генә хәрәкәткә китерелеп йөртелә торган кара карета үзенең ишендәге корбаннарын кораллы кешеләр арасына калдырганнан соң, үзе әкрен генә икенче җиргә барып туктады. Төрле көрәшләр белән тормышның авыр баскычларын үтеп, кара карета аркылы шушы үзләренә каршы тезелгән меңләгән кораллы кешеләр арасына ташланган, иң соңгы мәртәбә иркен саф һаваны иснәп, батып барган моңлы айга соңгы мәртәбә күзләрен тутырып караган һәм кара көчнең иң каты җәзасы дип биргән үлем җәзасына мәхкүм булган булар өчәү иде. Алар бер-берсенә нәрсәдер сөйләп, теге кораллы кешеләрнең уртасында булганнары хәлдә баганалар янына китерелделәр. Бу өч гәүдәнең ишендә типкән йөрәкләрнең ялкыннары һәрбер солдатның йөрәгенә барып кергәндәй булды. Күп кешеләрнең куллары йомшап, винтовкаларының сапларыннан ихтыярсыз аерыла башлады. Ихтыярсыз чыккан кайнар тыннар иркен һавага чыгып таралдылар. Бу күренешкә Вахитның йөрәге кагып, күз алды караңгыланып китте. Ул моңарча тормышның бер нәрсәсен дә аңламый йөреп, хәзер генә аңлаган кебек булып китте. Теге өчәүнең бересе Нурый Сагыйтовтыр кебек булып, Вахитның күз алдына килде дә кычкырып сорасы, аңа берәр сүз әйтәсе килде. Калган икәүсенең бересе үзе кебек крәстиян баласыдыр. Аның да өендә әти-әнисе, Мәрьямдә яңа үсеп килә торган сеңлесе бардыр, яки яшь кенә хатыны аның кайтуын көтеп тора торгандыр кебек булды. Өченче берсе берәр фабрик яки заводта эшләп йөргән берәр эшче җегеттер дә, солдатка алынып монда килгәч, ул да Сагыйтов кебек буларга каршы сөйләгәндер. Теге серле китапны язып таратучылар белән бер сердә, бер фикердә булып йөргәндә тотылгандыр кебек булып күренде. Бик күп солдатлар уйлаган кебек, Вахит та ишеннән генә безгә буларны атарга кушалар икән. Туры карап атмаска пуляны аскарак яки өскәрәк җибәреп, тигезми калдырырга, шулай итеп, бу ату эшенә чынлап катнашмау белән бергә вөҗдан газабыннан котылырга кирәк, дигән уйга кереп, эшнең нәтиҗәсен көтәргә тотынды. Мәхкүмнәрне китереп, теге чокыр янындагы баганаларга бәйләделәр. Эш бу хәлгә килгәч, йөрәкләрнең тибүләре тагы да арта төште. Шул арада буларның янына 4нче гәүдә килеп басты. Бу гәүдәнең озын һәм юан булуыннан аның буларны тәүбә иттерергә килгән поп икәнлеге билгеле иде. Ул кулына Инҗилме яки башка берәр китапмы тоткан хәлдә, булар янына килеп, үзенчә вәгазь итәргә, үлгән чакта тәүбә итеп, гөнаһлардан әршенеп үләргә тиеш икәнен гарыз итте. Ләкин мәхкүмнәр аның тавышын ишетү белән аңа каршы кул селтәделәр дә, нәрсәдер әйтеп, аны үз яннарыннан кудылар. Поп бу имансыз һәм бер нәрсәдән дә курыкмый торган шайтаннар яныннан читкә китте. Патша һәм хөкүмәт тарафыннан бирелгән вазифасын үтәргә теләп, булар кабул итмәгәч, үз вазифасын бер төрле үтәгән һәм бөтен мәсъулиятне бу гөнаһлы кешеләр өстенә ташлаган кебек, тирә ягындагы начальникларга карап, миннән бурыч төште дигән мәгънәне аңлатты.
Аның китүе белән берәү мәхкүмнәргә якын килеп, 1909 ел, число, патшаның, мәмләкәтнең тынычлыгы дигән сүзләрне тезгәннән соң, үзләре гаскәри булып та, антларына каршы йөреп, яшерен партияга мәнсуб булып, патшаның гали законнарына буйсынмый, власть тарафыннан куелган кешеләргә баш ими, мәмләкәткә җинаят итү, шуның өстенә яшерен китаплар тарату белән бергә, эш башындагы кешеләргә каршы яман уйда булып, аларга суикаст ясау эшләрен оештыруда юлбашлык кылу, шулай итеп воинское преступление, гаскәри җинаят ясау, алар шул эшләре белән мәмләкәттә бунт чыгарга тырышуда гаепле булып, 249, 253 һәм 252 статьялар буенча гаепләнеп, бөтен хукукларыннан мәхрүм итү өстенә иң зур җәза булган үлем җәзасына хөкем ителделәр, дигән суд карарын укып чыкты. Хәзер эшнең нәрсәдән гыйбарәт булуы бөтен солдатларга билгеле булды. Мәхкүмнәргә үлем җәзасы бирү хакында бу хөкем укылгач, моңарчы хөкүмәткә ышаныч белән карабрак йөргән солдатларның да йөрәкләре әрнеп киткәндәй булып, күңелләрендә икеләнү һәм хөкем итүчеләргә ачулы бер караш тудырды. Вахит мөхтәсардагы кафирләргә иң элек иман гарыз кылыныр. Аңар да риза булмасалар, кафирлекләре өчен җизия түләргә кушылыр. Аңа да риза булмыйлар икән, аларга каршы сугыш ачылып үтерелерләр, дигән сүзләрне исенә төшерде дә, монда кафирлек тә, мөселманлык та юк. Шулай да буларга үзләренчә иман гарыз итәләр, дип уйлап алды һәм күңеле булар ягында булып, атучыларга булган ачуы артканнан артты. Ул шундый уйда торганда, теге үлемгә хөкем ителүчеләрнең берсенең "Сезнең нинди генә авыр җәза бирүегез дә безне куркытмый, һәм безне тоткан юлыбыздан кайтара алмый. Без шул тоткан юлыбыздан артка чигенми үләбез", дигән сүзләре аны уйдан туктатты. Мәхкүмнәрнең берсе сүзендә дәвам итеп, "Солдат иптәшләр, сез хәзергә хөкүмәтнең каты законнары астында изелеп, туганнарыгызга каршы мылтык күтәрәсез, шуларга хезмәт итәсез, шуңа мәҗбүрсез. Әле сез үзегезнең дошманнарыгыз яки дусларыгыз кем икәнен аңлап бетерә алмыйсыз. Сыйнфи мәнфәгатьләрегезнең кем белән бергә баруда икәнен аңлап, шуңа карап эш күрергә белмисез. Ләкин гомер буена изелеп, аңсызлыкта калдырылып килгән сезнең өчен бу эш хәзергә гаеп түгел. Сез тиздән безнең ни өчен шушы җәзага хөкем ителүебезнең мәгънәсен аңларсыз. Дусларыгыз һәм дошманнарыгызның кем икәнен тиздән айырырсыз. Без шуңа карап, хәзерге көндә безгә төзәгән винтовкаларыгызны киләчәктә шушы дошманнарның үзләренә каршы төзәүегезгә ышанабыз. Шуңа таянып, сезгә дуслык, туганлык кулын сузып, алдагы якты көннәрне күз алдыбызга китереп, эшче крестьяннарның тиз көннән азатлыкка чыгуларын өмет итеп, шатлык эчендә үләбез. Дошманнардан куркып, алардан гафу үтенергә теләмибез. Бетсен канышкыч палачлар", дигән сүзләрне әйтте. Бу сүзләр тыңлап торучы солдатларның йөрәкләренә ярып кирде. Дошманнар артык чыдап торырлык хәлдән үттеләр дә, шунда ук мәхкүмнәрнең күзләрен бәйләделәр. Кемдер берәү мылтыкларын төзәп торган берничә дистә кешегә карап, кулындагы кылычын селкеп, атарга ишарә итте. Электән хәзерләнеп торган куллар берничә секунд эчендә винтовкаларын көйләп алдылар һәм бер юлы берничә дистә пуля һавага яңгыратып, мәхкүмнәргә каратып атылды. Мәхкүмнең "Яшәсен эш
деген сүзләре тәмам булмый бүленеп калды. Җир өстендә үзенең шәүкәтен мәңге саклау өмете белән яшәгән кара кешенең каһәрле хөкеме урынына җиткерелеп, мәхкүмнәрнең башлары түбән салынып төштеләр. Саклык яки гыйбрәт күрсәтү өчен генә китерелеп, бу авыр һәм канлы күренешне карап торучы меңләгән солдатларның йөрәкләре кагып, теге мәхкүмнәрнең җәзасы аларның үз гәүдәләрен чолгап алгандай булдылар. Аларның иң соңгы минутта әйткән сүзләре, пуля тавышларын җиңеп, колак төпләрендә яңгырап, бу күренешне мәңге онытылмаслык иттереп сөйләп торгандай эз калдырдылар. Солдатлар үзләренең ни өчен йөрүләрен, кемгә хезмәт итүләрен, мондый авыр күренешләрне карарга ни өчен китерелүләрен уйлап өлгермәс борын, һәрберсенә үзләренең роталары белән килгән юллары белән кире китәргә команда бирелде. Алар кайтырга кузгалганда, ай моңсу сары төскә чылганып, батарга хәзерләнгән сымак буларга карый. Шуның белән бергә көнчыгыштан яңа атып килә торган таңның нурлары ниндидер өметләр биргән кебек, үзенең яктысын минут сайын арттыра бара иде. Ай бата, таң ата. Шушы ике күренеш уртасында калган солдатлар зур вакыйгаларны артка калдырып алга киттеләр. Сүзсез генә төрле уйларга чумып, шәһәргә якынлаштылар. Булар шундый уйлар белән шәһәргә кергәндә, шәһәр тирәсендәге завод-фабриклар кычкырып эшчеләрне эшкә чакыралар иде. Үзләренең теләкләренә каршы йөреп арып кайткан солдатлар кояш чыккан вакытта казармаларына кайтып керделәр һәм буларның бөтен хәрәкәтләрен тикшереп, җентекләп торучы шымчыларның барлыгына карамастан, үз араларында булып үткән эшләр хакында сөйләшергә керештеләр. Алар яшерен рәвештә генә, аларны нигә булай аталар? Каршы торырга кытырталар икән. Кемгә каршы торырга? Билгеле инде, хөкүмәткә каршы торырга. Ни өчен алар үләргә дә риза булалар соң? Шулай инде. Ныклап тикшергәч белербез әле. Дигән сөаль һәм җаваплар белән әле генә булып үткән канлы күренешнең мәгънәсен аңларга һәм шуңа җавап табу юлын эзләргә керештеләр. Аларның күз алларында теге өчәүнең гәүдәләре асылып, солдат иптәшләр дигән сүзләрне кабатлап торган кебек була. Шуның өчен солдатлар бер-берсенә шушы сөальләрне бирәләр иде. Шәһәргә каты тәртип кую, тентү һәм арестлар мәмләкәткә хыянат итүдә гаепләнгән кешеләрне атып, башкаларга гыйбрәт күрсәтүләр белән генә халыкның авызын томалап, йөрәкләрендә янган утларны сүндерә алмадылар. Теге 3 кешене атканнан соң тагы яшерен кәгазьләр таратып өлгерделәр. Солдатларны бик нык күзәтеп торуга карамастан, ул яшерен язуларның берничәсе солдатларның кулына төшеп, нәрсәләр язылганлыгы телдән телгә сөйләнеп, таралып та өлгерде. Анда палачлар безнең кайбер иптәшләребезне үтереп, кулларын канга буяп, безнең йөрәккә курку салмакчы булдылар. Безнең арабыздан югалган бу иптәшләрне без мәңге онытмау белән бергә көрәшне тагы да арттырырбыз. 3 кеше урынына меңләгән көрәшчеләр барлыгын, аларның йөрәкләре ялкынлы ут белән тулы икәнен сатлык җаннар исләреннән чыгармасыннар. Саф күңелле кешеләр, эшче һәм крестьяннар өчен көрәшүче кешеләрнең ни өчен көрәшүләрен аңларлар. Вакыт килү белән кулларындагы коралларын эшче крестьяннарның дошманнарына карап төзәрләр. Без иптәшләребезнең, эшче крестьян солдатларының дошманнары кем икәнлекләрен белеп, моннан соң коралны шуларга каршы тотуларына ышанабыз. Иптәшләр, эшче крестьян солдатлары, сез үзегезнең алданып йөрүегезне аңлап, үзегезнең файдагыз өчен
Азатлык өчен көрәшүчеләрнең, шул юлда җаннарын фида итүчеләрнең үзегез кебек эшче крестьян балалары икәнен, аларга каршы туру, үзегезгә каршы туру булган аңларга тиешсез. Байлар файдасын күзәтеп, безнең каннарыбызны ичкән кара түрәләрнең һәм сезнең башлыкларның язмышлары сезнең кулда икәнен бер минутта истән чыгармагыз. Алар үзләренә каршы көрәшүчеләрне мәмләкәткә хыянат итүчеләр дип сезне алдамакчы булалар. Сез аларның бу сүзләренә ышанып җанлы корал булып тормагыз. Аларның безнең иптәшләрне атулары, төрмәләргә ябулары сезгә гыйбрәт булырга тиеш. Аларның шул эшләренә каршы без җаннарыбызны фида итәргә әзербез. Шул көрәш вакытында сез безнең сафта булырга тиешләрсез. Бетсен канычкыч залимнәр, яшәсен безнең берләшкән көчебез, дигән сүзләр язылган иде. Бу сүзләр электән икеләнеп йөргән солдатларның күңелләренә дә ут салды. Бик күбесе буларның сүзләре чынлап та дөрес бит. Без үзебезнең туганнарыбызга каршы барабыз. Аларның көчләрен бетереп, дошманнарга көч бирәбез, дигән уйга төштеләр. Бетмәс эз калдырган теге шомлы төн солдатларның йөрәкләрендә гәүдәләнеп калды. Моңарчы бер нәрсә дә аңламый йөргән солдатлар да хәзер бу эшләрнең мәгънәсен аңларга тели башладылар. Аларның колак төпләрендә үтерелгән мәхкүмнең дошманнардан куркып гафу үтенергә теләмибез. Бетсен канычкыч палачлар, яшәсен эшче крестьян, дигән сүзләре һаманда тәкрарланып яңгырап торган кебек була иде. Вахит хәзер Нурый Сагыйтовның әйткән сүзләренең мәгънәсен аңлый башлаган кебек булды. Ул үзенең моңарчы аңламый йөрүенә, Сагыйтов белән күбрәк сөйләшми калуына үкенә башлады. Аның хәзерге көндә кайда икәнен беләсе, аны күреп сөйләшәсе килде. Ләкин хәзер ул үтерелгәндер инде. Аны мәңге күреп булмас. Әллә ул үлмәгәндер, төрмәдәдер, дип уйлап, аны күрүдән өмет өзде. Мәҗит Гафури. Тормыш баскычлары. 11-нче бүлек. Тормыштагы яңа сүзләр. Бик күп солдатлар кебек вакыт та дөньяда урыслар бар да, мөселманнар бар дип уйларга өйрәнгән. Башка көчләрнең барлыгын белми йөргән иде. Шушы вакыйгадан соң вакыт урыслар белән мөселманнар арасында булган аңлашылмауларның урынсыз икәнен, булар арасында байлар һәм алар яклы кешеләр булып, тагы бер төрле халыкның аларга каршы көрәшүен ишетә һәм күрә башлады. Ул элек бу көрәшчеләрнең нинди исемдә йөрүләрен белми иде. Теге яшерен кәгазьләр аркылы солдатлар арасына таралган сүзләрдән ул көрәшчеләрнең социалистлар исемендә йөрүләрен белде. Вахит өчен бу яңа иде. Социалистлар. Бу сүз аңа беренче ишеткәндә кызык та, матур да булып күренде. Бу үзләре күренми йөргән яңа исемдәге курыкмый торган йөрәкле кешеләрне күрәсе килгәндәй булды. Нурый Сагыйтовның да шулар яклы булып эшләгәнен уйлап алды. Кайберәүләр шул ук социалист дигән сүзгә партия дигән сүзне кушып сөйли башладылар. Вахит өчен бу сүздә яңа иде. Әнә шул социалист партиясындагы кешеләрнең эшчеләр һәм крестьяннар яклы булып, байларга, начальникларга каршы чыгуларын,
аларның үлемнән дә курыкмый торган кешеләр булуын аңлый башлады. Берничә көн элек теге шомлы төндә үтерелгән кешеләрнең дә шул социалист булулар өчен атылулары Нурый Сагыйтовның да шулар белән бер фикердә булып, бергә эшләп йөрү өчен арестовать ителеп, җәзага эләгүен аңлады. Көннәр үтү белән бу сүзләр аның йөрәгенә сеңә барды. Берничә көннән соң солдатлар арасында тагын да яңа хәбәр таралып, теге сандыкларыннан серле китаплар табылган Ефимов белән Кузнецов дигән солдатларның дисциплинарный ротага җибәрелүләре. Нурый Сагыйтов белән бергә берничә кешенең военно-окружной судта эшләре каралып, Сагыйтовның 10 ел крепостька ябылырга хөкем ителүләре ишетелде. Сагыйтов социалист булган икән. Ул шул партияда булып, эшчеләр тарафыннан басылган нәрсәләрне солдатлар арасына таратып йөргән имеш. Аның кулыннан шундый нәрсәләр алынган икән. Дигән сүзләр таралып, бик күп солдатларны хайранга калдырды. Солдатлар Сагыйтовның шундый авыр җәзага хөкем ителүен нинди әйбәт җегет иде, мискин, әрәм булган. Солдат булгач андый эшкә катнашмаска кирәк иде. Ник катнашмаска? Әллә солдатның җаны юкмы? Молодчина җегеткә, ул безнең өчен көрәшеп авырлыкка төшкән, дигән сүзләр белән каршы алдылар. Бу сүзләр, бу хәбәрләр Вахитка бик нык тәэсир итте. Нурый Сагыйтов социалист булган икән. Шуның өчен бер нәрсәдән дә курыкмый көрәшеп, шундый авыр җәзага дучар булган икән дип уйлап, аны күз алдына китерде. Дисциплинарный рота, социалист, крепость, партия. Бу сүзләрнең һәммәсе дә Вахит өчен дә, аның янындагы башка солдатлар өчен дә яңа сүзләр булып ишетелү белән бергә, тормышның яңа баскычлары булып күренделәр. Бу сүзләрнең артында тормыш өчен көрәш дигән фикер ялтырап, бер якта байлар, начальстволар, жандармнар, кораллы кара көчләр тезелеп, аңа каршы простой, ләкин үткер һәм җаннарын шул юлда фида итәргә хәзер торган кешеләр тезелеп торган кебек булып, күз алдына килделәр. Шулай итеп, бу яңа сүзләр ниндидер бер яңа тормышка маяк төсле булып күренү белән бергә, күңелләрдә бетми торган эз калдырдылар. Көннәр үтү белән шомлы төндәге кешеләрне ату вакыйгаларының, шул көннәр эчендә хөкүмәткә каршы торучылар турындагы төрле авыр хәбәрләрнең тәэсире азаеп, солдатлар арасында иске тормыш эзенә төшеп, кара көчнең җиңгәне күренгән кебек булса да, күңелләрдә борынлап калган яңа уйлар, яңа сүзләр төрле сәбәпләр аркылы тамырланып, кар астыннан чыккан кара җирдә башлап күренгән беренче яшел үләннәр кебек үсәргә йөз тоттылар. Кайдандыр өрелгән рух, кайдандыр таратылган агитация, язгы җылы яңгыр кебек аларны үстерергә ярдәм итте. Эшчеләр һәм гади гражданнар белән гаскәри халыклар арасында мөнәсәбәт, багланыш булмауга төрле чаралар күрелүенә карамастан, төрле юллар аркылы һаман имеш-мимеш хәбәрләр таралып, кабынган фикерләрнең сүнмәвенә сәбәп булып килде. Кайсыдыр бер офицерда денщик булып, борынгы кара куллар кебек хезмәт иткән бер солдат, ул офицерга кичләрдә җыелган башка офицерларның эчеп, кызып алганнан соң патшага, самодержавиягә һәм байларга, алпавытларга каршы эшләгән яшерен типографиялар табылуын. Шул аркада берничә хәреф җыючылар кулга алынсалар да, башлыклары кулга эләкмәвен теге офицерларның
Ул мерзавецларны тоқымнарын қалдырмай кисәргә кирәк. Алар халыкны кытыртып хөкүмәткә каршы баш күтәрмәкче булалар. Ул сволочларга көн күрсәтергә ярыймысың? Аларның тамырларын корытырга тиеш. Солдатлар арасына аларның фикерләре таралмасын өчен ул дуңгыз солдатларны тагы да кысарга кирәк. Алар әле безнең кадерне белмиләр. Шабаталы крестьян малайларына аң керә башласа, алар түргә сикерә башларлар, дип гайрәт ыруларын кайтып сөйләде. Икенче бер солдат каравылда торганда шунда якын бер йортта тентү булып, әллә кемнәрне арестовать итеп китүләрен, арестовать ителүчеләр белән итүчеләр арасында атыш булуын һәм аларны алып киткәндә аларның берсе «Долой канычкычлар! Долой самодержавиянең ялланган тупас кыллары! Яшәсен аларга каршы көрәшүчеләр!» дип кычкыруын, аның шул сүзләре өчен жандармнар тарафыннан мылтык түтәсе белән кыйналуын үз күзе белән күрүен хәбәр итте. Өченче бер солдат кайдадыр бер эшче белән очрашып, шул эшченең «Без җәберләнеп куллыкта асралган, караңгылыкта, аңсызлыкта тотылган эшче крестьяннарны азатлыкка чыгарганчы көрәшәчәкбез. Безнең беребезне тотып үтерәләр икән, артта меңәрләгән иптәшләр кала. Без аларның һичбер җәзаларыннан курыкмыйбыз. Безнең каннар түгелгән җирдә революция үсәгенә барыр. Караңгы авыллардан килгән, әле һаман куллыкта яшәгән яшь крестьян балалары моны аңламасалар да, бара торгач аңларлар. Шуның өчен без солдатларны үзебезнең иптәшләребез дип карыйбыз. Аларның аңсызлыклары аркасында гына безгә каршы килүләрен белеп, аларга ачу белән карый алмыйбыз, дип сөйләгән ялкынлы сүзләрен кайтып әйтте. Шундый юллар белән яшерен генә булса да, яшерен партия хакындагы әйберләр, аларның тоткан юллары яңа фикерләр, яңа сүзләр белән өстәлеп, солдатлар арасында төрле уйлар тудырырга сәбәп була барды. Электән һәммәсе дә бер уй, бер фикердә булып, патшага итагать итәргә ант иткән, бер кашык каннары калганчы хезмәт итәргә Коръән, Инҗил үбеп гахет биргән солдатлар арасында фикер башкалыгы сизелә башлады. Хәзерге тормышка карашлар төрлечәгә әйләнде. Борынгы изге дип уйланган нәрсәләргә, зур дип йөртелгән кешеләргә караш үзгәрде. Борынгы сүзләргә буржуазия, самодержавие, палачлар, демократ, политический, рабочая партия кебек яңа сүзләр өстәлде. Солдатларның кайберәүләре борынгыча туң киенчә калып, искелек яклы икәнен белдерделәр. Кайберәүләре безнең өчен теләсә нәрсә булсын дигән кебек тик йөрделәр. Кайберәүләр бөтен күңелләре белән яңа фикердә булып, бу көнгә чаклы килгән тормышка кырын күз белән карап, власть тарафыннан эшләнгән эшләргә дошманлык, аларга каршы торган теге яңа кешеләргә дуслык уе белән йөри башладылар. Вахитның фикере соңгылары ягында булды. Ул үз фикерендә булган солдатлар белән якынлашып, бу уйны изге уй дип күңеленә беркетте. Алар кемнәрнең нинди фикердә булуларын аңлап, үзләренә каршы фикердә булган кара эшле солдатлардан саклану юлын тоттылар. Шулай итеп, солдатлар арасында яшерен уйлы, яшерен оешма тарафдары булган бер төркем хасил булды. Буларның эшләрендә форсат чыксын иде дә, эшче крестьян дошманнарын шушы штыклар белән бәреп төшерәсе иде. Аларга каршы йөргән көрәшчеләрнең ярдәмнәренә җитешәсе иде. Үз иркеңнән башка шушы дошманнарга хезмәт итеп йөрү авырлыгыннан азат буласы иде, дигән теләкләр кайнаша
яшерин утлар яна иде. Мәҗит Гафури. Тормыш баскычлары. 12-нче бүлек. Яз бәйрәмнәре. Яз җитте. Җир үзен каплап торган ак күлмәк кебек карларны өстеннән җыртып ташлап, май айын каршы алыр өчен яшел үләннәр белән бизәнде. Җанга ягымлы, дөньяга хәят бирә торган кояш нурлары калын стеналы төрмәләрдән, эшчеләр тора торган подваллардан башка һәммә җиргә кирип, уйнаклап, кешеләрнең күңелләре белән шаяра башладылар. Кешеләр дә өсләрендәге киемнәрен алмаштырып, җиңел, матур киемнәргә төренделәр. Тик гомергә эшләүчеләрнең генә һаман шул майга катып ялтыраган киемнәре өсләрендә калды. Күңелләр кырга, хәл җыярга ашкындылар. Байлар, баярлар йортларында үзләренең именияларына, дачаларга китү хәзерлекләре күреп, җәй буе шунда тору, көннәрне күңелле үткәрү уена төштеләр. Эшче хезмәткәрләр матур май айының берничә көнен генә булса да иркен һавага чыгып, яшеллек арасында йөреп калуны уйлап, календарь кагазларын актарып, кайсы числоларда бәйрәм булу көннәрен карарга керештеләр. Моны патша туган көн, моны патшаның хатыны исемләнгән көн, моны патшаның баласы туган көн. Булар барысы да кызыл белән басылганнар. Шул көннәрдә бөтен Русия халкы бәйрәм итәчәк. Шул көннәрдә шәһәр урамнары аклы, күкле, кызыллы төсләрдә кушылып ясалган флаглар белән бизәлеп, аларга хөрмәт итәчәк. Моны шул көннәрдә генә эшче, хезмәткәрләр дә ирекле рәвештә кырга чыгып, хәл җыеп алачаклар. Аларның бөтен җәйгә ала торган отпускылары шул кызыл төсле календарь битләрендә генә тора. Патшаның, хатын балаларының туган көннәренә багышланып бәйрәм ителә. Җәй шатлыклары шулар белән багланып йөри. Солдатлар да бераз гына тын алып калу өчен бу бәйрәмнәрнең булуын көтәләр. Башка бәйрәмнәр булмагач, шулай көтми туры килми. Чөнки аларның да бәйрәмнәре шуларның туулары белән бәйләнгән. Аларның шатлыклары бөтен халыкның шатлыклары булырга тиеш. Бу мәҗбүри канун булып куелган. Мәҗит Гафури. Тормыш баскычлары. 13-нче бүлек. Көтелмәгән бәйрәм. Иртәгә 1-нче май. Һәр кемнең күңеле матур май айы башларын, бигрәк тә аның 1-нче көнен елмаеп көтә. Бигрәк тә эшчеләр 1-нче май көнен үзләренең бәйрәмнәре итеп каршы алырга хәзерләнәләр. Аларга һәрбер 1-нче май көне берәр җиңеллек бирер кебек сизелә. Икенче яктан 1-нче майның җылы, матур кояшының нурын капларга, аны эшчеләр өстенә порох төтеннәре аркылы гына төшерергә хәзерләнүчеләр дә бар. Моны шуның өчен бу елда иртәгә 1-нче май дигән көннең киченнән үк
шәһәрдә жандармнарның йөртелүе арттырылды. Казармалардагы атлы казаклар урамнарда йөреп, көчләрен күрсәтеп үттеләр. Солдатлар арасында нәрсәгәдер каршы торырга хәзер булып тору чаралары күрелде. Башлыклар гадәттәге көннәргә караганда башкача йөреп, нәрсәгәдер куркып караганнарын сиздергән төсле йөри башладылар. Бу эш солдатларның күңелләрендә бүген нигә булай икенче төрле хәрәкәт бар? Тагын нәрсә булган, нәрсәдән куркалар? Дигән сөальне тудырды. Яшерен генә соралган бу сөальләргә колактан колакка гына иртәгә эшчеләр үзләре бәйрәм итәргә хәзерләнәләр икән дигән җаваплар бирелде. Ул нинди яңа бәйрәм соң? Ул эшчеләрнең 1 майда ясый торган бәйрәмнәре. Аны дөнья эшчеләре ясыйлар икән. Ни өчен алар үзләре генә аерым бәйрәм ясыйлар соң? Чөнки ул 1 май бөтен дөнья эшчеләренең үзләренең теләкләрен эшкә ашырыр өчен берләшүләрен күрсәткән көрәш көннәре. Шуның өчен эшчеләргә каршы яклар аңа катышмыйлар, бәлки бөтен көчләре белән каршы торалар. Нигә каршы торалар соң? Нигә каршы тормасыннар ди? Эшчеләр шул бәйрәмнәре аша бөтен дөнья капиталистларына һәм шулардан төзелгән хөкүмәтләргә каршы баралар. Ул көнне эшчеләр 8 сәгатьлек эш вакыты булуына, бөтен дөньядагы изелгән халыкларның азат ителеп, һәммәсенең дә туганлашуларын, тормыш юллары җиңелләшүләрен теләп, демонстрациялар ясыйлар һәм үзләренең теләкләре хакында сүзләр сөйлиләр. Шуның өчен ул мөселманнарның ураза, Корбан бәйрәмнәренә дә, урысларның Рождество, Пасха бәйрәмнәренә дә һәм патшаларның туган, тәхеткә утырган көннәрендә ясала торган бәйрәмнәргә дә ошамый. Бер халык, бер диндәге кешеләрнең генә бәйрәмнәре түгел, бәлки бөтен дөнья эшчеләренең уртак бәйрәмнәре. Бу бәйрәмнең башында әнә шул яшерен оешмалар, хәзерге режимга каршы баручы суллар торалар икән. Күңелләре яңа фикергә авышкан, эшләреннән көрәшче эшчеләргә якынлык сизгән солдатлар арасында шушы сүзләр яшерен генә сөйләнеп үтте. Электән Корбан бәйрәмен, Мәүлид бәйрәмен генә күргән татар, башкорт һәм электән Пасха кебек бәйрәмнәрне генә күргән урыс солдатларына бу сүзләрне ишетү яңа бер хис тудырды. Әле һаман күңелләре туң булып, көрәшнең асылы нәрсәдә икәнен аңламаган кирерәк солдатлар үз араларында күрәсең әле һаман шул бунтовать итүчеләр бетмәгәннәр икән. Алар патшага гына каршы түгел, бәлки дингә дә каршылар икән. Алар боярны үтереп, үзләре хуҗа булырга телиләр икән. Рәзе Алласыз, патшасыз торып була? Тынычсызлык чыгарып торучыларны бөтенләй бетерергә кирәк иде. Алар халыкны әллә нәрсәләргә котырталар, ширкәүләргә каршы баралар. Имеш, безгә тигез булырга кирәк икән. 5 бармакта тигез түгел. Неужели без әнә теге гололобый татарлар бер нәрсәдә белмәгән чуашлар белән тигез булабыз? Юк, бу булмас. Дигән сүзләрне ачыктан-ачык әйттеләр. Һәм күңелләре белән үзгәреш ягындадыр дип уйланган солдатларга төртеп, солдат булгач, антларга хилафлык итәргә ярамый. Әллә нинди котыртучылар сүзенә карап, үзен пычраткан солдат түгел ул. Безгә ротный командир шулай сөйләде, дип куйдылар. Алар бу сүзләре белән үзләренә каршы булган солдатларны ачуландырып, кемнәрнең ачыктан-ачык бунтовщик ягында булганын ачык белергә теләгәннәр иде. Ләкин аларның явыз ниятләрен белгән солдатлар хәзергә алар белән сүз көрәштерүнең файдасыз булачагын аңлап,
аларның сүзләрен җавапсызга калдырдылар. Тегеләр тагын сүз башлап: "Патша белән чиркәүгә каршы баручылар аңламыйлар алар. Әнә бит, Ефимов белән Кузнецов инде кайтабыз дип торганда, 3 елга дисциплинарный ротага, ә Сагитов дигән татар 10 ел төрмәгә хөкем ителделәр. Берничә сволочы бөтенләй теге дөньяга затылдылар", дип үзләренең күңелләрен җаватып куйдылар. Аларның бу сүзләре дә җавапсыз калдырылды. Тик булар үз араларында: "Алда күрербез әле. Без сезнең кемнәргә ышанып, алданып йөрүегезне беләбез", дип ачуларын эшләрендә калдырдылар. Һәм үзләренең бу бәйрәмгә катнашу түгел, каршы торырга мәҗбүр ителүләрен һәм кара көчләргә таянып, югарыдагы сүзләрне сөйләгән солдатларга каршы җавапсыз калуларын, аларның артык аңсыз икәнлекләрен уйлап кайгырдылар. Вакыт алар бөтен дөньядагы изелгән милләтләрне азат итү юлын тотып, тигезлек өчен көрәшәләр дигән сүзгә бигрәк тә гаҗәпсенде. Чынлап та, дөнья алар теләгәнчә булып чыкса, безнең кебек халыкларга да сан булыр микәнни? Мона бит, әле монда кайбер кара йөрәкләр нәрсәләр сөйлиләр бит әле. Ә инде эшчеләр әйткәнчә булса, без һәммәбез дә тигез булыр идек шул, дигән уйга төште. Һәм иртәгә ниләр буласын тынычсызлык белән көтә башлады. Ул 1 май көнендә теге азатлык өчен көрәшүче эшчеләрне һәм аларны башлап йөрүчеләрнең төркемнәрен, аларның ничек йөрүләрен күрергә тели иде. Ул шул уйларны уйлаганда, теге төндә атылган кешеләр, шул вакыттагы авыр күренешләр, Нурый Сагитовның 10 елга төрмәгә ябылуы һәм башка вакыйгалар артыннан үзенең дә юк кына эш өчен чак кына калуы, шул вакытта зур начальникларның кыланышлары һәммәсе дә тәкрар күз алдыннан үтеп, аның күңелендәге җәрәхәтне авырттырып, аларның үлгән чакта әйткән сүзләре колак төбеннән яңгырап киткән төсле булдылар. Күңеленнән, әгәр дә иртәгә эшчеләр белән бәрелешергә туры килсә, аларга төзәп атмауны уйлап куйды. Шуның өстенә солдатларның да бераз гынасы булса да шулар ягына кушылса иде дә, дошманнарның йөрәкләрен алырлык эшләр эшләнеп ташланса иде, дигән уй аның башыннан яшен кебек үтеп китте. 1 май иртәсендә солдатларны уятыр өчен кычкырткан быргы тавышы Вахитның да солдатка алынып, шушы казармага килгәннең иртәгесен кычкырткан быргы тавышына ошап, начар тәэсир итте. Көндәгенең киресенчә, бүген солдатларны иртә үк урам буйлап төрле көйләр, шулар рәтеннән «Боже, царя храни», «Илаһым падишаны сакла» дигән көйне җырлатып, йөртеп алып кайттылар. Начальстволар бу эшләре белән халыкның, бигрәк тә эшчеләрнең йөрәкләренә курку салып, каршылыклар булган вакытта үзләренең көчләре зур, властьлык итүләре нык икәнлеген күрсәтмәкчеләр иде. Солдатлар урамнарда йөргән вакытларда ук бүген охрананың көчле куелуын, ни булса да берәр эш булу ихтималын уйлап, һәм югарыда бирелгән бойрык буенча башлыкларның шуны басарга хәзерлек күрүләрен аңлап кайттылар. 1 майның кояшлы матур иртәсендә булган бу ямьсез көчләр бәйрәм көнендә урам буйлап үлек баргандагы күңелсезлекне искә төшереп, йөрәкләрдә начар тәэсир калдырдылар. Ни булса да, солдатларның көтүе бушка китмәде ахры. Сәгать 10-нар чамасында Вахитлар казармасындагы солдатларны берничәгә бүлеп, урамга чыккач та, төрле отделениены төрле якка борып алып киттеләр.
Хәзер урамнарда сакчы стражниклар тагы да арта төшкән, һәм аларның йөзләренә зәһәрле ачу чыккан кебек күренә иде. Вахитлар ротасының башлыгы аларга ачулы тавыш белән команда биреп, аларны әллә нинди тар урамнар аркылы шәһәрнең бер як читенә таба ияртеп алып китте. Кораллы көчләрнең ашыгычлык белән китеп баруларын урамнарда капка төпләрендә карап торучы ирекле гражданнар капкаларга кирип, яки бер якка тайпылып турып калдылар. Аларның шулай тайшынып калуларыннан, шикләнеп карауларыннан һәр кемнең бер нәрсә сизенгәнлеге күренә иде. Вахитлар җәяүләп шулай барганда, бер төркем атлы казаклар сөңгеләрен югары күтәреп, кыямәт булган кебек ашыгычлык белән җәяүле гаскәрләрне бер якта калдырып, узып киттеләр дә алдагы аркылы урамның пычмагыннан уңга кирип югалдылар. Бу күренештән Вахитның һәм аның белән бер сердә булган иптәшләренең йөрәкләре кагып куйды. Шул чаклы көчләрнең, эшчеләрнең ел буенча көтеп алган 1 май бәйрәмнәрен басарга баруларын уйлап, күңелләреннән эшчеләргә гайрәт, каршы торырлык көч һәм түземлек теләп куйдылар. Үзләренең мәҗбүри рәвештә бу сафта баруларын исләренә төшереп, бер-берсенә карашып алдылар. Бара торгач, шәһәр читендәге фабрик-заводларның туп-туры булып күккә чыгып торган төрлечә озынлыкта һәм төрлечә юанлыкта булган мөрҗәләре күренә башладылар. Бүген аларның очларыннан көлтә-көлтә булып чыккан, бара торгач бергә кушылып, бер якка авышып сузылып киткән төтеннәр чыкмыйлар иде. Тагы азрак баргач, завод-фабрик биналарының корымланган кара гәүдәләре күренде. Бүген аларның кабыргаларыннан һәр вакытта пых итеп, үзек ак пар чыгарып торган тын юллары эштән тукталганнар иде. Кичә гөрләп турып та, бүген җансыз мәйет кебек катып калган бу мөрҗәләрне, корымнарга манчылган тау булып яткан биналарны бүген булай тын һәм җансыз күрү күңелләргә төрле уйлар төшерде. Аңлы якта булган солдатлар буларга җан һәм матурлык биргән мәгәр эшчеләр генә икән. Мона завод-фабрик хуҗалары һәм аларны яклап йөргән шушы сатлык кешеләр яки аңсызлар килсеннәр дә эшләп карасыннар иде. Ә булар үзләре кыл да кыймылдатмый торып, эшчеләрнең бер көнлек бәйрәмнәренә дә ирек бирмәс өчен каршы баралар. Иләрендә кырын ятып көлеп торган байларга хезмәт күрсәтәләр, дигән уйга килделәр. Тагы әз генә баргач, завод тирәсендәге төрлечә зурлыктагы йортлар төзелгән урамнардан тезелешеп килгән бик күп карашкылар күренде. Аларның иң алдында килгәннәрнең кулларында кызыл флаг булып, ул май кояшына карап җылмайган кебек була. Теге көчле кулларның алга алып килүләре аркасында җилфердәп, җанлылык күрсәтә иде. Ак, күк, кызыл төстән укмаштырылып, ялганып ясалган Романовларның туган, кәләш алган көннәрендә һәрбер капка башына эленеп, җиргә салынып төшкән ала флагларны күреп өйрәнгән кешеләр өчен бу кызыл флаг бик сәер тоелды. Һәм аларның каршында җанланып, буларны да үзенә таба чакырып, эшчеләрнең күңелләрендәге теләкләрен сөйләп торган кебек булды. Бу күренеш Вахитның йөрәгенә килеп бәрелде. Теге яшерен оешма һәм аларның көрәшчеләре тараткан сүзләр исенә төшеп, алар шулар икән. Үзләре бик күпләр икән, ләкин кулларында корал булмаган көенчә ничек итеп шушы чаклы һәм зур кораллы көчләргә каршы киләләр? Үзләре белә торганнардыр инде. Югыйсә күрәләтә утка каршы килмәсләр иде. Барыбер мин аларга түзә батмам,
дип уйлап алды да, янындагы үзенең сердәш иптәшенә күзен төшерде. Аның да Вахит кебек үк авыр уйда икәнлеге йөз сызыкларыннан күренеп тора иде. Бердәйрәк кара киемнәр киенгән бу зур дулкын бер юлы берничә урамнан чыгып, шундагы кичкенәрәк бер мәйданга карап агылдылар. Шул ук вакытта алар ягыннан бик моңлы бер яңа көй тавышы килә. Бу көй моңлы булу белән бергә күңелләргә әллә нинди гайрәт, хәзер кузгалып китәрлек дәрт бирә иде. Ул көйне ишеткәч, бик күп күңелләр йомшарды, бик күп гәүдәләр үзләре бу якта булып, аларга каршы винтовкалар төзәп баруларына карамастан, күңелләре белән теге якка чыгып, кулларындагы винтовкаларын оныттылар. Ул көйдән төрле золымнарның каһәрләреннән сызлану, авыр тормыштан туеп, зарлану белән бергә шул золым, шул авыр тормышка каршы көрәшергә өндәү һәм көрәштә чыдамлы булуга кызыктыру тавышлары бергә чыга. Салмак кына дулкынланып, тирә-якка тарала иде. Бу көй Вахитка май айында сайраган сандугач тавышларыннан да, кырда эшләп йөргәндәге моңлы җыр көйләреннән дә, кеше атна кичләрендә шәкертләрнең бергә җыелып, "Шун адам җәннәттә кирде" дип, Мөхәммәдия әйтүләреннән дә матур, моңлы, күңелле һәм дәртле булып ишетелде. Һәм үзенең тегеләр ягында буласы килеп, бу якны кафирләр фараз итеп, китабел җихадтагы кебек, ләкин башка теләк өчен, башка кораллар белән сугышасы килеп китте. Берничә кызыл флаг артыннан килгән эшчеләр һәм хатын-кызлар бер җиргә килделәр. Теге берничә кызыл флаглар тагы да югарырак күтәрелеп, эшчеләрнең уртасындарак калдылар. Бу күренештән соң йөрәкләрнең тибүләре яшайды, күзләр алга тагы да ныграк тегәлделәр. Вахитларның башлап килгән офицеры гәүдәсен турайта төшеп, шәбрәк атларга команда бирде һәм солдатларны теге эшчеләр җыелган мәйданның икенче ягына таба каратып алып китте. Солдатлар аларга кабырган баруга карамастан, күзләре һаман эшчеләр ягында иде. Шул арада теге эшчеләр арасыннан берсе "Товарищи!" дип кычкырып сүз башлау белән төрле яктан атлы казаклар кылычларын ялтыратып килеп чыктылар да, эшчеләрне төрле яктан камап алырга тели башладылар. Солдатларга эшчеләр тора торган мәйданны уратып алып, цепка тизелергә команда бирелде. Ул арада каяндыр берәү эшчеләргә хәзер үк таралып китәргә, әгәр дә шушы минут эчендә таралып өлгермәсәләр, корал белән таратырга, каршы торучыларны атарга дигән сүзләрне кычкырып җибәрде. Йөрәкләр шаулады. Вахит һәм аның белән бер теләктә булган иптәшләре үзләренең ата-аналарын атарга әмер биргән кебек, шиксез бер авыр хәлдә калдылар. Эшчеләр тиз генә таралмадылар. Бәлки калын һәм югары тавыш белән буларга карап, нәрсәләрдер әйтә башладылар. Шул минутта теге калын тавышлы кеше атлы казакларга карап, эшчеләрне корал белән таратырга команда бирде. Мәйдан буталды. Казакларның селтәгән кылычлары беренче май кояшында ялтырап, төрле якка бутала башладылар. Кайдандыр мылтыклар атылып, һаваны яңгыратып җибәрде. Кайдадыр хатын-кызларның нәзик һәм әрнеп нәрсәдер әйткән тавышлары чыкты. Бик шәп һәм йөрәктән чыккан "Товарищи! Палачлар! Коралсыз эшчеләргә атасыз!" дигән тавышлар тирә-якка яңгырап таралдылар. Эшчеләр белән атлы казаклар бергә буталып аралашып киттеләр. Кызыл флаглар бирелмәс, җиңелмәс өчен талашкан кебек, арлы-бирле селкенә башладылар.
Солдатларга мылтыкларны түзәп, әзер торырга әмер бирелде. Төрле яктан уратылып алынган эшчеләр хәзергә үзләренең җиңеләчәкләрен белеп, төрле якка тарала башладылар. Таралучылар арасында атлы казакларның кылычлары ялтырый һәм салмак камчылар арлы-бирле селтәнәләр иде. Теге кызыл флаглар ахры дошманнар кулына төште бугай. Алар күздән югалдылар. Бу эш йөрәкләргә әрнү салды. Ай тотылып, йолдызлар атылып җиргә төшкән кебек булып китте. Вахитлар ротсына алгарак барып, эшчеләрнең мәркәзе торган җирне уратып алырга куштылар. Икенче якта торган солдатлар да алга атладылар. Казаклар, жандармнар качкан эшчеләрне куып, берничәсен тотып алдылар. Вахитлар барганда, мәйдан уртасында берничә эшчене тотып алганнар да, алар тарткалашкан сайын нагайка белән башларына бирәләр иде. Аларның башларыннан һәм маңлайларыннан чырлап кан агып төшә. Шулар өстенә аяк астында берничә гәүдә тәгәрәп ята. Аларның кайберсе ачулы тавышлар чыгарып селкенәләр. Кайберәүләре һичбер кузгалмый, җиргә ничек авып төшкән булсалар, шул көенчә яталар иде. Шушы авыр күренешкә карамастан, буталышкан һәм күзләрен кан баскан кешеләр һаман чайкалалар. Жан һәм күңел ачуы белән күзләренә ак-кара күренми, берсе өстенә икенчесе һөҗүм итәләр иде. Тирә-яклардагы атлы казакларның сүгенеп, кылычларын ялтыратып селтәнүләре тавышларына аларның менгән атларының арлы-бирле чабып йөргән аяк тавышлары кушылып, ул тавышларга эшчеләрнең ачулы һәм рәнҗешле тавышлары өстәлеп, байтак кына вакытларга чаклы һава яңгырап, иңрәп торды. Вахит һәм аның белән сердәш булган иптәшләре бер яктан эшчеләрне атарга туры килмәвен уйлап шатлансалар, икенче яктан үзләрендә эшчеләрнең дошманнарын атарга ихтияр һәм оешкан көч юклыгын уйлап кайгырдылар. Үзләрен булдыксызлыкта, шушындый авыр вакытта да бергә оешып, дошманнарга каршы тора алмауда, теге мәҗрух эшчеләрнең йөзләренә карарга оялып, күзләрен түбән төшерделәр. Үзләре кеше үтермәсәләр дә, кеше үтерүчеләрне карап, аларга көч биргән кебек торулары күз алларына килеп, вижданнары каршысында калтыранып киттеләр. Нәкъ шул вакытта мәҗрух, яралыларның әле дә аяк өстендә торырлык хәле булган берәүсе солдатларга карап үкенечле тавыш белән: "Эх, вы, товарищи, сез кемнәргә каршы мылтык күтәреп килеп, кемнәрнең йөрәк каннарын агызуыгызны беләсезме?" Тирә-ягын күрсәтеп: "Булар сезнең файдагыз өчен бирелгән корбаннар. Без сезнең өчен көрәшәбез. Сез безнең туганнар", дип әйтеп тә өлгермәде. Бер атлы казак килеп, мәҗрух эшченең өстенә кылычын ялтыратып селтәп җибәргәндә, Вахит кулындагы штыгы белән аның кулындагы ялтыраган кылычын бер якка кагып өлгерде. Вахитның эшченең башы өстендә ялтыраган кылычны кагып җибәрүе азатлык һәм эшче крәстияннәрнең дошманнарына каршы кулындагы штыгын беренче мәртәбә төзәү иде. Вахит теге мәҗрух эшчене саклап калыр өчен күзен кан баскан атлы казакның көч белән селтәгән үткер кылычын читкә кагып җибәргәч, казак Вахитка ачу белән карап: "Син дә шул этләр яклы икәнсең", дип җикеренде дә кылычын Вахит өстенә селтәр өчен югары күтәрде. Ул арада Вахитның артында торган иптәше эшнең кайда барачагын сизеп, штыгы белән теге казак менгән атның ботына чәнчеп алды. Шул секундта ат
üstündәге казагы белән бер якка тайпылып чыгып китте. Тавыш, буталыш һәм җәяүле солдатларның атлы казаклар, жандармнар белән аралашып китүләре аркасында вахитлар да икенче җиргә китеп, башкалар арасына кереп буталдылар. Теге эшче өстенә селтәнгән казак та үзенә каршы ыштык күтәргән һәм менгән атының ботына чәнешкән солдатларның кемнәр икәнен белми калды. Бираздан тавыш басыла төште. Кулга төшкән эшчеләрне төрле яктан камап кулга алдылар да кайдадыр алып киттеләр. Берничә үлек белән авыр яралыларны арбаларга салып икенче якка заттылар. Төрле гаскәри бүлекләргә кайтырга команда бирелде. Мәйдан тынды. Анда 1 май көнендә көрәш теләге белән күтәрелгән кызыл флагларның йыртык кисәкләре һәм үзләренең соңгы сүзләрен әйтеп үлгән батыр көрәшчеләрнең йөрәкләреннән аккан кызыл каннары 1 май кояшы каршында ялтырап торып калдылар. Күңелләре белән көрәшче эшчеләр ягында булган солдатлар берничә кешене тереләй җиргә күмгән кебек авыр һәм күңелсез бер хәлдә, инде эшнең асылын белми яки белеп тә эшчеләргә каршы торучылар, яудан кайткан сунарчылар кебек күңелле рәвештә казармаларына кайтып киттеләр. Вахит бүген үзенең эшчеләргә каршы баручылар сафында булуына үкенсә дә, бер эшчене йырткыч казакның кылычыннан саклап калуын уйлап шатланды. Урыны килгәндә, дошманнарга каршы торырга батырлыгы җитәчәген хәтеренә китереп, гайрәтләнеп куйды. Май бәйрәме кызыл флагның җиңелүе белән бетсә дә, бу канлы көрәш һәм эшчеләрнең гайрәт белән каршы туруларын күрү солдатларның күңелендә бетмәс эз. Уңга, сулга киткән ике юл, бер-берсенә дошман булып көрәшә торган ике сыйныф барлыгын сызып калдырды. Алда тагы да зур көрәшләр һәм авыр тормыш баскычлары аркылы ирешелә торган ирекле көннәр ялтырап күренгәндәй булды. Мәҗит Гафури. Тормыш баскычлары. 14-нче бүлек. Борынгы һәм иң соңгы хатлар. Вахитның әти-әниләреннән беренче еллардагы кебек 10-15 көн сайын хат килеп тормаса да, һаманда ай сайын дип әйтерлек хатлар килеп тора. Ул хатларның берничәсен бергә чагыштырып карасаң да, һәммәсе дә берсе икенчесенең копиясе кебек бер төсле булып чыга иде. Бу хатларның һәрберсе Әл-Хат Нисфел Мулакат дип башланганнан соң иң элек Вахитның әтисе Галләм абзыйдан, әнисе Фәүзия җиңгидән, сеңелесе Мәрьямнән сагынып, саргаеп бер күрергә зар-интизар булып әйтелгән сәламнәр белән чыбарлана. Алардан соң бөтен кардәш ырулары күршеләре исеменнән әйтелгән хәер фатихалар үтенү белән сузылып китә иде. Хатның 1-2 бите шундый сәлам әйтүләр, хәер дуга үтенүләр белән тулганнан соң, һәрбер хатның ахырында әйтергә онытканбыз икән. Гайнетдин бабагыз авырып вафат булды. Алла иманын юлдаш итсен. Сахиб Гәрәй кызы Халимәне Түбән очның Галәү малае Шәмсетдингә кияүгә бирделәр. Никахлары булды. Шәмси җиңгәңнең баласы булып, Алла бирде дип исем куштырдылар. Пешәнгә төштек. Шарлаклы башындагы шабыннан 40 шүмәлә чыкты. Бик яшел көе кибәнгә куйдык. Яңгыр күрмәде.
Бу yıllar bek naşar көрініп тұра. Көптен бірлі яңғыр болғаны yok. Яңғыр тілеп истисқа намазына шығып қарасақ та яңғыр болмады. Игіннер бек нашар, бірер сыйырны сатмай болмас ақыры. Игін хақы көтәрілді. Быйыл игінні көп шәшіп болмады. Баяр жерінің хақын бек юғары қойғанға ала алмадық. Қаллы кішілер алсалар да, біздің кібік кішілер яқын барлық түгіл. Сәхи абзыйыңны баярның урман қарауылшысы атып өтірді. Міскін әскәп жинген итек тұлы баласы білән ятим қалды. Баяр үстіннен сотқа берерге қорқалар. Сотқа берсәң, жирен башқа ауылға ғына сатар да, біздің ауылға бір десәтіне де бермәс дейлер. Өзіміздің башыбызны түрмәдә шірітір дейлер. Ақтау базарында Ахун хәзрәтні ұшыратып көріштім. 20 тиын садақа бердім. Бек ұзақ дұға қылды. Сені сұрашып тұрды. Исән сау қайтса оқуын яңартып, Молла яки мәзин болыр деп сөйләп тұрды. Тәуфиқлы йөріп қайтырға тырышынды балам. Әйтірге ұнытқанбыз екен. Туры бия қылынлады. Қылыны бек матур болып өсіп келе. Деген кебек ауылның өзі үшін бик мөһим болған бірнеше юллык хәбәр язылып, хат тәмам була да, иң ахырында үтініп хат язушы әткәгіз Ғалламеттин Жақфар улы деп қол қойыла тұрған еді. Вахид бірінші елларда бу хатларның һич бір сөзін қалдырмай, інәсіннән жібіне шақты оқып шығып, ахырдағы хәбәрләрні күргәч әсәрленә тұрған болса да, соңғы елларда хаттағы хәбәрләрнең хәбәренә қарап қына әсәрленә тұрған була башлады. Ул элек үзенең остазы Ахун хәзрәттән сәлам килсә, шатлана, үзен әле һаманда кире кайтып, аның алдында дәрес алыр кебек уйлый. Язган хатларында Ахун хәзрәткә сәлам әйткәннән соң бик үтенеп, изге дуга сорый торган иде. Хәзер ул Ахун хәзрәттән килгән сәламнәргә шатланмаган кебек, үзе дә хатында аңа сәлам әйтми, Фатихасын үтенми башлады. Элек баяр җире турында уйламый торган булса да, хәзер аның каравылчылары тарафыннан кешеләр атылуын, җирен барган сайын кыйммәтләтүен ишетеп, ул хакта уйларга киреште. Барган сайын яшерен көрәшүчеләрнең май бәйрәмнәре ясап, кызыл флаглар күтәреп чыгучыларның кем өчен, ни өчен көрәшүләренең мәгънәсен аңлап, теге баярга һәм шундый баярларны яклаучыларга ачуы артты. Ул әтисе язган хаттагы Ахун хәзрәт исән-сау кайтса укуын яңартып, молла яки мәзин булыр дигән сүзләргә дә күлеп карады. Аңа каршы язган хатында мин кайтсам да молла булыр, мәзин булыр өчен кайтмыйм. Үз көчем белән үзебезнең тормышны алып барлык яхшы крәстиян булсам, миңа шул җитә дигән сүзләрне язды да Ахун хәзрәткә сәлам да куймады. Аның урынына Сәхинең баяр ялчысы тарафыннан үтерелүе, баярның һаман үз җирен кыйммәтләтүе хакында кайгыруын язып, хатның ахырын әтиләре аңламый торган шундый сүзләр белән битерде. Ғәлләм абзыйның соңгы хатында Вахидның бу сүзләренә каршы бераз рәнҗеш, Ахун хәзрәткә сәлам әйтмәүгә бераз үпкәләү белдерү өстенә шушы яңа хәбәрләр бар иде. Үзем бу арада әллә нишләп сырхап торам. Көлтәдән кайтканда арбам авып, үрәшә астында калып билемне имгәткән идем. Ахры шуның шаукымы калды. Соңра мәгълүм булсын, Мәхмүд Сабит авылына мулла булырга приговор җыйды. Безгә килеп китте,
безнең Мәрьямне сората. Без бик шатландык, ләкин синең кайтуыңны көтәргә куштык. Мәрьям бәхетле бала инде. Ходай сиңа да исән кайтырга насыйп итеп, шатлыклы тойларны бергә күрергә язсын. Вахит бу ике хәбәрнең һәр икәүсенә бик кайгырды. Авыруыңны ишетеп бик кайгырдым. Авыруың артык көчәеп китмәс борын, Кызыл Яр авылының больницасына барып күренеп кайт. Мәрьямне мин кайтмый торып Мәхмүткә бирергә вәгъдә куймагыз. Кайткач киңәш итәрбез. Мулладан башка да урын бетмәгән әле, дигән сүзләр белән җавап кайтарды. Бу хат Вахитның авылына кайтыр алдыннан язган иң соңгы хаты иде. Мәҗит Гафури. Тормыш баскычлары. 15-нче бүлек. Туган илгә таба. Йөз 91-нче елның көзенә таба. 190-нчы елда хезмәткә алынып килгән солдатларга кайтырга дигән приказ чыкты. Күптән көтелеп алынган бу хәбәр берничә ел иректән мәхрум булып торган солдатларны шиксез шатландырды. Мәгәр казарма тәрбиясе алып начальство кушуы буенча гына йөреп тупасланган, тормышның төрле тармакларын һәм үзләренең кем файдасына хезмәт итүләрен аңлап өлгермәгән солдатлар бу хәбәрне патшаның һәм аның зур чиновникларның мәрхәмәтләре кебек иттереп каршы алдылар. Тормышны аңлый башлаган һәм үзләренең теләкләренә каршы хезмәт итүләрен белеп өлгергән солдатлар хәзер үзләренең коллыктан ышкынуларын күз алларына китереп, алдагы ирекле тормышны уйлап шатландылар. Зур станцияларда гына түгел, һәрбер разъездда да сәгатьләрчә туктап, ашыгыч поездларның үткәнен көтә торган озын состав шушы ике фикердә, ике төрле шатлыкта булган солдатларны төяп, әкрен генә кузгалып алга китте. Туган илгә карап иркен кырга чыгу күңелләргә әйтеп бетермәслек киңлек биреп җибәргәндәй булды. Бераз вакыткача солдатларның күзләре артка авып кала торган күренештән аерыла алмады. Килгән вакытта карап үткән баяр йортлары, алпавыт урманнары, аларның иркен басулары белән бер рәттән борынгы салам түбәле, тыгызлашып тутырылган каралтылар белән тулган авыллар берәм-берәм артка кала башладылар. Поезд алга барган сайын күңелләрнең иркенәю арткандай булды. Гәүдәләр тоткыннан котылып иркенәйгән кебек, күңелләр дә әллә нинди бер төрле мәҗбүри авырлыктан ышкынып, киләчәкне уйларга керештеләр. Берәүләр алдагы тормыш планын уйлады, берәүләр үзенең туган илен, андагы кардәш ырулары белән күрешүләрен күз алларына китерделәр. Кайберәүләре теге баяр җирләрен, ярлы крәстиян авылларын күреп, үткән авыр күренешләрне күз алларына китереп, җир су хакында, шәһәрдә үзләре күреп үткәргән яшерен көрәшчеләр турында сөйләшергә керештеләр. Шушы мөнәсәбәт белән ата-аналары авыр тормышта булган солдатлар илгә кайткач ничек итеп ул авыр тормыштан чыгу юлларын эзли башладылар. Аларны илләрендә авыр тормыш, җирсезлек, малсызлык, төрле яктан җитешсезлек каршы алырга көтеп торгандай булып күренде. Салам түбәле өйләре бер якка авышкандыр. Тәрәзәләре ватылып, карындыклар куелгандыр. Әнисенең өс башы сәләмәдер.
тузгандыр кебек булып күз алдыннан үтә башлады. Шулай итеп, илгә кайту бер яктан солдатларны шатландырса, икенче яктан аларны тирән уйга батырды. Вахит солдатка алынып шушы юллар белән үзенең кайда барачагын белми барганда, теге озын чәчле Нурый Сагыйтовка башлап очраганда, үзенең солдат хезмәтен бетереп, авылга кире кайтуын, кайтканнан соң тагы мәдрәсәгә кирип, кәфир куллыгында йөреп карайган күңелен агартуын, укулар яңартып, бер авылга мулла булып, гышыр садака алып, аш суга йөреп, ил өстендә хөрмәт күрүен, матур гына бер кызга өйләнүен уйлап күңелен баса иде. Ләкин хәзер аның бу уйлары һәммәсе дә тәмсезгә әйләнгән кебек, тормыш баскычлары аның бу уйларын җимергән кебек булып күренде. Аның борынгы тәмле уйлары урынына икенче уйлар урнашып, теге уйларын, борынгы хыялларын кысрыклап бәреп чыгардылар. Шуның өчен ул хәзерге көндә туган иленә кайтып баруында электә уйлап йөргән матурлыкларны таба алмады. Шуның өчен үзенең янындагы иптәшләре белән җир, су һәм аларның кемнәр кулында булуы хакында сүзгә керешеп, күңеленең тулмаган пишмакларын шул сүзләр белән тутырырга тырышты. Башлары төрле уйлар белән чуалган солдатларны төягән поезд шәһәр һәм авылларны артта калдырып, һаман алга китте. Илләренә якынлашкан кайбер солдатлар үзләре белән берничә ел авырлык күргән иптәшләре белән күрешеп, төрле станцияларда төшеп кала башладылар. Алар урынына икенчеләрне утыртып, поезд һаман алга китте. Вахит та үзенең берничә иптәше белән солдатка киткән вакытта утырып киткән шәһәргә җитеп, алга китәчәк иптәшләре белән күрешеп, хат язышып торырга вәгъдә биришеп аерылышканнан соң, шәһәрдә берничә генә сәгать тордылар да, үзләренең якташларын табып, арык атларга утырып, авылларына карап юлга чыктылар. Шәһәрдән чыгып, бераз баргач та су буйларында, тау асларында сибелеп утырган авылларны үтәргә туры килде. Көзге озак яңгырлар астында ятып күшеккән бу авыллар Вахитка боек, күңелсез, җансыз булып күренделәр. Авылларның салам башлы өйләре арасыннан өскә чыгып, сирәеп торган кое баганалары мәдрәсәдә укыган Мәнҗәникны искә төшерде. Көзге яңгырлар астында биршәеп суга барган хатын-кызларның кәкрек янтәләре сугыш кораллары дип өйрәтелгән ук җәяләрне хәтерләтте. Басулардагы вак-вак шакмакларга бүленгән җир өстендәге чибик һәм сирәк кенә камыллар аларның хуҗаларының авыр тормышларын күз алдына китерде. Вахитлар шуның кебек бер төсле тормышта, бер төсле күренештә булган берничә авылларны артта калдырганнан соң, үзләренең туган авылларына кайтып җиттеләр. Вахит үзенең туган авылын читтән күрү белән, шунда кайтуына ышанмаган кебек булып аптырап китте. Электән аңа читтән караганда бик матур күренгән авыл, хәзер ямсызләнгән, моңаеп торган, җиргә батарга хәзерләнгән кебек тәбәнәк, тирес оясы кебек күңелсез күренде. Элекке вакытта бик биек һәм мәхәббәт булып күренгән мәчет манарасы бер якка таба авышкан, тутыгып, күгәреп беткән, аварга торган багана кебек булып күзенә бәрелде. Читтән караганда шул күренештә булган авыл эчендәге ата-анасы, кардәш арулары, күршеләре һәммәсе дә рухсыздыр, күңелсездер кебек булып тоелды. Авыл тирәсен әйләндереп алган басу киртәсе, бер якка авып төшкән басу капкасы ташландык йорттагы тузган үрмәкүч аулары кебек ямсыз күренде. Алар авылга керү белән яңгырлы салкын көн булуына карамастан,
ялан аяк тышта йөргән йыртык күлмәкле малай: "Солдатлар кайтып киләләр!" дип кычкырынып алга йөгерде. Аның бу ачы тавышын ишетеп, аварга торган капкаларның ишеннән берничә кешенең чүбекләре чыккан мискин бүрекләре һәм тәрәзәләрдән башларына иске яулык бәйләгән чырайсыз хатыннарның битләре күренде. Башта бу бүрек ияләре вакытларга карап, таныр-танымас аптырап торган кебек тордылар да, араларыннан берсе: "Бәй, бу вакыт түгелме соң?" дип кыяр-кыймас кына алга атлап килеп күреште. Аның артыннан башкалар да килеп үзләренең кулларын төрттеләр. Бу күренешне күргән башкалар да берәм-берәм чыгып, вакытларны сырып алып күрешеп, аларның үс башларына текәлеп карап, кәмит караган сыман бер хәлгә төштеләр. Берничә малай бердән: "Галләм бабайлардан сөенче алырга!" дип алга йөгерделәр. Берничә минут эчендә авылның тын урамы җанланып китте. Күгәргән пыялалар аркылы карап торган кешеләр урамга чыгып, ашыгычлык белән вакытларга каршы төштеләр. Аларның алга баруларына маник булдылар. Вакытлар бу халык дулкынының ичендә калып, бик әкренлек белән алга юнәлделәр һәм төрле яктан яудырылган: "Исән кайттыңмы? Сагындыңмы? Нинди үзгәргән, танып та булмый" дигән сөальләргә җавап биреп бетә алмый, вакытларның капка төпләренә килеп җиттеләр. Вакытка каршы иң элек Галләм абзый чыкты. Ул шиксез каушаган яки артык шатланганлыктан шикмәненең бер җиңен кия алмый аптырауда калган көенчә капканы ачып, Вахит белән килеп күреште. Аның артыннан бик ашыгып Фәүзия җиңги чыкты да: "Балам кайткан, Вахит, балам!" дип күрешмәс борын ук җылап җибәрде. Фәүзия җиңги кулларын Вахитның кулларыннан алып та өлгермәс борын, Мәрьям чыгып: "Абзый кайткан, Шәкерт абзыкаем, кайттыңмыни?" дип Вахитның уң беләгеннән килеп тотты да, күзләрен яшьләндереп, абзыйсының йөзенә карады. Булар өстенә күршеләре йөгереп чыгып, үзләренең сагынуларын белдертә торган төрле сүзләр әйтеп, Вахит белән күрешә башладылар. Бу күренеш уртасында калган Вахит аптырап киткән кебек булса да, каушау белдермәде. Һәм салкын кан белән генә һәр кем белән күрешеп, теге халыкларны артта калдырып, әти-әнисе һәм сеңлесе уртасында булган хәлдә өйгә кирип китте. Мәҗит Гафури. Тормыш баскычлары. 16-нчы бүлек. Борынгыча тәэсир итмиләр. Вахит өйгә керү белән өй эчендә каушау каты шатлык туды. Сөйләргә теләгән сүзләр күп булса да, сүзне кайдан башлап алып китәргә аптырап калдылар. Шәкерт кийинчә генә солдатка затылган Вахитның төсендәге үзгәреше, башындагы картузы, өстендәге соры шинеле, аягындагы калын табанлы итеге өйдәге кешеләргә аны әллә нинди бер шит кеше кебек иттереп күрсәткәндәй, борынгы шәкерт вакытындагы матурлыгын югалткан, борынгы Вахит икенче бер кешегә әйләнеп кайткан кебек булып килеп басты. Ул өстендәге киемнәрен салгач, кайтадан исәнлек саулык сорашып алганнан соң, тагын да сүзсез калдылар. Ләкин Вахит үзе элек сүз башлап, әтиләренең исәнлек саулыкларын, тормышларын сораша башлап, бу сүзлекне битерде. Ул бу ел күпме иген чәчүләрен,
күпме җирләре барлыгын, боярның җир хакын күтәреп-күтәрмәвен сорашты. Боярларның урман каравылчысы тарафыннан үтерелгән Сәхинең ни өчен үтерелүен сорап алганнан соң уйга калгандай булды. Вахитның әле яңа гына кайтып та, онытылып беткән Сәхинең үтерелүен сорашуы аның әтиләре өчен кызык кына булып күренде. Алар Галләм абзый белән шундый сүзләргә керешеп киткәндә, Фәүзия җиңги белән Мәрьям өлтүрәп йөреп шәй хәзерләп җибәрделәр. Куллары эштә булса, күзләре Вахитта булып, аның һәрбер сүзен йотардай булып тыңларга тырыштылар. Шәй янында сүзләр тагы да төрлеләнә төште. Күрше картлары кирип, сүзләрне тагы да арттырдылар. Үзләренең Вахитны сагынуларын сөйләп, кәфир кыллыгыннан кутылып кайтуына шатлануларын белдерделәр. Вахит үзенең солдатта йөргәндә күргән нәрсәләрне өстән генә сөйләп үткәннән соң, солдатка бару бер яктан ярый икән. Без монда гына йөргәндә бер нәрсә дә белми ятабыз икән. Андагы төрле гыйбрәтләр аңлаган кеше өчен бик күп сабаклар бирә икән. Дигән сүзләрне әйтеп, үзенең солдатта йөреп кайтуы өчен үкенмәгәнен белдерү өстенә ниндидер булар аңламаган серле эшләрнең булганын да аңлатып куйды. Картлар белән Галләм абзый да Вахитның сүзләрен тыңлаганнан соң, «Шулай инде, без монда ятып, бер ни дә белми торабыз. Йөргән кеше һәммәсен дә күрә шул. Йөргән таш шымара шул. Күп яшәгән, ни белгән, күпне күргән, шул белгән», дип аның сүзләрен җөпләп куйдылар. Галләм абзый Вахитның булай ачылып кайтуына шатлануын белдерү өстенә, бик зур михнәттән исән-сау котылды инде. Моннан соң укып мулла булырга язсын, безнең кебек мужик булып калмасын иде инде, дип Вахитка карады. Башкалар да Галләмнең сүзен куәтләп, «Шулай инде, ничә еллар тырышып укыган гыйлем әрәм булмасын иде, без дә аның мулла булуын көтеп кенә торабыз», диделәр. Вахит буларга җавап бирми, сүзне икенче якка бурып, «Йөрү дә, күрү дә кирәк. Шуның өстенә безнең мәдрәсәләрдә түгел, бәлки дөньяның уңын сулын белдереп, аң бирә торган җирдә укырга кирәк икән. Мин солдатта йөреп, шул тәҗрибәне алдым», диде. Аның бу сүзләрен тыңлаучылар аңлап җитмәделәр һәм «Без укымаган кешеләр белмибез инде. Укыган кешеләр кайда да хур булмыйлар шул», дип өстәп кенә куйдылар. Вахит кайткан көнне Галләм абзыйларның өй эче бәйрәм төсен алды. Килеп күрешеп китүчеләрнең саны да булмады. Фәүзия җиңги белән Мәрьям кунак сыйлаудан бушамадылар. Тик кич булгач кына өй эче аулак калып, Вахит белән туйганчы сөйләшеп утырдылар. Иртәгесен иртүк туру белән һәр кем тагы да эшкә керештеләр. Галләм абзый шушы шатлыклы көннәрдә суяр өчен атап куйган симез ту сарыкны суеп ташлады. Фәүзия җиңги аңа булышу белән бергә бәлеш өчен ярма бүрттерү кебек эшләрне эшләргә кереште. Мәрьям өйнең эшен матурлар өчен үзенең соңгы елларда суккан, башлары төрле төсләр белән бизәкләнгән тастымалларын элеп кую өстенә, абзыйсының намаз җиләннәрен, читекләрен, шалмасын, түбәтәен сандыктан чыгарып куйды. Вахит ишек алдына чыгып, андагы сабан тырмаларны карап, малларга пишән салып йөрү белән бергә әле әтисе, әле әнисе, әле Мәрьямгә төрле сүзләр кушып, төрле сөальләр биреп, күңелләндереп йөрде. Өйлә намазыннан чыгуга авылның картлары һәм күршеләре белән бергә муллаларны чакырып кайтырга күрше малайлары йөгертелде. Алар килер вакыт якынлашкач, Фәүзия җиңги Вахит янына килеп ипләп кенә: «Балам, хәзер муллалар, авыл картлары киләләр. Син шушы киемнәреңне ташлап, әнә теге мөселман киемнәреңне киен инде», дип Мәрьям әзерләп куйган киемнәрне киергә тиеш икәнен аңлатты.
Вахит аларны тотып караганнан соң, кара түбәтәйне алып киде дә, башкаларын шиткә этеп, "Булары торып торсыннар әле, алып куй. Мәрьям хәзергә кирәкләре юк", дигән сүзләрне әйтте. Әнисе дә, Мәрьям дә аптырау катыш, "Муллалар алдында булай килешмәс бит", диделәр. Вахит бер дә аптырау күрсәтми, "Мин аларны яшь чагымда күп кидем инде. Хәзергә торып торсыннар әле. Мине көчләмәгез, әни", дип кенә җавап бирде. Галләм абзый ике арага төшеп, "Көчләмәгез инде, хәзер вакыт ничек кирәк икәнен үзе белә торгандыр. Ул бит сабый бала түгел", дип көлеп куйды. Шушындый шатлыклы көндә кадерле кунаклар чакырылганда да киелүдән мәхрүм калган киемнәрне Мәрьям кире кулына алып, төрлесен төрле җиргә илеп куйды. Килгән кунакларның һәр берсе Вахит белән күрешеп, шул ук бер төсле исәнләшү, фатиха кылышу, бер сүзне кабатлаудан соң урыннарга утырдылар. Иң соңыннан мулла мәзин килеп капкадан кергәндә үк төше телләнеп, "Шулай, Галләм, Ходай тәүфыйк биреп, исән сау йөреп кайту бик зур бәхет. Остазлар фатихасын алган кеше һичбер вакытта хур булмас. Инде үзе шулай безнең кебек булырга язсын", дип сөйләнеп өйгә керделәр. Һәм Вахит белән күрешеп, түрнең башына менеп утырып, дога кылганнан соң тагы исәнлек сорашып, нәрсәдер әйтергә теләгән кебек булып, Галләм абзыйга карап алдылар. Галләм абзый ике кулын алдына куеп, "Хәзрәт, арвахлар рухына берәр аят рәхим итсәгез иде", дип Коръән укуын үтенде. Хәзрәт тирә-ягына каранып, тамак кырганнан соң Коръән укырга кереште. Күптән бирле ишетелмәгән Коръән уку авазы Вахитка бик сәер тоелды. Мулланың чалмасы ямшәйгән, авызы чалшайган, тавышы тупасланган төсле. Вахитка борынгы шәкерт булып йөргән вакытта матур һәм ягымлы булып күренгән бу нәрсәләр хәзерге көндә ул ягымлылыкларын һәм матурлыкларын югалткан кебек булып күренделәр. Хәзрәтнең Коръән укуы бик озын тоелып, инде Субханәкә укып җибәрә дигәндә, һаман икенче аятны башлап китүе тыңлап торучыларны ялыктырып, хәзрәткә каршы ачу тудырды. Коръән укылып беткәч, авыз иченнән генә кылынган дугалар да, соңыннан өләшенгән садакалар да, борынгы кебек алда көтелгән зур бәхетләргә ирештерергә сәбәп булган изге гамәлләр төсле булып күренә алмадылар. Вахит бу Коръән уку һәм садака бирүләргә өстән генә карап утырганнан соң, дуга кылганда бер нәрсә дә укымый, бит сыйпаганда бармак очларын иягенә тигезеп алу белән генә канәгать итте. Хәзрәт Коръән укып, дуга кылып биткәннән соң бу эшләрнең ямсезлеген үзе дә сизгән кебек, сүзен дөньяви тормышка борып җибәрде һәм Вахитка карап, "Сез, мулла Вахит, күп җирләрен күреп кайттыгыз. Безнең монда, ягъни мәсәлән, һаман шулай бер төсле барыш әле. Сезнең йөргән җирдә көн күрешләр ничек? Анда да безнең кебек мөселман халыклары бармы?" дигән сөальләрне бирде. Вахит хәзрәтнең сөальләренә каршы, "Анда мөселманнар юк югында, мәгәр бик яхшы халыклар бар. Мөселман булмасалар да һич бер алай сине гаепләмиләр. Көн күрешләр анда да безнең мондагы кебек. Ярлы халыклар авыр торалар, байлар шәп торалар. Шуның өчен бу ике төрле халык арасында бер дә татулык юк", дип бераз гына сөйләп алды. "Шулай инде, бу дөнья тигез түгел шул. Шулай булуның бик зур хикмәте бар. Аны Ходай белми генә шулай әйтмәгән. Байлар булмаса, ярлылар эш таба алмаслар иде. Байлар малның кадерен белмәсләр иде.
Şunun için байларға да Алланың берген нигмәтләренә шөкер итеп, үзләренә төшкән зәкат кебек фарыз гамәлләрне үтәргә, ярлыларга да Худаның бергәненә сабыр итәргә кирәк иде. Дип хәзрәт вәгазь сымак нәрсәләр сөйләп алып китте. Вахид үзенең аңлаган кадәре белеме белән аңа каршы сөйләп китәргә уйласа да, бердән үзенең кичә генә кайтуын, икенчедән монда гына сөйләп бер нәрсә дә аңлата алмавын күңеленнән кичереп, сүзне озакка сузмады. Хәзрәт тә Вахидның рухында нинди дә булса бер үзгәреш барлыгын сизеп, сүзне өстән генә бетерергә тырышты. Шулай итеп, Вахид кайту хөрмәтенә ясалган Коръән укыту мәҗлесе көткән кебек күңелле чыкмады. Шуңа караганда иске йолаларның Вахид каршындагы әһәмияте азайганын күрсәткән бер төстә мәҗлес тәмам булып, барына Фатиха кылу белән кунаклар таралып киттеләр. Мәҗит Гафури. Тормыш баскычлары. 17-нче бүлек. Авыл үзенчә сөйли. Вахитларның кайтуларына берничә көннәр үтү белән авыл халыкларының аларга кызыксынып караулары бетә башлады. Аның урынына яңа кайткан солдатларның һәр берсе хакында бер төрле мөхакәмә итү башланып, алар хакында төрле хәбәрләр тарала башлады. Кайберсе турысында ул бик байып акчаланып кайткан икән. Хәзерге акчасы барлыгын белдермәймеш. Йортыбыз бик искергән, иңелек йортны яңартып алырга кирәк дип әйтә икән. Кем кызын алыр икән инде? Дигән сүзләр чыкты. Икенче берсе хакында солдатта йөреп кайтса да һичбер кытаймаган, һаман борынгы кебек, бер бәхет булмаса булмый шул, дип кимсетеп сөйләделәр. Сөләйман байның хезмәтчесе Шәйбәк турында әдәм танымаслык рәвештә симереп кайткан. Патша икмәге шулай симертә шул. Инде байга кермим, үз көнемне үзем күрәм дип масайып сөйләшәймеш. Дигән хәбәрләр таралды. Халык арасында иң күп сөйләнгәне Вахид булды. Вахид элек шәкерт булып та, хәзер намазга йөрмәве, җомгаларга барса да шалмасыз гына фарызын укыга чыгып таюы, җомгадан соң борынгы кебек Тәбәрәк сүрәсе укымавы, кайбер мәҗлесләрдә әллә нинди яңа фикерләр өстенә патша икмәген ашап тазарып, симереп кайтканнар дигән кешеләргә каршы, патшаның нинди икмәге булсын? Ул иген чәчәмени? Ул үзе безнең икмәкне ашап ята? Дигән авыр гына сүзләрне ышкындырып куюы үзе хакында төрле гайбәтләр тууына сәбәп булып әверелде. Авылның мулласы белән кайбер куштаннары Вахидның сүзләрен арттырып, халык арасында Вахид турында төрле сүзләр таратырга керештеләр. Шуның аркасында ул әллә нишләп бозылып, бинамаз булып кайткан икән. Орысны, мөселманны, барыбер кешеләр инде, дип хәзрәтләргә каршы килгән имеш. Патша безнең икмәкне ашап ятады икән. Патша ник безнең икмәкне ашасын? Ул бит үзе акча ясый. Үзе акча ясатсын да безнең икмәкне ашап торсын имеш. Дигән сүзләр телдән телгә йөри башлады. Вахид хакында таралып өлгергән бу авыр сүзләр Галләм абзый белән Фәүзия җиңгигә дә, Мәрьямгә дә бик начар тәэсир итте. Алар күптән көткән бәхетләренең бер чите җимерелгән кебек булып, Вахидны халыкның тел тешеннән чыгарырга юллар эзләргә керештеләр. Аны борынгы кебек хәлфә ясап,
Өстенә җилән, башына шалма, аягына читек кәвеш кидереп, 5 вакыт намазга йөрүен күрәселәре килеп, урыны килгән сайын үгетләп карадылар. Остазы Ахун хәзрәткә барып күрешеп, хәер дугасын алып кайтырга димләделәр. Кай вакытта эшне һәр кем эшли ул, син укуыңда бул, уку аркасында рәхәт көн күрерсең, дип карадылар. Ләкин Вахид аларның сүзләренә колак салмады. Шалма белән җиләнне кулына алмады. Остазы Ахун хәзрәткә күрешергә бармады. Шуның өстенә солдаттан кайтып бер атна үтүгә күрше авылның учителе белән якынлашып алды. Электән дә халык тарафыннан артык яратылмый, урыска ошый төшкән учитель белән якынлашуы Вахидның әллә нинди бер шикле юлга кергәнен тагы да ача төште. Озак та үтми, ат азгыны тайга ярыр дигән кебек, Вахид урыс кебек бер нәрсә белән йөри башлады. Изгеләрдән кашу ярамас иде. Чынлап та солдаттан бөтенләй бузылып кайткан икән ул җегет, дигән сүзләрне ишеттерделәр. Әтиләре аркылы ишеткән хәбәргә Вахид бер дә ачуланмый, алар теләсә нәрсә әйтсеннәр, минем аларда эшем юк, ул учитель шул сүзләрне сөйләүчеләрнең һәммәсеннән артык булса нишләрсез? Ул кеше өстендә яшәми, балаларга кирәкле нәрсәләр укытып, үз кеше белән көн күрә, аннан соң аның башка яхшы яклары да бар, дип җавап кайтарды. Кич кырын күңелле генә эчелеп утырылган шәй янында сөйләнә башлаган бу сүзләр Вахидның моңарчы үзе өчен борчылып йөргән әти-әнисенә үзенең эш сирен башлап ачып бирүенә сәбәп булып төште. Аның югарыдагы сүзләренә каршы әтисе: "Балам, үз кеше белән көн күрмәгән кем барсың? Моны мин үземне белә башлаганнан бирле эшләп көн күрәм. Син кеше булсын дип укытырга тырыштым. Шуның өчен эшләдем. Әллә безнең төшенмәгән җирләребез бардыр. Синең борынгы төсле шәкертләр кебек йөрмәүеңнән халык төрле сүзләр сөйли", дип Вахидка сөаль йөзе белән карап куйды. Вахид бик иркенләп: "Үз кеше белән көн күрмәгән кешеләр күп алар. Моны безнең монда сезнең күз алдыгызда Дурасов, Акбирдин дигән баярлар бар. Аларның һәр берсе әллә ничә мең дисәтинә җир билиләр. Без шәшәр өчен генә ел сайын ничә мең тәңкәлек җир саталар. Бер чыбыкларын кискән өчен крәстияннәрне атып үтерәләр. Үткән ел гына Сәхи абзыйны атып үтерделәр. Алар өстенә һәр авыл сайын дип әйтерлек берничә бай булып, алар кеше көче аркасында байлыкларын арттыралар. Акчалары аркасында һич бер авырлык күрмиләр. Моны безнең авылның Сөләйман байны алсак, аның үзе нәрсә эшләгәне бар. Көн-төн ашап, эчеп, исереп йөргән Ибрайы, Сөләйман байның улы Ибраһим, акча аркасында гына солдаттан кутылып калды. Шуның өстенә авылда теләсә нинди бозыклык эшләсә дә, халык аңа каршы бер сүз дә әйтә алмый. Чөнки бөтен түрәләр алар яклы. Ерак шәһәрләргә китсәң шундый баярлар, шуның кебек байларны тагы да күбрәк күрәсең." Вахидтан күз дә алмый тыңлап торган Галләм абзый шыдамады. "Ходай тигез яратмагач, ничек итәсең? Һәр кемнең шулай буласы килә дә бит. Ходай бәхет бирмәгәч булмай", дигән сүзен кыстырды. Аның бу сүзләрен Фәүзия җиңгидә җүпләгәндәй ияген селкеп куйды. Вахид ашыкмый гына: "Ходай ни өчен бәхетне көн-төн эчеп, усаллык эшләп, башкаларга авырлык китерә торган кешеләргә бирә дә, таңнан алып кара төнгә кадәр эшләгән кешеләргә бирми? Әтей, бу эшләр син уйлаганча түгел. Элек мәдрәсәдә укып йөргәндә мин дә шулай уйлый торган идем. Анда безгә шулай өйрәтәләр иде. Ләкин солдатка барып, төрле кешеләргә очрап, төрле сүзләр ишетеп, андагы котышкыч ямсыз эшләрне үз күзем белән күргәч, ул уемнан кайттым.
Анда безнең күз алдыбызда эшче крестьяннар яклы булган менә дигән җегетләрне 7 төн уртасында атып үтерделәр. Вакыт ул бетмәс ис калдырган шомлы төндәге күренешләргә озак тукталып сөйләде дә, көрсенеп алганнан соң сүзен дәвам иттереп: "Шуларны атуның ямсыз күренешләрен мин әле дә күз алдымнан җибәрә алмыйм. Аларның атылыр алдыннан әйткән сүзләре әле дә минем колагым төбендә яңгырап торган төсле була. Ул атылган җегетләр кеше дә үтермәгәннәр, әллә нинди усаллык та эшләмәгәннәр, мәгәр әнә шул күп җир биләүче боярларга, кеше көче аркасында көн күргән байларга һәм аларны яклаучы түрәләргә каршы баш күтәрергә өндәгәннәр икән. Алар үзләренең ни өчен көрәшүләрен язулар аша таратканнар иде. Шул язуларны укыгач, бик күп солдатлар күңелләре белән алар яклы булдылар. Аннан соң мин солдатка барган чакта юлда Сагитов дигән бер җегеткә очрадым. Аның миңа бик күп файдасы тиде. Ул үзе булай карап торуга урыс төсле булса да, әйткән сүзләре белән яхшылык иде. Шул җегетне 10 елга каторгага җибәрделәр. Ул җегет минем укырга өйрәнүемә һәм бераз булса да күзем ачылуга сәбәп булды." Фәүзия җиңги белән Мәрьям икәүсе бердән: "Ул мискин җегет хәзер исән микән әле?" дигән сөальне бирделәр. Вахит әллә нәрсәләр күз алдына килгән кебек тирә ягына карап алганнан соң: "Белеп булмый, әллә исәндер. Әмма исән-сау дөньяга чыкса, эш күрсәтер иде", дип куйды һәм сүзендә дәвам итеп: "Үткән ел шулай 1 майда солдатларны иртә үк коралландырып алып киттеләр. Без үзебезнең кайда һәм кемнәргә каршы баруыбызны күбебез алдан ук белгән идек", дип 1 май бәйрәме төнендә булып үткән эшчеләрнең кызыл флаглар күтәреп чыгуларын, аларның атылуларын, шундагы күренешләрне һәм үзенең кулындагы штыгы белән атлы казакның ялтыраган кылычын читкә кагып җибәреп, бер эшчене үлемнән коткарып алып калуын, бер төнне каравылда йөргән чакта иман шарты чаклыгына китап табып, шуның аркасында начальстволар каршына җавапка тартылуларын берәм сөйләп чыкты. Ул сөйләп беткәндә, аның сүзләрен тын да алмый тыңлап торган Фәүзия җиңги һәм Мәрьямнең күзләрендә яшь бөртекләре ялтырый. Галләм абзый күзен дә алмый Вахитка карап тора иде. Вахит аларга карап: "Эшләр менә шулай тора. Шуларны күргәч, кире иске тормышыма кайтасым килми", дип куйды. Тыңлаучылар бердән: "Синең сүзең дөрес шул. Без монда ятып бер нәрсә дә белмибез шул. Халыкның тел тешеннән йөдәп биткәнгә күрә генә әйтә идек. Моннан соң сиңа каршы бер сүз дә әйтмәбез", дип Вахитка карап уйга калдылар. Мәҗит Гафури. Тормыш баскычлары. 18-нче бүлек. Ул әфәнденең киткәне яхшы. Вахит үткән төндә сөйләгән кебек, соңыннан да һәр вакыт әтиләренә үзенең башыннан үткән һәм күзе белән күргән вакыйгаларны сөйләү өстенә үзе белгәнчә, ул канлы вакыйгаларның ни өчен килеп чыгуларының сәбәпләрен төшендерүдә дәвам итте. Шулай сөйләп килү аркасында гаилә эшендәге кешеләр Вахитның ни өчен борынгы юлыннан аерылып, икенче бер юлга кергәнен аңлый башладылар. Һәм аның сөйләгән сүзләрен дөресләү юлына керделәр. Вахит өй эчендәгеләрнең күңелләрен үзенең тоткан юлына,
теләгән теләкләренә буйсындыру дәрәҗәсенә ирешүен күреп шатланды. Шушы аңлашу аркасында Вахит аларны борынгыдан да якын күрә башлаган кебек, алар да Вахитны борынгы шәкерт булып йөргән вакытларына караганда да якын күрә башладылар. Шул вакыттан башлап тормышлары аңлашылып, эш күрелә торган бер гаилә булып әверелделәр. Һәрбер эш татулык нигезендә киңәш белән эшләнә башлады. Вахит көн күреш эшләрен үз кулына алып, ишек алдын тазарту, малларны карау, печән һәм утын ташу кебек авыр күренгән эшләрдән әтисен бөтенләй азат итте. Шушы эшләр Вахитка мәдрәсәдә ятып, мөхтәсар, шәмсия укулардан да, мәчеткә йөреп, гыйбадәт кылудан да матур, ягымлы булып күренде. Вахит солдаттан кайткан көннәрдә булган фикер, уй башкалыкларындагы аңлашылмаулар беткәч, моңарча кузгатмый торган Мәрьямне Мәхмүткә бирү мәсьәләсе килеп басты. Вахитка солдатта чагында ук хат аркылы аңлаткан бу зур мәсьәлә Мәхмүтнең Галләм абзыйларга Вахитны күрү сылтавы белән килгән көндә яңадан күтәрелде. Шулай бер кышкы көнне кичкә каршы Вахит ишек алдында эшләп йөргәндә, буларның капка төпләренә бер атлы кеше килеп туктады. Бу кеше Вахитның мәдрәсә иптәше Мәхмүт иде. Мәхмүт үзенең мәртәбәсе үскәнлеген күрсәтергә теләгән кебек, өстенә төлке тылып, башына кара күл сымак бүрек, муенына зур ак шарф урап, яхшы гына кунак чанасында килеп төште. Ул Вахитны тирес түгеп биргәндә очратып, эшеннән Вахитның бик түбән төшкәнлеген, үзенең бик зур үскәнен уйлап, Мәрьямне кулга төшерүендә шөбһәсе калмаган рәвештә күреште. Вахит аның өстенә карап алганнан соң, күптәнге танышларча ачык йөз белән күрешеп, ишек алдында бераз сөйләшеп торганнан соң өйгә алып кирде. Алар өйгә кергәндә, Галләм абзый кунакны каршы алырга әзерләнгән Фәүзия җиңги белән Мәрьям төрле төстәге дебетләр белән бизәкләнеп, шүпләп сугылган кызыл чаршауның артына киреп, кунактан яшеренеп өлгергәннәр иде. Вахит белән Мәхмүтне җылы, җыйнак өй белән шушы күренеш һәм Галләм абзыйның ачык йөзе каршы алды. Мәхмүт шишендерелеп, түргә утыртылып, исән саулык сорашып биткәннән соң, күп тә үтмәй сүз тормыш мәсьәләсенә күчте. Галләм абзый Вахитның исән сау кайтып, картайган көнендә үзенең авыр эштән бушану шатлыгын әйтеп үтте. Мәхмүт үзенең хәзрәт фатихасы белән мәдрәсәне бетереп, Сабит авылына мулла булыр өчен приговор җыюларын һәм мәхкәмәи шәргыягә, ягъни духовный собраниегә барып, имам хатиплыкка имтихан бирүен, анда мөфти хәзрәт һәм казыйларны күрүен артык озын итеп сөйләгәннән соң, кинаялы рәвештә генә: "Бу бәхеткә ирештем, инде Ходай тугрылыклы юлдаш, иптәш насыйп итсен иде. Бөтен теләгем шунда", дип кызыл чаршау ягына һәм Галләм абзый белән Вахитка карап куйды. Аның бу сүзенә Галләм абзый кызара төште һәм Вахитның ни фикердә икәнен белергә теләгән кебек, Вахитка караганын үзе дә сизми калды. Вахит аның бу сүзләрен аңлап та һаман да бер сүз әйтми торуын, икенче төрле әйткәндә, аның шул чаклы зур бәхетләрен дә уртаклашмавын күргәч, Мәхмүт әзрәк уңайсызланды һәм шул уңайсызлыкны бетерер өчен Вахитка карап: "Безнең шәрикләр бер сыйныфта укыган шәкертләр була. Арасында иң зирәге син идең. Ләкин солдатка китеп бик күп артта калдың. Әгәр дә син солдат бәләсенә гырифтар булмаган булсаң, бу көндә иң бай бер авылга имам хатип, хәтта мөдәррис булган булыр идең бит", дип үзенең Вахит өчен кайгырганын белдереп,
тагы да кызыл чаршауның ике як читенә карап алды. Ләкин чаршауның бер җирдә кыймылдамавы, аның берәр як читендә матур бер дөхтәрнең нурлы күзләре күренмәве Мәхмүткә бик күңелсез тоелды. Мулла булачак кешеләрнең серләрен аңламаган сада күңелле Галләм абзый Мәхмүтнең сүзен дөресләгән кебек аңа карап: "Дөрес, Мәхмүт әфәнде, безнең вакытка сезнең кебек озак укырга туры килмәде. Үзем эшләп булса да аны укытырга теләдем, булмады. Хәзер инде вакыт үз эшен үзе белә", дип сүзен тәмам итә алмый Вахитка карады. Вахит һәр ике якның сүзләрен тыңлаганнан соң алдындагы чәен эчеп алды да бик салкын кан белән: "Башта мин солдатка китүемә кайгырган булсам да, хәзер кайгырмыйм. Мин анда тормышның төрле баскычларын күреп үтү белән бергә һәрбер куркынычлы үлем янында попларның, муллаларның да дуга кылып торуларын күрдем. Булар һәр кемгә оҗмах телиләр, Алладан да, кешеләрдән дә куркалар. Шуның өчен мин ул юлга керми калуыма шатланам. Син шул юлга кергәнсең икән, ул ягын үзең беләсең. Сиңа тугрылыклы иптәшне шул муллалар арасыннан эзләү яхшы булыр", дип сүзен битерде. Мондый сүзләрне ишетүне уйламаган Мәхмүткә бу сүзләр бик авыр күренде булса кирәк. Ул тирә ягына каранып алды да: "Шулай инде, без ислам шаригаты кушуы буенча барабыз. Ягъни тәкъдирдә язылган, мөкаддәрдә шәше бәйләнгән берәр насыйбы булыр", дигән вакытта ниндидер бер чаналы кешенең ишек алдына кергән тавышы ишетелде. Вахит тиз генә ишек алдына чыгып киткәч, Мәхмүт белән Галләм абзый икәү генә калдылар. Мәхмүт бераз иркенләнеп алган кебек булып, тагы да чаршау ягына күзен төшереп алганнан соң Галләм абзыйга карап: "Шулай инде. Без һаман борынгы уйда йөрибез. Ниятебез яхшы. Алла кушканнан чыгып булмас", дип Галләм абзыйдан җавап көткән кебек сүзен битерде. Галләм абзый нәрсә әйтергә белми аптырап торганда, ишектән күрше авылның учителе белән Вахит керделәр. Учитель ишектән кергәндә үк ачык йөз белән: "Сездә кунак та бар икән, бәхетленең кунагы бергә була дигән кебек, сез бәхетле икәнсез. Галләм абзый, исән сау торасызмы?" дип килеп күреште. Ул шишенеп чәй янына утыргач та төрле сүзләр башланып, мәҗлес җанланып китте һәм чаршау артында күңелле кузгалулар барлыгы сизелеп, берничә минут эчендә ашъяулык өстендәге ашамлыклар өстәлеп, самавыр да яңартылып өлгерде. Бу яңа кунак Мәхмүткә әллә нинди яктан тарлык китергән кебек булды һәм башкаларга сиздерерлек рәвештә учительгә дошманнарга караган кебек карап алды да башын түбән төшерде. Учитель бер дә керсез рәвештә Галләм абзыйга карап: "Фәүзия җиңги белән Мәрьям исән саулармы?" дип ачыктан-ачык хатын-кызлар исемен әйтеп, аларны сорашуы Мәхмүтнең ачуын тагы да китерә төште. Ул үзенең шул учитель кебек сорашырга да акыллы җитмәвен уйлап, үзен үзе шелтәләде һәм иченнән Мәрьямнең янып торган учительгә күз төшерүен фараз итеп, үзендә көнләшү сизде. Аптыраганнан тагы да сәгатен алып караганнан соң: "Галләм абзый, нишлибез? Ясик намазы җиткән икән", дигән булды. Чөнки ул хәзерге уңышсызлыктан чыгар өчен шуннан да яхшы чара таба алмады. Галләм абзый әз генә уйлап торгач: "Мәхмүт әфәнде, без тәһарәтләнеп мәчеткә барып кайтыйк булмаса", дигән сүздән соң алар тәһарәтләнеп намазга киттеләр. Ләкин бу китү Мәхмүткә үз бәхетен әллә кемгә ташлап китү кебек авыр булды. Намаз укыганда да аның күңеле төрле вәсвәсәдән чыга алмады. Алар чыгып киткәч тә
Мәрьям шаршау арасыннан учительгә карар, булмаса, үзе булар ягына чыгар төсле булып күз алдына килде. Алар киткәч, Вахит шаршау ягына карап, «Әнәй, самаварны җыештырып алыгыз инде». Көлә төшеп, «Нәрсә качып торасыз? Чыгыгыз бу якка!» дигәч, Фәүзия җиңги чыгып кунак белән исәнләште. Мәрьям дә шаршауны тарта төшеп, басынкырак тавыш белән исәнләшкәннән соң, әнисе алып биргән нәрсәләрне теге якка урнаштыра башлады. Вахит белән учитель төрле нәрсәләр хакында күңелләнеп сөйләшергә керештеләр. Фәүзия җиңги белән Мәрьям дә буларның сүзләрен тыңлау аралаш, үз эшләрендә булдылар. Өй эче җанланып китте. Галләм абзый намаздан ялгызы гына кайтты. Вахитның «Теге нәрсәне кайда калдырдың?» дип сорауына каршы, «Мәхмүд әфәндене хәзрәт чәйгә алып китте. Миңа да әйткән иде дә, мин кунак бар дип гозер үтенеп кайтып киттем», диде. Вахит көлә төшеп, «Ул әфәнденең үз ише белән киткәне яхшы. Ул безгә иш була алмас», диде. Галләм абзый Вахитның сүзен дөрестләгән рәвештә, «Шулай инде. Иш ише белән, иш кышы белән диләр бит. Ул безнең хәзрәт белән күрешү белән килешеп киттеләр. Мәчет алдында сөйләшүләрен көтә эше беттем», диде. Бу сүзгә учитель дә катнашты. «Әллә абзый, алар бер-берсен бик яхшы аңлыйлар шул. Чөнки аларның исәпләре, тоткан юллары бер төсле. Моны безнең тоткан юлыбыз башка булгач, алар белән үзләшеп китә алмыйбыз. Алар дин сөйли, без көн күрешне сөйлибез. Шуның өчен алар безгә, без аларга якындаша алмыйбыз», диде дә Вахит белән сөйләшергә кереште. Мәхмүд хәзрәт яныннан бик соң кайтты. Ул хәзер Вахит белән дә, учитель белән дә үзләшеп, чын күңелдән сөйләшеп китә алмавын белә иде. Шуның өчен үзенең сүзләрен Галләм абзыйга каратарак сөйләргә кереште. Һәм үзенең хәзрәт белән вак-төяк кешеләр аңламый торган зур мәсьәләләр хакында сөйләшеп утырганын белдерү исәбе белән, «Галләм агай, хәзрәтегез яхшы гына галим кеше икән. Мин аны әле алай ук дип белмидем. Әхле гыйлем белән сөйләшеп утыру да күңелле бит», дип сүз башлады. Һәм Вахит белән учительгә карап, аларның хәзерге тик торуларын күреп, сүзендә дәвам итте. «Мин әйтәм, хәзрәт җәннәт белән җәһәннәм хәзерге көндә дә барлармы дим. Ул аларның барлыкларын аят һәм хәдисләр белән исбат итә. Мин аның гыйлмен сынар өчен юрамал мөхтәзилиләр юлы белән киттем. Юк, хәзрәт, әгәр алар була торган булсалар, Исрафил сурын үргәндә кайда калалар? Коръәндә «Куллу шәйин һәләк илля вәшһиһи», ягъни ул көндә һәммә нәрсәләр һәлак булып бетәр. Мәгәр Аллаһ Тәгалә үзе генә калыр дигән бит дим. Хәзрәт аптырый төште дә, «Мулла Мәхмүд, син мөхтәзилиләр китергән дәлилне китерәсең, Аллага һич бер мөхәл эш юк», диде. Шулай итеп, хәзрәт гаҗиз кала язды, дип үзен күтәреп сөйләргә кереште. Аның бу сүзләрен Галләм абзый рәтләп аңламады. Вахит әһәмият бирмәй тик карап утырды. Учитель җылмая төшеп, «Әсең ул җәннәттәге хур кызлары һаманда торалар микән? Алар кыямәткә чаклы картайып бетмәсләр микән?» дип сорады. Мәхмүд учительнең мыскыллы итеп соравын сизә төшеп, «Әфәндем, Аллаһ Тәгаләнең кодрәтләреннән көләргә ярамый. Җир күкне яраткан Алла иҗмахны да андагы хур кызларында ярата алыр. Тик инкар итүче дәһриләр белән вакыт әрәм итәсем килмәй», дип учительгә рәнҗешле караш белән карады да сүзен кисте. Мәҗлес бераз тын торганнан соң, сүз башка мәсьәләләргә күчеп, күңелле генә сөйләшеп утырганнан соң, һәр кем йокыга яттылар. Иртәгесен
һәр ике кунакны чәй ишереп, ачык йөз белән озатып калдылар. Ләкин кунакларның берсе Мәхмүд үзенең уйлаган эше көтелмәгән рәвештә уңышсыз чыкканлыктан «Нигә килдем?» дигән көнгә төшеп, күңелсез китте. Учитель үзенең Вахитка килүеннән шатланганлыгын белдереп, ачык йөз белән күңелле рәвештә шатланып аерылды. Вахит үзенең борынгы вакыттагы мәдрәсә иптәше Мәхмүдтән фикер һәм тоткан юлы ягыннан бу чаклы ераклашуын уйлап, бер яктан гаҗәпсенде, икенче яктан аның һичбер дөнья күрми, иске мәдрәсәдә ята-ята тупасланып, дөньяга моннан 1000 еллар элек булган бер карашта торып калуын исәпләп, аны кызганды. Мәхмүд тә юлда кайтып барганда, Вахитта булган үзгәрешне күз алдыннан үткәреп, аның булай борынгы мәдрәсә иптәшенә һәм дин эшләренә салкын каравын солдатта йөреп бозылуыннан һәм гыйлем ягыннан артта калуыннан дип уйлады да, кем ничек булыр, алда күрербез әле. Әмма Мәрьям кызганыч, аны шул урыс кебек учительгә яисә берәр сасык мужикка биреп әрәм итәләр инде, дигән сүзләрне мыгырдап, ашу белән атын сугып алга китте. Мәҗит Гафури. Тормыш баскычлары. 19-нчы бүлек. Тартай теленнән табар, диделәр. Теге учитель барган сайын вакытларга килүен ешайтты. Ул язга чаклы бер нишәрәт киштән килеп, иртән китте. Элек учитель исеме белән йөртелгән бу кеше бара торгач Галләм абзыйлар гаиләсендә үзләшеп, Нәгыйм Әминов дип үзенең исем фамилиясе белән йөртелә башлады. Вахит кына түгел, Галләм абзый белән Фәүзия җиңги дә, Мәрьям дә аны үзләренең якын бер кешеләре кебек каршы ала торган булдылар. Авыл гадәтенчә башка вакытларда чит кеше килгәндә төшерелә торган киҗеле чаршау Нәгыйм килгән вакытларда күтәрелгән урыннан төшерелми башлады. Мәхмүд һәм башка шуның кебек майлы күзләрдән саклана торган Галләм абзыйлар Нәгыймдән сакланырга кирәксенмәделәр. Нәгыйм килеп кунган көнне алар Вахит белән икәүләп Галләм абзыйлар артык аңлап җиткерә алмый торган гәзитләрдә язылуына караганда дөньяның төрле шәһәрләрендәге завод-фабриклардагы эшчеләрнең кузгалышлары, эш ташлаулары, әллә кайсы бер губернада крәстияннәрнең җирләре аз булганлыктан баш күтәреп боярларның именияларын талаулары, шул баш күтәрүчеләргә каршы карательный отрядлар, җәза фиркалары, җибәртеп басулар, әллә кайдагы мөселманнарның ысулы җәдид мәктәпләрен яптырулар, аларның укытучыларын читкә сөрүләр, төрмәләргә ябулар һәм башка шуның кебек хөкүмәт белән эшчеләр, крәстияннәр һәм инородецлар арасында чыккан хисапсыз күп аңлашылмаулар хакында сөйләшеп, алдагы көннәрнең берендә зур ихтилалләр булмый калмас дигән мәсьәләгә килеп туктый торган булдылар. Кай вакытта Нәгыйм әкрен генә, ләкин бик моңлы тавыш белән Галләм абзыйларның берсе дә ишетмәгән көй белән ташлык туганнар иске дөньяны, китсен аяктан аның тузаны дигән җырларны җырлый. Ул бу җырларны җырлаганда бер моңланып, бер гайрәтләнеп киткән кебек була. Вахит шуның кебек матур көйләрне солдатта ишетүен, ул көйләр күп эшчеләр авызыннан җырланганда бигрәк тә матур һәм моңлы икәнен өстәп куя иде. Шундый сүзләр сөйләнгәндә һәм Нәгыйм шундый җырларны җырлаганда,
үй ішіндегі кішілерінің Вахид белән Нәгыймнән башкалары алда әллә нинди куркыныч вакыйгалар булачагын уйлап куркуга төшәләр. Ләкин ул куркынычларны барыбер күреп үтәргә тиешле бер эш кебек күз алларына китереп, ул вакыйгаларның тизрәк булуын теләү уена киләләр иде. Аларның шушы карашларын аңлаган Нәгыйм белән Вахид көлә төшеп, барыбер тормыш бер кийинчә барачак түгел. Ул үзгәрергә тиеш, һәм халык шул үзгәреш вакытына хәзерләнеп торырга кирәк, дигән сүзләрне әйтеп, үй эчендәгеләрнең күңелләрен җыбатып куялар иде. Нәгыймнең соңгы килеп китүеннән берничә көннәр үткәч, Мәрьямнең үз теләге һәм Вахидның да мәслихәт күрүе белән Галләм абзыйның үзләре чамасындарак бер крәстиян баласына Мәрьямне кияүгә бирделәр. Һәр ике якның теләге белән эшләнгән бу эшне Галләм абзый да, Фәүзия җиңги дә шатланып каршы алдылар. Ләкин тормышка яңа чыга торган бу ике яшьнең туй шатлыгы Нәгыймнән килгән кечкенә бер хат аркасында югала язды. Ул хат шушы иде. Вахид иптәш, хөкүмәт мәэмурләре миңа административный порядок буенча 2 көн эчендә авылыннан чыгып китәргә һәм губернасына барырга боерык бирделәр. Бу эшнең сәяси яктан икәне мәгълүм. Өйрәнгән җир, якын күргән иптәшләрдән аерылып китү авыр кебек булса да, хәзергә баш ияргә туры килә. Бер вакыт безнең ишта да туй булыр. Шул вакытта без дә исәпләшербез. Шуның өстенә бу эшнең донос аркасында икәне мәгълүм. Кемнәрдән сакланырга икәнен сиңа әйткән идем. Шуларны исеңдә тот. Биразга саграк бул. Минемчә, бу тирәдә шулай мәслихәт. Ачык сөйләр вакытларга ерак калмаган инде. Галләм абзый, Фәүзия җиңги һәм Мәрьямгә сәлам. Мәрьямнең шатлыгын уртаклашып, алга бәхетле иркен тормыш телим. Булачак иптәше эшчән, уңган җегет. Алар икәүләп аңлы рәвештә тормыш кору юлын табарлар. Хәзергә хуш. Нәгыйм. 1913 ел 15 март. Шушы хат аркылы белдерелгән һәм моңарчы артык көтелмәгән бу хәбәр Вахидка да, башкаларга да күңелсез яктан тәэсир итте. Шуның өстенә бу хәбәр 1-2 көн эчендә тирә-як авылларга таралып, Нәгыйм хакында төрле сүзләр сөйләнергә һәм Галләм абзыйларның борчылуларын арттырырга сәбәп булып өлгерде. Нәгыймнең яңа фикердә булуын күрә алмаган хәзрәтләр һәм аларга ияреп йөргән куштаннар теле бик озын иде, яхшы булган. Тартай теленнән табар дигән кебек үзенең теленнән тапты. Зурлардан узып, артык белемле булырга да ярамый шул. Мирза Акбердин андый маңкаларның арт сабакларын укытыр өчен безнең бер сүзебез дә җитә, дигән икән. Шул дөрес сүз булды, дип Нәгыймнең читкә сөрелүенә үзләренең шатлануларын белдерделәр. Нәгыймнең хезмәтен һәм аның фикерен бераз аңлап өлгергән, ләкин ачыктан-ачык аның яклы булып эш күрсәтү дәрәҗәсенә килеп өлгермәгән ярлы яклар, ул кайда барса да хур була торган җегет түгел, туры әйткән, туганына ярамаган дигән кебек, аны күрә алмадылар, дип Нәгыймнең читкә җибәрелүенә кайгыруларын аңлаттылар. Бу хәбәр авылларның байлары арасында бигрәк тә шатлык белән каршы алынды. Электән бөтен авыл халкын үз кулларында тотып, үзләре теләгәнчә йөрткән Сөләйман бай һәм аның исерек Ибрайы, аның кебек телләрен авызларына сыйдыра алмый торган тагы берничә кеше бар әле. Менә Галләмнең Вахиты да шулай. Аларның да койрыкларын кыскартырга кирәк, дигән сүзләрне ачыктан-ачык сөйләргә керештеләр. Бу сүзләргә Вахитның артык исе китмәсә дә,
Галләм абзый белән Фәүзия җиңги һәм Мәрьям бу эшләрне теге Нәгыйм сөйләгән куркынычларның башлангычы кебек күреп борчыла башладылар. Авылга колокол таккан пар атлы кешеләр килә башласа, безнең вакыт турында килмәсә ярар иде, дигән уйга кала башладылар. Шундый борчылулар аркасында Мәрьямнең туе бераз күңелсезрәк булып үтте. Шушы эшләрдән соң бер-ике атна үткәч, Десятский һәм Соцкийлар күкрәкләрендә калай медальләрен тагып, кулларына таяклар тотып, өй борынча йөреп, Сөләйман байына становой пристав килгән. Берегез дә калмый җыенга барыгыз, дип халыкны таяклап җыенга куа башладылар. Бу эш кырмыска ясына таяк тыгып бутаган кебек, бөтен авылны гөш китерде. Һәркем үзендә берәр гаип бардыр. Хөкүмәткә һәм законга каршы белмичә берәр эш эшләгәндер кебек куркуга төште. Зур түрәдән куркып өйрәнгән халык ярты сәгать эчендә Сөләйман байның ишек алдына җыелып өлгерделәр. Авыл халкы тәмам җыелып, бүрекләрен култык асларына кыстырып, бераз көткәннән соң становой пристав Сөләйман байның болдырына чыгып басты да, иң элек старостаны, аннан соң халыкны яндырып сүгә башлады. Күперләрегез җимерек, юлларыгыз бозык, хәзер төзәтергә чыгыгыз, ван! Мин киткәнче бөтенесе төзәтелеп бетсен, дип әмер бирде. Куркуыннан ни эшләргә белмәгән староста шунда ук халыкларны Десятскийлар белән кудырып, пристав кушкан эшләрне җиренә җиткерергә җибәрде. Пристав халык өстендә гайрәт күрсәтеп биткәннән соң старостага ачу белән карап, "Сезнең авылда Җәгъфәров Вахит дигән кеше бармы?" дип җикереп сөаль бирде. Староста артык куркуыннан Җәгъфәров Вахит дигән кешенең барлыгын, юклыгын исенә төшерә алмый торгач, пристав тагын ачу белән, "Җәгъфәров дигән кеше бармы? Ник җавап бирмисең, хайван?" дип аяк типте. Староста бераз хәл җыеп алгач кына, "Бар, хәзрәт, бар", дигән сүзне шак-шак кына әйтә алды. Сөләйман бай аның сүзен дөресләп, "Ул кеше бар, тақсир, бар", дип куйды. Становой приставның, "Шушы минут эчендә ул кешене монда алып килегез", дип җикергән тавышына шундагы кешеләрнең, Сөләйман һәм Ибрайдан башкалары куркынып, калтыранып киттеләр. Шул ук минут эчендә Вахитны алып килергә бер юлы 2 Десятский җибәрелде. Шул арада пристав старостаны тагы бераз пешереп алды. Вахитны алырга киткән Соцкий берничә минут эчендә кире кайтып, "Хәзрәт, Вахит Җәгъфәров өйдә юк икән. Моны аның атасы килде", дип тынып бетеп, көчкә килеп җиткән Галләм абзыйны күрсәтте. Пристав Вахитның өйдә юклыгын, аның урынына атасы килүен күргәч, тагы да кыза төште. "Ул кайда йөри? Аның атасы ник кешеләр белән юллар төзәтергә бармаган?" дип гайрәт күрсәткәннән соң, Сөләйман байга карап алды да, берәр эш күрсәтеп, аның кәефен табарга тиеш кеше кебек, Галләм абзыйга каратып, "Син ник мин кушкан эшкә бармый калдың? Әллә син дә начальствоның приказларына карышмакчы буласыңмы? Синең улың кайда йөри? Ул нәрсәнең теле бек озын айган икән. Мин аның телен ничек кыскартырга белермен? Монда түгел, Себердә дә урын тапмас. Сезгә учительнең килеп йөрүен, аларның нәрсәләр сөйләшүләрен без бек яхшы беләбез. Безнең власть булган җирләрдә алар кебек төнге ябалакларга урын булмас", дигән сүзләр белән Галләм абзыйны үзенчә бик нык пешерергә кереште. Галләм абзый приставның бер юлы берничә гаипләр табуына һәм шулай каты бәрелүенә чиксез каушаганлыктан
нәрсә дип тә җавап бирергә белми аптырап калды. Пристав яңадан «Ник җавап бирмисең?» дигән җикеренүеннән соң тирә ягына каранып, «Хәзрәт, ул тегермәнгә киткән, мин яңа гына утыннан кайттым. Мин 60 яшькә җитеп судта булмадым, начальствога каршы карышмадым» дигән сүзләрне әйтте дә, тыны кысылып туктап калды. Пристав тагы «Син карышмасаң, синең улың карыша. Ул сине кытырта. Мин ул этне бик тиз өйрәтермен. Кара син ул этне нишләп йөри бит?» дип сүгенде. Галләм абзый эшеннән бөтен эшнең сизелгәнлеген уйлап, нишләргә белми, аякларын берничә рәт алмаштырып басты. Маңлайы тирләгән кебек булгач, аны сөртеп алды һәм көч-хәл белән «Мин улымнан андый сүзләр ишеткәнем юк» дигән сүзне әйтеп, күзләрен мөлдерәтеп приставка карап калды. Пристав көмеш портсигарыннан папиросын алып кабызды да, тирә ягына карап алгандан соң кемнеңдер күңелен тапкан кебек, ачуын баса төште дә Галләм абзыйга карап «Бар, хәзер юллар төзәтергә йөгер» дип җикереп куйды. Галләм абзый эшнең булай гына биткән кебек булганын күреп, бер сүз дә әйтми алга йөгерде. Ләкин аның күңеле алдагы куркынычларны сизеп, йөрәге ныграк тибә башлады. Пристав кебек зур түрәнең Вахит хакында шундый сүзләр әйтүе аны яратмаган кешеләр арасында төрле сүзләр чыгуга сәбәп булды. «Бик күп белә башлаган иде шул. Тартай теленнән табар дигәндәй, бу җегет тә кирәген тапты» дип, монда да Нәгыйм хакында әйтелгән сүзләрне кабатладылар. Пристав килеп шулай авыл халыкларына курку салып, һәм Вахит хакында Себергә сөргөнгә җибәрү белән янап киткәч тә, Сөләйман байларның «Без аның кебек маңкаларны акылга утырта белербез. Имеш, ул бик күп белә башлаган» дип мактанулары таралды. Вахит хакындагы бу эш Галләм абзыйларның өй эчендә ниндидер бер куркыныч булачагын күз алдына китереп, яхшы ук зур борчылуга сәбәп булды. Галләм абзый да, Фәүзия җиңги дә Вахитка «Балам, булай да торабыз бит әле. Нигә шул моңарчы булмаган сүзләрне сөйләргә? Үзеңне харап итәләр, безне дә хәсрәткә салырлар. Безнеңчә тик торганың бигрәк тә яхшы булыр иде» дип аны үгетләргә керештеләр. Ләкин Вахит үзе хакындагы шушы куркытуларны ишеткәннән соң, үзендә курку һәм борчылу барлыгын сиздерми, «Ярый, сөйләсеннәр. Сез юк өчен борчылмагыз. Мин үз юлымны үзем беләм. Ул чиновниклар халыкны куркытып өйрәнгәннәр. Алар бу җирдәге аңсызлыктан файдалана торсыннар. Аларның каршыларындагы көчсезләргә дә бер вакыт ишекләр ачылыр» дигән сүзләр белән җавап кайтарып, борынгыча эшенә кереште. Мәҗит Гафури. Тормыш баскычлары. 20-нче бүлек. Яшеннәр ишегенә булмады. Мен 914 елның матур җәендә бөтен авыл халыклары кырда эштә йөргәндә, кояш байышы ягыннан капыл гына зур болытлар чыгып, ярты сәгать эчендә зурайып, якты күкнең яртысын каплап алды. Бу болытларның көчле диңгез кебек буталуларыннан, зур өермә кебек бер-берсенә аралашып чайкалуыннан, яшеннәрнең арлы-бирле кисеп ялтыравыннан,
туктаусыз күкрәгән яшеннәрнең тавышларыннан бөтен халык куркуга төште. Афәтле булыттыр бу. Каты боз явып, күз терәп торган игеннәребезне генә харап итмәсә ярар иде. Бигрәк тә давыллап килгән кебек күренә. Зур аждаһаларны Каф тауы артына алып китәргә килә торгандыр. Дип, зур куркынычка төштеләр. Һәм шунда ук эшләрен ташлап, һәрберсе үзләрен саклау юлына керделәр. Яшенле куркыныч болытлар дигәнчә килеп җитеп, көчле давылы беренче талпынуы белән үк күп нәрсәләрне актарып ташлады. Давыл артыннан күгәрчен йомыркасы кебек эре бозлар тупырлап җиргә төшеп, кире югары күтәрелә биреп, тагы төшеп, җир өстен кыйнарга керештеләр. Шиксез күп һәм гадәттән тыш эре булган бу бозлар бер сәгать эчендә урылмый калган бөтен игеннәрне туфрак белән аралаштырып үтеп китте. Шул чаклы һәлакәт китергән кара болыт үткәч, көн аязды. Авыл халкы авылга кайтып, бу афәтле яңгыр һәм һәлак булган ашлыклар хакында сөйләшеп тә бетмәделәр. Волостьтан килгән кеше халыкларны җыеп, Герман сугыш башлаган. Нче елгы солдатларга бүгеннән сугышка барырга дигән хәбәрне игълан итте. Әле генә күрелгән зур афәтнең хәсрәтеннән ни эшләргә белми торган халыкка бу авыр хәбәр яшенле болытлардан да авыр тәэсир ясады. 1-2-3 ел элек кенә әллә ничә еллар патша хезмәтендә йөреп кайтканнан соң тормышларын рәтләргә керешкән авылның менә дигән әллә ничаклы таза эшчән җегетләре озатучыларның күз яшьләре астында бер көн эчендә сугышка җибәрелделәр. Сугышка озатылучыларның озатылуларына рәтләп бер айда үтмәде, фәлән кеше үлде, мин ранен булдым, дип кайгылы хәбәрләр язылган хатлар артыннан сугышның зурайганнан зураюы хакында хәбәрләр яуды. Аяк кулсыз булып кайткан сугыш мәйданында үлгән кешеләрнең урыннарын тутырып, снарядларга азык өчен яңадан яңа мобилизациялар игълан ителеп, авыллар күз яшьләре белән чыланганнан чыланды. Ирсез калган тол хатыннар, атасыз калган ятимнәр, тәрбиясез калган балалар белән дөнья тулды. Сугыш куркынычлары, андагы адәм балаларын кыра торган җәһәннәм кораллары хакында йөрәкләрне калтырата торган хәбәрләр таралып, сугышка китүчеләрнең исән кайтуларыннан өметләр өзелде. Нигә сугышалар? Бу сугыш безгә нигә кирәк? Дигән сөальләр бирелсә дә, аның җавабын табудан гаҗиз булдылар. Байлык аркасында сугышка китми, хәйлә белән турып калган кешеләрнең шатлык эчендә торулары, аларның сату итеп, яңадан яңа байлык нигезләре корулары халыкның аңлырак өлешен, бигрәк тә эшчеләрне тагын уйга калдырды. Авыл халыкларының балалары сугышка китеп үлгән, аяк кулсыз калган яки бөтенләй хәбәрсез югалганнары, бәхетле кешеләрнең борыннары да канамый, монда рәхәтләнеп торалар. Безнең кебек бәхетсезләрнең актык балалары китеп кайтмый югалалар, дип зарлануларын арттырганнан арттырдылар. 3 балалары булган 60 яшендәге карт белән карчыклар бер улсыз көенчә, өй тулы ятимнәр белән турып калдылар. 3-4 балалы хатыннар ирсез калып, балаларын тәрбия итүдән гаҗиз булдылар. Фабрик заводлардагы мона дигән эшчеләр сугыш мәйданнарында үлеп, аларның хатын балалары урамга чыгарылып ташландылар. Сугыш булган җирләр кан белән юылды. Авыллар күз яше белән чыланды. Исән калган эшчеләрнең һәм ярлы крестьяннарның сабырлары төгәнде.
ашулары кабарды. Бу каһәрле күренешкә берәр төрле шик булуын, моңа сәбәпче булган кешеләрнең тончыгуларын теләргә керештеләр. 2 елдан да артыкка сузылган бу канлы сугыш шул 2 елдан да артык вакыт эчендә һич туктаусыз яшен-яшенләп, күк-күкрәп, катып боз яудырып торган кара болытларның куркынычыннан да авыр булды. Эшчән халык бу зулымның, бу каһәрнең бетерелүе, мәгәр үз кулы белән генә мөмкин икәнлеге уена төшеп, патшаның, аның генералларының, губернаторларның һәммәсенең үзләренә дошман икәнлекләренә иман китереп, аларны шәнчелдерү кирәклеге юлына керделәр. Шул уй белән тиздән нәрсә дә булса берәр эш булачагын көтәргә керештеләр. Бу зур теләкнең тамыры әллә кайда булып, аның ялкынлы ботаклары барган сайын үсә, тарала баруы хакындагы шатлыклы хәбәрләр яңгыр артыннан күренеп калган салават күпере кебек кояшка каршы ялтырап күренеп киткәндәй булды. Петроград, Мәскәү кебек зур шәһәрдәге эшче хатын-кызларның һәм аларның балаларының ашыгу тавышлары, аларның икмәк сорап урамга чыгулары бөтен җиргә ишетелеп, йөрәкләргә без белән шәнешкәндәй булды. Сугыш качаклары белән бөтен җир тулды. Шушы кызганыч күренешләрдән соң икенче бер көчнең ташып чыгып, бөтен кара көчләрне басып китүенә каратылган өметләр артканнан артты. Сугыш җәфасыннан авырлыкка төшкән, көн күреше җимерелгән һәр кемнең күзе шул яңа чыгачак көчләргә юнәлде. Мәҗит Гафури. Тормыш баскычлары. 21-нче бүлек. Башкалар белән бергә Вахитта китте. Сугыш игълан кылынгач та инче еллардагы солдатларга ясалган беренче мобилизацияда Вахитка да сугышка китәргә туры килде. Аның бу китүе Галләм абзый белән Фәүзия җиңгигә борынгы вакытта солдатка китүенә караганда да авыррак булып тоелды. Алар бер яктан карт көннәрендә көн күреш эшләренең бөтенләй үз өсләренә йөкләнеп калуын, икенче яктан бердән-бер улларыннан аерылуларын уйлап кайгырыштылар. Һичбер төрле юл белән йөрәкләреннән ташланып чыгарылуы мөмкин булмаган бу хәсрәтләрен Вахитка күрсәтми генә җылаган күз яшьләре белән юып ташларга тырыштылар. Вахит аларның йөрәкләрендә кайнашкан хәсрәтләрен бик нык сизеп, алар өчен эченнән кайгырса да, тышыннан бу кайгыны җиңеләйтергә тырышып, үзенең китүен салкын кан белән каршы алды. Әней, сез кайгырмагыз, сугышка киткән бар кеше үлә дигән сүз юк бит. Бу юлы солдат хезмәтенә киткәндә кебек, әллә ничә ел йөрергә туры килмәс. Кем белә, бәлки берничә айдан кайтырга туры килер, дип аларны җибату өстенә үзенең сугышка китү өчен кайгырмаганын белдерер рәвештә, элек бер нәрсәдә белмәгән, күрмәгән вакытта солдатка китүгә караганда, хәзерге китү бер нәрсәдә түгел. Хәзер мин үземнең күргән-белгән җирләремә, таныш иптәшләрем янына барган кебек барам. Шуның өчен кайгырып, борчылып торырга урын юк кебек күрәм, дип үзе башлап кирәк-яракларны хәзерләргә кереште. Вахитның шулай сугышка китүне салкын кан белән каршы алып, үзе хәзерләнергә керешүе Галләм абзый белән Фәүзия җиңгинең авыр хәсрәтләрен җиңеләйтеп җибәргәндәй булды. Озату бик ашыгыч булганга күрә, озатучылар белән Вахит арасында иң кирәкле сүзләр дә әйтелеп бетмәгән кебек булып калды. Әти-әниләренең һәм Вахитның кайгыларын уртаклашып,
Вахит абзасы белән исәнләшеп калыр өчен килгән Мәрьям дә әйтергә уйлап килгән сүзләрен дә әйтә алмаганга, аның ул сүзләре шул ашыгычлык эченә кереп югалгандай булды. Алар шушы ашыгычлык эчендә Вахитны озатып, аның исән-сау кайтуын теләп, артыннан карап калдылар. Авылның мона дигән таза җегетләреннән 40-50 кешенең бер юлы авылдан чыгып китүләре, бөтен авыл халкының дип әйтерлек, аларны күз яшьләре белән озатып калу күренешләре хәзер үк сугыш чаткылары төшеп авылны яндыра башлаган кебек, бер хәлгә китергән кебек булды. Вахит һәм аның иптәшләре шәһәргә бару белән аларның кирәк яракларын биреп, юлга чыгарып та җибәрделәр. Хәзер булар төялгән поезд элекке вакытта солдатка алынып киткәндәге поезд кебек әкрен йөрми. Бәлки сугыш мәйданына тизрәк җитеп, буларны тизрәк үлем тырнагына тапшыру өчен ашыккан кебек шәп бара иде. Вахит юлда барганда үзен яхшы хис итте. Башлап солдат хезмәтенә барып кайткан вакытта юлда күреп үткән шәһәр һәм авылларның күбесен карап барып, борынгы истәлекләрен күз алдына китерде. Аларны күрү белән Нурый Сагыйтовның сөйләгән сүзләре яңадан исенә төшеп кабатланган кебек булды. Киев шәһәрендә хезмәт иткән чагында үзе күреп үткәргән шомлы эс калдырган төннәр, 1 май көнендә эшчеләр тарафыннан ясалган яңа бәйрәмнәр, анда булган канлы күренешләр берәм-берәм күз алдыннан үтә башладылар. Алпавыт басуларындагы игеннәрнең бер яктан машиналар белән урылып, икенче яктан машиналар белән сугылып гөш килүләре, ул игеннәрнең шунда ук тазартылып амбарларга озатылып торулары, йөзәрләгән крәстиян ирләр белән крәстиян хатын-кызларның янып пешеп шул эшләрне эшләп йөрүләре, шулар белән бер рәттән үк салам түбәле авылларның шакмакларга бүленеп шәшелгән җирләре өстендә берәр карт белән карчыкның яки имшәк баласын бәләкәй арбасы астына утыртып, үзе урып йөргән крәстиян хатынының авыр күренешләре бу ике тормыш арасындагы аермаларның сәбәпләрен эзләргә яңадан юл ачтылар. Хәзерге көндә Вахит үзе дә элекке еллардагы солдатка алынып барган борынгы Вахитлыгыннан чыгып, уңны-сулны айыра башлаган кебек, аның белән бер эшелонда китеп баручылар арасында да шундый байтак кына җегетләрнең барлыгы күренеп тора иде. Шуның өчен хәзер үзләрен үлемгә каршы алып барылган җегетләр куркынып нитеп тормый, югарыдагы ике тормыш хакында ачыктан-ачык сөйләшеп барган вакытлары булды. Баяр җирләрендә йөзәрләгән крәстияннәрнең эшләп йөргәннәрен күргән чакта кайберәүләр ачулы катыш көлеп, бу баяр хәзер үзенең хатыны балалары белән агач күләгәсендә җиләс бер урында гына ашап эчеп утыра торгандыр инде, дигән сүзләрен әйттеләр. Аларның шул сүзләреннән соң тормыш хакындагы фикер алышулар башланып китә иде. Меңәр дисә тинә җирең булса, син дә шулай торыр идең. Аңа ул җирләр кайдан килгән соң? Ходай биргәндер инде. Монда Ходайның ни катнашы булсын ди? Белмим инде, уйлап карасаң, аптырап китәсең. Нәрсә аптырап торырга? Аларның карт аталарына патша тотканда бүләк итеп шул җирләрне биргән. Шунда алар җиргә хуҗа булып калганнар. Әллә нинди бер гәзиттә шулай язганнар иде. Ул үзе безнең кебек сугышка да бармый торгандыр әле. Ул ник сугышка барсын ди? Алар өчен моны без барабыз бит. Ние без алар өчен сугышка барабыз? Монда бөтен хикмәт тә шунда инде. Шу, ана тегеннән безнең сөйләшкәнне теге нәрсә тыңлап тора. Тыңласа тагын ни була? Безнең сүз дөрес бит. Дөрестә, шулай булса да бик яра бетмәй. Солдатларның кайберәүләр арасында сөйләнгән бу сүзләргә төшенеп өлгермәгән, хәтта күңелләре белән каршы булган солдатлар да никтер буларга каршы төшмиләр. Хәтта күбесе
Bir яктан караганда буларның сүзләре дә дөрескә якын шул, дигән кебек көлемсерәп уйга калалар иде. Поезд борынгы шәплеге белән алга бара. Алга барган сайын фронтка озатылучы солдатлар тутырылган һәм сугыш кораллары төялгән поездлар күбәя, аларның һәммәсе дә берсеннән-берсе ашыгып, кояш батышына карап чабалар иде. Фронт якынлашты бугай. Бик күп вакытлар бер эз белән килгән эшелоннар төрле якларга китә торган тимер юл тармаклары белән төрлесе төрле юлларга кирип тарала башлады. Гаскәр башлыкларының йөреш турышларына ашыгычлык кирде. Сугыш куркынычы астында калган шәһәр һәм авыллардан кашып чыгып булай таба килүче кашакларның саннары барган сайын күбәйде. Мона бер вакыт вахитлар утырган поезд зур бер станцияга килеп җиткәч, үзенең моннан да ары бара алмавын белгән кебек, иркен тын алып бөтенләй туктады. Паровоз үзе алып килгән корбаннарны тиешле урыннарына җиткергән кебек, бухылдап әрле-бирле йөрергә кереште. Станция бөтенләй сугыш төсе алып шау-шуга күмелгән, үлем белән тереклек арасында торган бер капка хәленә әйләнгән иде. Караңгы төн булуга карамастан, вахитлар полкы белән башка полкларны станцияда озак та тотмый, тимер юлдан бер як читкә каратып алып киттеләр. Алар кырлар, урманнар арасыннан киткән юл белән караңгылык эченә кирип югалдылар. Бу вакытта кояш байышы ягындагы тирән караңгылыктан сирәк-сирәк күк-күкрәгән кебек тавышлар ишетелә. Һавада яшен кебек утлар ялтырап китә. Әллә кайда бик еракта күтәрелеп чыккан янгыннарның шомлы яктылыклары төнге караңгылык эчендә күңелләргә дәһшәт биреп торалар иде. Мәҗит Гафури. Тормыш баскычлары. 22-нче бүлек. Көткәннән күп артык булды. Моңарчы күзләр күрмәгән, колаклар ишетмәгән коточкыч үлем кораллары белән коралланган шиксез күп сандагы ике көчнең бер-берсенә каршы килеп бәрелешүләре вакытка да, башкаларга да сугышның моңа чаклы уйланып йөрелгән дәрәҗәдән күп куркыныч, көчле һәм дәһшәтле икәнен күрсәтте. Бәләкәй балалар чаклы булган снарядларның күзгә күренми генә үлем тавышларын чыгарып килүләре, аларның җиргә төшү белән ярылып, әллә ничаклы җирне актарып ташлаулары, тавышлары белән тирә-якны тетрәтеп җибәрүләре һәм аларның төшкән урыннарына туры килгән бәхетсез солдатларның туфрак белән аралашып юкка чыгулары, яңгыр урынына яуган пуляларның туры килгән кешеләрнең тәннәреннән үтеп, аларны быз суккан иген кебек ясаулары бу сугыштан исән-сау чыгу өметләрен югалтты. Һавада очкан аэроплан һәм цеппелиннәрнең үлем җырлары җырлап, каз бәпкәләрен эзләгән тилгән кебек, әрле-бирле очулары һәр кемнең шушы үлем тырнагына эләгү куркынычын китереп бастырды. Һөҗүм вакытлары булып, ике якның гаскәрләре бер-берсенә каршы килеп сугышырга туры килгән чакларда, һәр кем үзен саклап калу уена төшеп, ничек булса да каршысындагы дошманын элегрәк атып үтерү юлын карап, башкаларны кызгану хисен күңеленнән бөтенләй чыгарып ташлады. Янында гына үлем ачысы белән сызланып яткан иптәшенең авыр хәленә күз салудан
аның берәр тамчы су яки берәр төрле ярдәм сорап әйткән үлем алдындагы сүзләрен ишетүдән ваз кичеп, үз-үзе белән мәшгуль булу, үзен генә кайгырту юлына төште. Шулай итеп, күңелләр тупасланып катты. Кешеләрне кызгану, башкаларның йөрәкләрендәге сызлануларга катнашу кебек сыйфатларның һәр берсе югалдылар. Капыл күтәрелеп чыккан пожар үз тирәсендәге кешеләрнең һәммәсен дә үз тирәсенә җыеп, аларның бөтен уйларын үзе белән мәшгуль иткән кебек, бу сугышта баштарак үзенең катнашучыларын, шулар рәтеннән Вахитның бөтен уен үзе белән мәшгуль итте. Һәр бер минутта ут астында тору, бер сәгать тәрәтләп хәл җыймау, туктаусыз күкрәп торган туп тавышлары умарта корты айыргандагы вакыттагы кебек, пуляларның сызгырулары астында бер алга, бер артка чигенеп, секунд сайын үлем көтүләр Вахитның күңелендә булган башка уйларны чыгарып ташлады. Бара торгач, ул шул ут эчендә йөрергә күнегеп, төрле авырлыкларга өйрәнеп китте. Бик күп иптәшләре үлеп, бик күп иптәшләре авыр ранен булып, сугыш сафыннан югалган вакытларда Вахит исән калды. Бираздан соң, җиңел генә ранен булса да, берәр атнадан тагы шул җиргә килеп, борынгы күзе өйрәнеп, күңеле күнегеп беткән эшкә кереште. Ул сугыш күренешләрен, андагы дәһшәтләрне күргән сайын, үткән, хәзерге һәм киләчәк тормышларын уйларга кереште. Окоп эшләрендә ятканда һәм башка вакытларда иң элек мәдрәсәдә яткан вакытларын, анда Китабел җихадны укыган чагында кафирләр белән сугыш чыга калса, үзенең сугышырга уйлап гайрәт оруларын, Хәзрәтнең Мәнҗаник дигән коралны сөйләгән заманнарын, аннан соң солдатка алынып китүләрен, анда күргән төрле авырлыкларны һәм Нурый Сагитов белән танышуларын, Нурый һәм иптәшләренең революция юлында корбан булып та, үзенең ул чакта бер нәрсә дә аңламый, соңра аларның дөрес юлда һәм ни өчен шулай көрәшеп йөрүләренең сәбәбен аңлап, үзе дә шул юлга кереп, авылга кайткач, Нәгыйм Әминов дигән укытучы белән танышып, становой пристав тарафыннан тикшерелеп торуын берәм-берәм уйлап, күз алдыннан үткәрә башлады. Шуларны уйлаганнан соң, шушы сугыш, мондагы кырылыш һәм кешеләрнең бер-берсен шәншеш атышларын, моңар сәбәп булган нәрсәләрне уйлап, Киев шәһәрендә солдатта чагында булган май бәйрәмнәренең, андагы эшчеләрнең күтәрелеп, кораллы көчләргә каршы күтәрелеп чыгу дәрәҗәсенә җитүләренең хикмәтләрен бергә китереп ялгап, бу сугышка каршы булган ачуы барган сайын арта башлады. Хәзер аның ачуына, сугышка каршы булган фикеренә кушылучыларның һәм бу сугыш безгә нигә кирәк? Без кем өчен сугышабыз? Бу немецларның безгә ни дошманлыклары бар? Аларның да эшче крестьяннарын, безне алар белән көчләп сугышырга кушкан кебек, аларны да безгә каршы көчләп сугыштыралар. Шуның өчен без алар белән дуслашып, сугышны бетерергә, винтовкаларны чын дошманнарга каршы тотарга кирәк, дигән солдатларның саннары артканнан артты. Эчке Русиядан килгән солдатлар да борынгы рух, электәге дәрт белән килми. Бәлки бик күбесе, без кулга коралгын алыйк, аннан соң аны кайда каратырга үзебез белербез. Хәзер илдә рәт бетте, шәһәрләрдә халыклар ашыгалар, авылларда карт-коры, тол хатын һәм бала чагалардан башка кешеләр дә калмый башлады. Җирләр чәчелмей, чәчелгән җирләр урылмый кала, дигән сүзләрне шәррән яра сөйләп килә башладылар. Төрле шәһәрләрдә аш калган халыкларның икмәк сорап урамнарга чыгулары, эшчеләр белән төрле бәрелешләр булулары, солдатларның башлыкларына каршы турып эшчеләргә атмау хәбәрләре берсе артыннан икенчесе килеп кенә тора башлады. Фронтның кайбер җирләрендә немец солдатлары белән урыс солдатларының туганлашулары,
Шуның өчен кайбер полкларның үз офицерларын атулары фронт буенча сузылган кызыл тасма кебек булып сузылып, һәрбер солдат эшнең кайда баруын чынлап аңлар дәрәҗәсенә җитте. Вахит сугышның башыннан бирле йөреп, бөтен эшнең ничек баруын аңлап барганга күрә, тиздән ни дә булса берәр алмашыну булачагын белеп, аның йөрәге шул алмашыну дәртенә чынлап катнашу дәрте белән кайнаша башлады. Мәҗит Гафури. Тормыш баскычлары. 23-нче бүлек. Нәрсә булды икән? Нәрсә булды икән? Һәр көн иртәле кичле ире хәрефләр белән басылып таратыла торган сугыш хәбәрләре дигән бюллетеннар 2 көннән бирле таратылудан тукталды. Төн-көн якты хәбәрләр китерә торган телеграф чыбыклары 2 көн буена телсез калып хәл җыйдылар. 2 көн буена тынлыкта торган урамнардагы халыклар яңа өмет белән яңа хәбәрләр көтә башладылар. Гомерләре барына куллыкта яшәгән, үзләренең күкрәк көчләрен сатып көн күргән, бу каһәрле сугышның тизрәк бетүен теләгән сыйныфлар бер хәбәрсез көннәрне алда, киләчәктә якты тормышның таңы төсле күреп, бу тынлык төсләрен хәергә юрадылар. Шуның өчен аларның йөзләренә алдагы якты көннәрнең нурлы шәүләләре төшкән кебек йөзләре ачылды. Буларга каршы булган сыйныфлар, карак рухлар бу тынлыктан алда булачак шомлы көннәрне сизенеп, колактан колакка гына сөйләшеп, әкрен басып йөри башладылар. Шуның өчен хәзер үк аларның йөзләренә алда күрәчәк хәсрәтләренең караңгы шәүләләре чыккан кебек булды. 2 көннән соң телеграф чыбыклары телләнеп, Николай II тәхеттән төшерелеп, Псков шәһәрендә арестовать ителде дигән яңа һәм шиксез шатлыклы беренче хәбәрне китерде. Бу хәбәргә Петроград эшчеләренең һәм алар ягына чыккан солдатларның баш күтәрүләре, шул сугышлар аркасында Николайның исерек чагында тәхеттән ваз кичәргә мәҗбүр ителүе, тәртип саклап, ватанны һәлакәттән саклап калыр өчен вакытлы хөкүмәт төзелүе, ихтиллалның ни рәвештә булуы, моннан соң хөкүмәтне идарә итү тәртибе алмашыну турындагы хәбәрләр кушылып, бөтен Русияны зык куптарды. Николай төшерелгән! 1000 еллык Романовларның тәхете җимерелгән! Богаулар өзелгән! Эшче крестьяннарга иркен тын алырга юл ачылды. Моннан соң һәрбер халык, һәрбер милләт тигез булачак дигән шатлыклы сүзләргә, моннан соң баяр җирләре крестьяннарга бирелергә тиеш. Фабрик заводлар борынгы хуҗаларыннан эшчеләрнең үз кулларына алынырга кирәк. Яшәсен хөррият! Сүзләре кушылып яңгырый башлады. Бу сүзләр өстенә берләшегез бөтен дөнья пролетариаты, бетсен сугыш, бөтен власть советларга дигән лозунглар ташланып, эшчән халыкның йөрәгенә яңа революция утын кабызды. Вак милләтләргә җитәкчелек итү арзусында булган кайберәүләр тарафыннан яшәсен Milli мәдәни мөхтәрият сүзе таратылды. Төрле сыйныф, төрле фиркалар тарафыннан үзләренең тоткан юллары буенча алдагы теләкләренә ирешү юлы белән игълан ителгән бу лозунглар тиз арада көрәш төсен алды.
Мәҗит Гафури. Тормыш баскычлары. 24-нче бүлек. Фронт дулкынлана башлады. Революцияның көчле дулкыннары фронтның артыннан зур көч булып барып бәрелде. Йөрәкләрендә электән ирек ялкыннары янып, революция булуны көткән солдатлар бу хәбәрләрне күптән көтелгән зур эшләрнең башлангычы, күптән кабынуы көтелгән янгынның ялкыннары кебек каршы алдылар. Революция булуны көтмәгән, аның мәгънәсен аңлап өлгермәгән патша кебек патшаның, министрлар кебек министрларның урыннарыннан төшерелеп, кулга алынуларын күңелләренә дә китермәгән солдатлар башта бу эшләргә гаҗәпсенеп, аптырап калган кебек булдылар да, эшнең чын, вакыйгаларның дөрес булуларын белеп алгач, үзләренең каршыларындагы дошманнарның кемнәр икәнен уйлап, революция ягындагы фиркалар артыннан киттеләр. Бу хәбәрләрнең беренче килеп бәрелгән дулкыннары ук фронттагы борынгы режимны үзгәртте. Борын күкрәкләрен киереп, гади солдатлар арасында борыннарын күккә күтәреп, алардан хезмәт иттереп йөргән башлыклар шунда ук йөреш-торышларын үзгәрттеләр. Юашланган, яхшыланган, гүяки башкалар белән иптәшләр шәрәк торган бер төскә керделәр. Солдатларның гади сукнодан булган погоннары белән бер рәттән, офицерларның алтын көмешле погоннары бер рәттән өзелеп җиргә ташланды. Маңлайдагы кокардалар йылкынып ыргытылды, бөгелеп, сыгылып честь бирүләрнең әһәмияте үзеннән үзе бетте. Үз гомерләрендә авыл сходларыннан башка җыелыш күрмәгән. Андагы басу киртәләре тоту, күпер төзәтү, ясак җыю кебек сүзләрдән бүтән сүзләрне ишетмәгән солдатлар собранияларга җыелып, моңарчы күңелләренә дә китереп чыгармаган әллә нинди мәсьәләләр хакында сөйләшергә, әллә нинди комитетлар төзеп, әллә кайсы шәһәрләрдә булачак съездларга үзләре арасыннан вәкилләр сайларга керештеләр. Элек аның һәрбер фәрманы укылган вакытта честь биреп, тәгъзим кылынган патшаның тәхеттән төшерелүе хакында гына сүз бармый. Бәлки аның начарлыкларын, илгә китергән авырлыкларын, тигезсезлек өстенә корылган законнарын тәнкыйть итәргә, күптән түгел генә күргән чакларда йөрәкләр калтырап китә торган зур генералларның, полковникларның, хәтта офицерларның гаепләрен ачарга керештеләр. Элек артык күзгә бәрелмәгән, гомергә түбән урыннарда хезмәт итүдән башлары чыкмаган солдатлар арасыннан собранияларда эшнең нәрсәдә икәнен төпле төшенеп, һич кемдән курыкмый, хәзер нинди юл тотарга тиеш икәнен ярып сала торган кешеләр чыктылар. Канлы сугышны бетерүдә яки дәвам иттерүдә үзләренең тәэсирләре барлыкны күңелләренә дә кертеп чыгармаган солдатлар речь сөйләүчеләр авызыннан «Бетсен сугыш, бетсен юк урынга кан түгеп кешеләрне әрәм итүләр. Безнең дошманнарыбыз каршыдагы эшче крестьяннардан торган немец солдатлары түгел. Бәлки аларның артларында көн-төн рәхәттә торган эш башындагы кешеләр белән үзебезнең артыбызда, безнең язмышларыбызны кулларында уенчык итеп, безнең каннарыбыз өстендә типтергән эш башындагы кешеләр безнең чын дошманнарыбыз» дигән сүзләрне ишетеп, башта хайран калдылар. Үзләренең бу көннәрне күрәчәкләренә, үзләрен изеп килгән кешеләргә каршы шундый каты сүзләрне ишетүләренә ышанмаган бер хәлдә калдылар.
Тик шунда йөргән борынгы башлыкларның бу җыелышларга каршы тора алмауларын, монда сөйләнгән сүзләргә каршы чыгып бер сүз дә әйтә алмый, башларын түбән иеп, йөзләрен каралтып йөрүләрен күргәч кенә, бу вакыйгаларның төш түгел, бәлки чын икәненә, сөйләүчеләр китергән дәлилләрнең дөрестлегенә ышандылар. Һәм үзләренең революция аркасында үз язмышлары, үз тормышлары турысында сөйләшергә хаклы икәнлекләрен белделәр. Шулай итеп, революцияның яңа гына бәреп чыккан көчле дулкыннары гаскәриләрнең йөрәкләренә бәреп кирде. Фронт хәлен йомшартып, аны икенче төскә, икенче дошманнар белән көрәшергә кирәк икәнлек төсенә әйләндерде. Каршыдагы дошманнарга төзәлгән кайбер кораллар артка каратылып куелды. Вахит революцияның башланган көннәрендә фронтта иде. Ул бу хәбәрләрне ишетү белән фронттагы солдатлардан бу революцияның ни өчен булганын, патшаның ни өчен төшерелгәнен белгән, аңлаган, электән шул эшләрнең булачагын сизеп, революция булу белән кабынып чыккан солдатлар ягына чыгып, үзе дә шуларның берсе булып эшләргә, мәсьәләгә төшенмәгән солдатларга бу вакыйгаларның сәбәпләрен аңлатырга тырышты. Бигрәк тә моңарчы бу вакыйгаларның булуларын көтмәгән, ни өчен патша төшерелеп, революция ясалуын аңлап бетмәгән татар солдатлар арасында эшләргә, аларга бу эшләрне аңлатырга, башкалар белән бер сафка тезелеп, общий дошманга каршы торырга кирәк икәнен төшендергә көчен сарыф итте. Аның сүзләре бик күпләрнең күңелләренә кирде. Аның чын күңеле белән революция ягында булып, бирелеп эшләве солдатларның аңа булган яхшы карашларын, ышанычларын тагын да арттырды. Аның шул ихласына, үзләренең теләкләрен үзләре исеменнән кайда булса да алып барып җитештерә, бирә алуына ышанган солдатлар Вахитны шәһәрендә булачак съездга вәкил итеп сайладылар. Ул шул көннән башлап Улуг революцияның кайнашкан дулкыннары арасына кирип китте. Мәҗит Гафури. Тормыш баскычлары. 25-нче бүлек. Ишекләр ачылды, богаулар өзелде. Изелгән сыйныфлар, хукуксыз яшәгән милләтләрнең күңелләренә бик күп зур өметләр биргән, язгы кояш нуры кебек балкып күренгән революция берничә айдан соң ук бу өметләрне берәм-берәм юкка чыгарып, аның балкып күренгән нурлары кара таплар белән каплана башлады. Вакытлы хөкүмәт дигән нәрсәнең тирә ягына алынган бу таплар барган саен күбәеп, караңгы күләгәләрен тирә якка таратуларын арттыра, көчәйтә генә бардылар. Эшче крәстияннәрнең һәм айрым вак милләтләрнең революциядан көткән теләкләре алдагы көндә эшләнәчәк вәгъдәләргә әйләнеп, берәм-берәм теге таплар астында калып, югала башладылар. Патша һәм борынгы министрлар төшерелеп, алар урынына шуларның кайрыкларыннан бара торган кешеләрнең эш башына менеп утыруларыннан гына революция булмавын, бәлки иң мөһим мәсьәләләрне бүгеннән хәл кылып, гамәлгә куярга тиеш икәнен күтәреп чыккан кешеләргә каршы, хәзер көчле дошман белән сугыш заманы. Шул дошманны җиңәр өчен безнең бөтен көчләребез берләшергә тиеш. Мона шуннан соң һәрбер мәсьәлә тынычлык белән хәл кылыныр. Шуның өчен айрым мәсьәләләр турысында баш ватып, халыкның бердәмлеген югалтырга ярамый.
Бу юл белән баручылар халыкның да, мәмләкәтнең дә шын дошманнары дигән сүзләрне тукырга керештеләр. Сугышның бүгеннән бетүен, тыныч тормышка күчүне өмет иткән кешеләрнең колак төпләрендә сугыш дәвам итәр, итәргә тиеш дигән сүзләр яңгырады. Баяр һәм алпавытларның җирләренә күз терәп торган крестьяннарның күзләре алдында җир мәсьәләсе бик авыр мәсьәлә. Аны тыныч вакытта гына хәл кылып булыр. Әле моны алдагы дошманны җиңгәнче сугышырга кирәк дигән сүзләр ялтырады. Фабрик-заводларны эшчәннәрнең үз кулларына алып, хөкүмәт кулына бирелүен таләп иткән һәм аның шулай булуын көткән эшчеләргә: "Юк әле, иптәшләр, ашыкмагыз. Алай итәргә иртә әле. Хәзергә борынгы хуҗаларыгызга эшли бирегез", дип күкиш күрсәттеләр. Ничә йөз еллардан бирле изелеп, революциядан соң кәмәл хукуклы булуны өмет иткән вак милләтләргә карап, милләтләр мәсьәләсе сугыш беткәч, учредительное собрание тарафыннан каралып, мәгәр шунда гына хәл ителә торган зур мәсьәлә ул. Сез хәзер үк алай бик зур өмет итмәгез. Әле алай бик тиз генә иркенләп китмәгез. Алдыгызда борынгы бөек Русия икәнен онытмагыз, дип алда булачак туй өчен хәзергә биеп торырга куштылар. Шуның өчен сугыш дәвам итте. Җир-су алпавытлар, фабрик-заводлар байлар кулында калып, вак милләтләрнең теләкләре аркылы крест сызылып чүплеккә ташланды. Мона шуннан соң изелгән сыйныфлар үзләренең теләкләренең буй җитмәс җиргә иленеп куелуын, үз язмышларын үзләре хәл кылу ишекләренең һаман да ябык булып, эш булай барганда, алдагы көннәрдә бу ишекнең ныклы йозаклар белән бөтенләй йозакланып куелуын чынлап аңлый башладылар. Шуның аркасында талаш тартыш һәм сүз көрәштерү барган сайын артты, низак көчәйде. Электән һәр нәрсәгә салкын гына карап торучылар да үзләрен 2-3 төрле юлның берсе белән барырга мәҗбүр күрә башладылар. Вакыт барган съездда да көн тәртибенә үзәк мәсьәләләр итеп, сугышка караш, җир-су мәсьәләсе, эшчеләр мәсьәләсе кебек, шул көннәрнең иң низаклы, талашлы мәсьәләләре куелган иде. Шуның өчен съездның тартышлы, низаклы булачагы алдан ук мәгълүм булып, һәр кемнең йөрәге тибә, кызу ялкын белән ялкынланып, ул ялкыннарның шаткылары бәреп чыгарга гына торалар иде. Съездга президиум сайлаган вакытта ук вәкилләр арасында берничә төрле агым булып, һәрбер агымның башында торучылары, һәрбер фирканың үз теләген үткәргә тырышучылары булганлыклары мәгълүм булды. Югарыдагы мәсьәләләр хакында мөзакирәләр башлангач, иң элек социал-демократлар, аның соңында эсерларның вәкилләре чыгып, үз фракциялары исеменнән бу мәсьәләләр турысында нинди карашта булуларын һәм үз карашларының дөрес икәнен төрле дәлилләр белән исбат итәргә керештеләр. Үзләренең сөйләгән сүзләренең дөрестлеге өчен Маркстан, Плехановтан, Каутский һәм башка галимнәрнең сүзләреннән әллә ничаклы дәлилләр китереп, вәкилләрнең диккатләрен үзләренә тартып, бу мәсьәләләрдә үзләре артыннан бару тиеш икәнен сөйләделәр. Һәм шулай булуына ышанганлыкларын белдерделәр. Вахит һәм иптәшләренә буларның сүзләренең күбесе дөрес һәм шул сүзләрен исбат итәр өчен китергән дәлилләре көчле кебек күренсә дә, аларның җир-су мәсьәләсен хәл кылуны кичектерергә, күп эшләрне учредительное собрание җыелгач карарга һәм сугышны һаман алып барырга дигән тәкъдимнәре буларның күңелләренә ошап бетмәде.
Кайберәүләр урыннарыннан гына буларга ризасызлык күрсәтеп, «Сугышка үзегез барыгыз, безгә сугыш кирәкмәй, сез буржуазия белән берләшеп эшлисез», дип кычкырсалар да, аларның кычкырулары звонок шалтыратуы белән басылып калды. Вахит һәм аның кебек яңа фронттан килгән һәм моңарчы мондый зур съездны, мондый оста итеп сөйләүчеләрне күрмәгән, күңелләреннән буларга каршы чыгып үзләре әйтергә теләп тә, көчләре җитмәгән вәкилләр буларга каршы чыгып әйтүне көтә башладылар. Ләкин мондый оста сөйләүчеләргә каршы чыгып та, буларның дәлилләрен җимереп ташлый торган кеше булырмы икән дигән шөбһәгә төштеләр. Сугышны туктатып-туктатмау мәсьәләсе тикшерелгән мәҗлес бигрәк тә кызды. Фронттан килгән вәкилләрнең йөрәкләре урыныннан чыгардай булып тибә башлады. Бу вакытта алар арасыннан кайберәүләр «Бетсен эшче крестьяннарның канын түгә торган сугыш!» дип кычкырганнарын сизми дә калдылар. Һәм шушы теләкләрен дәлилләр белән исбат итеп сөйләрлек бер гырухның чыгуын көтәргә башладылар. Менә шул вакытта рәис «Сүз Марковка бирелә», диде. Күзләр вәкилләр каршысына килеп баскан ябыграк чырайлы, простой гына киемле бер кешегә терәлде. Бу Марков иде. Марков тирә-ягына каранып алганнан соң салмак, ләкин күтәренке тавыш белән «Иптәшләр!» дип сүзгә башлады. Аның «иптәшләр» дигән сүзеннән үк моңарчы сөйләүгә каршы сөйләячәге мәгълүм булган кебек булып китте. «Иптәшләр, без хәзер кан түгелү, аңа шик кую, кешеләрне кыру-кырдырту мәсьәләсен бетерү хакында сөйләшәбез». Аның бу сүзе съезд өстенә авыр бер нәрсә ташлаган, яки капыл гына күк күкрәп җибәргән кебек булып китте. Моннан элек сөйләгән кешеләргә каршы чыгып, шундый каты сүзләр белән сүз башларлык кеше яки берәр фирка булуын ачык белмәгән кешеләр үзләренең теләкләрен әйтә башлаган Марковның сөйли башлаганын күргәч, шатланып киттеләр. Ләкин ул үзенең сүзләрен яхшы гына алып барып чыгара алса гына ярар иде, дигән шөбһәле бер теләктә калдылар да, аңа ярдәм теләгән рәвештә калкынып утырып, авызыннан чыккан сүзләрен көтәргә керештеләр. Марков сүзендә дәвам итте. «Иптәшләр, эшче крестьяннар, сез монда хәзергә чаклы сөйләүчеләрнең сүзләреннән аларның сезгә бүгеннән хәл кылынырга кирәк булган мәсьәләләрне алга сузып, кичектерү пәрдәсе астында калдырырга теләүләрен күрдегез. Алар сүзгә осталык белән эшче һәм крестьяннар өчен зарарлы булган юлларны матурлап күрсәтеп, сезнең күзләрегезне капламакчы. Шулай итеп, сезнең аяк-кулларыгызны бәйләп, буржуазия кулына бирмәкче булалар. Менә без аларның шул хәйләләренә алданмый, аларның пәрдәләре астында калмый, мәсьәләне үзебезгә кирәкле рәвештә хәл кылырга, монда үзебезнең теләкләребезне үзебезгә кирәк рәвештә үткәрергә, аларның кемнәр өчен тырышып, нинди сыйныфның тегермәненә су куярга тырышуларын аңларга тиешбез. Бигрәк тә аларның канлы сугышны эшчән халык өчен бер тиенгә дә кирәге булмаган кырылышны бетермәү ягында булуларыннан, сез аларның кем артыннан баруларын яхшы аңлагансыздыр. Аның шушы сүзләре бетү белән байтак җирләрдә көчле кул чабулар һәм «Дөрес, алар буржуазия артыннан баралар!» дигән тавышлар чыкты. Марков сүзендә дәвам итеп, «Аларча сугышны дәвам иттерергә, дошманны җиңгәнче сугышырга тиеш булабыз. Алар һаман адәм балаларын бер-берсенең каннарын түгүгә өндиләр.
шуның кирәге өчен янып-пишеп дәлилләр китерәләр. Без алардан безнең дошманнар кем? Сугыш кем өчен? Нигә кирәк дип сорыйбыз? Диде дә аларга карап җавап көткән кебек бик әз генә туктап торды. Шул вакыт Вахид янында солдат Вахидка төртеп, бу бик дөрес сөйли дигән сүзне шыбырдады. Ләкин Вахид аңа тик тор, соңыннан сөйләшербез, тыңлыйк әле, дип күзен сөйләүчедән алмый гына җавап бирде. Безнең дошманнар кем? Безнең дошманнар безгә каршы корал күтәреп сугышырга мәҗбүр булган немец, ягъни аларның эшче крестьяннары түгел, аларның артындагы капиталистлар, һәм үзебезнең Россиядагы байлар, алпавытлар, фабрикантлар. Шулай булгач, без сугышның да кемнәр өчен генә кирәк һәм файдалы икәнен белербез. Тагы кул чаптылар. Дөрес, аларның үзләрен сугышка җибәрергә кирәк, дип кычкырдылар. Марков сүзендә дәвам итте. Менә монда сөйләүче кешеләр шул әфәнделәрнең мәнфәгатьләрен саклар өчен шуларга койрык булгап безне һаман да кан түгәргән диләр. Сугышны дәвам иттерергә телиләр. Мин алардан, сез кем артыннан барасыз? Вакытлы хөкүмәт дигән нәрсәгез кемнәрдән тора? Анда дворяннар, алпавытлар, фабрикантлар түгелме? Сез шулар белән кулга-кул тотынышып барганыгызны сизәсезме? Дип сорар иде. Алар әлбәттә бу сорауларга алай түгел дип әйтә алмаслар. Марковка каршы тарафтан, сез большевиклар юлы белән барасыз. Без ватанны немец колониясы булып калу һәлакәтеннән саклар өчен көрәшәбез, дип кычкырдылар. Марков аларның сүзләренә көлеп караганнан соң, дөрес әйтәсез, без большевизм юлы белән барабыз, һәм нинди юл белән баруыбызны яшермибез. Без немецның эшче крестьяны белән туганлашырга, моннан соң туганнарча яшәргә телибез. Сез аларның буржуазиясе юлыннан барасыз. Сезнең ни төрле, нинди нигезгә корылган ватанны сакларга тырышуыгызда безгә мәгълүм. Сез ватан пәрдәсе астында капиталистлар, аларның мәнфәгатьләрен саклау өчен көрәшәсез. Моны без сезнең пәрдәләр астында шул нәрсәләр ятканны бик ачык белгәнгә күрә, гафу итәрсез. Сезнең юлдан бара алмыйбыз. Большевиклар фракциясе исеменнән сугышка каршы икәнебезне әйтеп, бетсен канлы сугышлар дибез, һәм миллионлаган эшче крестьяннарның шул теләктә икәнлекләрен бик нык төшенеп, берләшегез бөтен дөнья пролетариаты дибез. Аның бу сүзләре күптән шул теләктә йөреп тә, әле һаман үзләренең теләкләрен әйтә алмаган вәкилләрнең йөрәкләренә барып керде. Алар, дөрес, бетсен сугыш, яшәсен бөтен дөньяның берләшкән пролетариаты, дип кычкырдылар. Каршы тарафларда тавыш куптарганлыктан зал берничә минут гөрелдәп торды. Бик күп кеше урынында утырып чыдый алмый, урыныннан кузгалды. Рәиснең колокол шалтыратуы күп тавыш астында югалып торды. Шушы шау-шу һәм Марковның сөйләгән сүзләре бик күп кешеләр тарафыннан кул чабып каршы алыну, сугышка һәм элек сөйләгән кешеләрнең тоткан юлларына каршы кайнашып чыгарга торган көчнең барлыгын, ул көчнең яңа эз белән барып, властьны эшче крестьяннар кулына алып бирергә тырышуын бик ачык күрсәтте. Моңарчы съездның барышын һәм әлегә чаклы сөйләнгән сүзләрнең күп яктан көткән теләккә җавап бирмәвен күңелләренә үзләштерә алмый утырган вәкилләр Марковның реченнән, аның бик зур шатлык белән каршы алынуыннан соң иркен тын алып, мәҗлеснең дәвамын көтәргә һәм үзара мөхакәмә итәргә керештеләр. Марков өстәлдәге графиннан су алып эчте дә урынына барып утырды.
Аннан соң тагы берәү чыгып, вәкилләргә карап баш иде дә: "Иптәшләр, миннән элек сөйләгән Марков иптәш эшчән халыкның сугышка карашы ничек булырга тиеш булуын һәм безнең дошманнарның кемнәр икәнен һәм алар артыннан барып кан түгәргә ярамаганлыгын кыскача әйтеп бирде. Чынлап та, кем белән ни өчен сугышабыз яки сугышырга мәҗбүр итәләр? Сугышның ни өчен һәм кемнәр өчен башланганын эшче крестьяннар белми дә калдылар. Масса күзенә сугышны немецлар башлады дип, сугышның сәбәбен немец халкы өстенә аударып, безне аларны безгә дошман итеп күрсәтмәкче булдылар. Төбе тамыры белән ялган бу фикерне һаман да чын күрсәтеп, һаман да сугышны дәвам иттермәкче. Сыйнфый дошманнарыбыз булган капиталистлар, империалистлар безне корбан итмәкче булалар. Монда сөйләүче әфәнделәр бу канлы сугыш башлангач та үзләренең борынгы юлларыннан адашып яки алдашып, сугыш тарафында булучылар булып намусларын саткан сатлык кешеләр икәнен күренеп тора. Ул бу сүзләрне әйткәч тә тагын тавыш күтәрелде. Дөрес, меншевикларның юлбашчылары сатылдылар. Эсерлар байлар белән кычаклаштылар дигән сүзләр чыгу белән бергә: "Ялган! Сөзен кайтарып алсын, урам сүзләрен сөйләмәсен. Сез сатлык кешеләр артыннан барасыз түгелме? Бездә ватан намусы кайный. Тукта, хаин!" дигән тавышлар яңгырады. Бик узак тавыштан соң теге сөйләүче тагы дәвам итеп: "Иптәшләр, бу сугыш кем өчен файдалы? Әлбәттә, моның сәбәбен белер өчен пигамбәр булу кирәк түгел. Хәзер без миллионлаган эшчән халыкларның кырылып ятканын, алар артында бик әз генә санлы буржуазиянең кәеф сафа сөрүләрен, аларның мәнфәгатьләрен саклап калыр өчен эшчән халыкның фронтларда газап чигүләрен күрәбез. Моны шуның өчен сугыш капиталистлар һәм империалистлар өчен генә, алар теләге белән генә дәвам итә дибез. Безнең өчен кирәк түгел дип барабыз һәм бетсен сугыш дип кычкырабыз. Шулай сугыш алар өчен генә файдалы булгач, мондагы меншевик һәм эсерлар ни өчен сугышның һаман дәвам итүен телиләр? Нигә соң капиталистлар файдасы өчен булган сугышны жан тирләре чыгып яклыйлар? Монда без һаман баягы сүзне әйтми үтә алмыйбыз. Шуның өчен алар адашалар яки алдашалар, маска киеп йөриләр дибез. Тагы зал шаулаша башлады. Сезгә немецлар акча бирәләрме әллә? Ул дөрес әйтә. Бетсен сугыш тарафындагы кешеләр, дошманнарга кыл булырга теләгән куркаклар, дошман алдында баш ияләр. Юк, сез дошманнарга лакей булып йөрисез. Алар байлар тарелкасын ялыйлардыр. Дигән сүзләр аралашып, мәҗлеснең тәртибе югалды. Элек сөйләгән кешеләрнең төсләре качып, рухлары төшкән кебек була башлады. Бу хәлләрне күргән Вахит һәм аның иптәшләре барган сайын күтәрелә барып, "Сөйләсен, туктатмагыз!" дигән таләпләрен әйткәнлекләрен сизми дә калдылар. Фронттан килгән вәкилләрнең авызыннан чыккан бу сүз залны яңгыратып җибәрде. Һәм тавыш бераз басылганнан соң сөйләүче: "Дөрес сүзне әйткәнгә кәефегез китмәсен ки. Сезнең кемнәр җырын җырлап, кемнәр артыннан баругыз бик мәгълүм бит. Сезнең юлбашчыларыгыз буржуазия министрлары белән кычаклашып эш алып баралар. Сез коалиционный хөкүмәт төзеп, Милюковлар, пролетариат дошманнары булган Львовлар белән бергә барган Керенскийлар, Черновлар, Церетелилар артыннан барасыз. Менә шуннан сезнең кем өчен тырышуларыгыз, нинди юл белән баруларыгыз бик мәгълүм. Эшче крестьян бер вакытта да аларга шанмас, алар белән бергә бармас. Ул язмышын сезгә тапшырып куймый. Үзе ачык пәрдәсез юл табар. Аларның моңа җитәрлек көчләре бар. Кораллары кулларында. Бетсен сугыш, яшәсен капитализм куллыгыннан азатлыкка алып бара торган көрәш", дип сүзен битерде. Урыннардан
анархияга үндей, баш-баштаклык чыгарга, һәлакәткә алып бару юлын күрсәтә. Дөрес, безгә сугыш кирәк түгел. Коралны кайда табарга пролетариат үзе белер. Туктагыз, салкын кан белән мөхакәмә итик, дигән тавышлар күтәрелде. Тавыш басылганнан соң тагын берәүгә сүз бирелде. Ул кеше сөйли торган урынга килеп баскач, сүзне кайдан башлап алып китәргә белми торган кебек, тирә ягына каранып алганнан соң, "Әфәнделәр, хәзергә сөйләүчеләр кызып киттеләр." Аның беренче сүзе үк: "Без әфәнде түгел, тик кенә торырга икән", дигән төртмәле тавышлар белән каршы алынды. Сүзендә дәвам итеп: "Сугыш әлбәттә кирәк нәрсә түгел. Ул хисапсыз күп зарар китерә торган һәлакәт. Ләкин аны тудырган нәрсә, ягъни сәбәпләрне тик капиталистларга гына йөкләтеп, башкаларын бер якта калдырып алданырга ярамый. Немецларның капиталистлары гына түгел, бу сугышта аларның бөтен халкының мәнфәгатьләре ята. Алар киңәергә, үзләренең шиксез югары куелган техникаларына таянып, дөньяга гегемон булырга, шул җөмләдән Русияны икътисади яктан да, башка җәһәттән дә үзләренә бәйләп торырга телиләр. Аларның һәммәсе дә шушы теләкне үзләренә идея итеп алганнар. Алар безне җиңми торып, сугыштан ваз кичәргә уйламыйлар. Сез дә шулай ук җиңми туктамаска телисез бит", дигән сүзләр ишетелеп калды. "Сезнең сүзегез буенча, без бүгеннән сугыш бетсен дип немецлар алдында баш ия калсак, моның нәтиҗәсе нәрсә булып чыгар иде? Сез шуны уйлап карыйсызмы? Әгәр дә сезнеңчә була икән, Русия гомергә немецларга сугыш расходы түләүдән чыга алмас. Моның бөтен авырлыгы эшчән халык өстенә төшәр иде." Аның бу сүзләреннән соң бөтен авырлыкларның эшчәннәр җилкәсенә төшүе мәгълүм инде. Акыллы сүз әйтә. Сугыш расходларын сугышка сәбәпче булган халыклар түләрләр, дигән тавышлар чыкты. Сөйләүче сугышны дәвам иттерү тиешлеге хакында бик узын сөйләргә теләсә дә, аның һәрбер сүзе дип әйтерлек ризасызлык белән каршы алынды. Ниһаять ул: "Безне кайберәүләр Керенскийга иярәсез дип гаепләмәкче булалар. Соң алар үзләре кемгә иярәләр? Алар да бит Ленинга иярәләр. Аның иптәшләре артыннан барып, Русияда ихтилал ясамакчы булалар." Аның бу сүзләре: "Дөрес, Ленинга иярәбез, буржуазия белән кочаклаша алмыйбыз", дигән сүзләр белән каршы алынды. Аннан соң фронттан килгән бер вәкил чыгып: "Иптәшләр, без 3 ел буе канлы фронтта сугышып, миллионлаган эшче крәстиян җегетләренең кырылуларын, эшкә яраксыз булып калуларын күрәбез. Без аларның бала-чагалары ятим калып, кем капкасына барырга, кемгә тилмерергә белми аптырап йөргәннәрен бик яхшы беләбез. Мондагы сугыш ачысын күрмәгән яки аңларга теләмәгән кайберәүләр дошман белән һаман да сугышырга диләр. Безнең каршыдагы немецларны дошман итеп күрсәтергә тырышалар. Без хәзер безгә чын дошманның кемнәр икәнен беләбез. Немецларның рядовой солдатлары хәзер һәр көн безнең белән туганлашып торалар. Алар да бу канлы сугышка шик куеп, туган җирләренә кайтып, тыныч көн күрү юлына керү сәгатьләрен көтәләр. Монда сөйләгән иптәш Марков һәм башкалар сугышның кем өчен файдалы булуын, аның кирәк түгеллеген бик яхшы сөйләп, безнең әйтергә теләгән теләкләребезне әйтеп бирделәр. Без аларның сүзләрен үзебезнең теләкләребез итеп каршы алабыз һәм бетсен сугыш, яшәсен бөтен эшчән халыкларның берләшүләре дибез, дип сүзен битерде. Аның бу сүзләре солдат вәкилләре һәм башка бик күп кешеләр тарафыннан кул чабып каршы алынды. Соңра Вахит чыгып,
кыска гына сөйләгәннән соң үзеннән элек сөйләгән вәкилнең сүзләренә кушылуын, фронттагы үзен сайлаган иптәшләренең съездга сәлам әйтеп, сугышны бетерү теләгендә булуларын игълан итеп төште. Сөйләүчеләр беткәннән соң һәр ике тарафтан резолюциялар керде. Меньшевиклар белән эсерлар вакытлы хөкүмәткә катнашып эшләү һәм аңа ышаныч белдерү, сугышны дәвам иттерү ягында булдылар. Алар ягында күпчелек булып, аларның тәкъдимнәре үтте. Большевиклар фракциясе исеменнән кертелгән вакытлы хөкүмәткә ышанмау, властьны бүгеннән эшче крәстияннәр депутатларыннан гыйбарәт советка тапшыру, бүгеннән сугышны бетерү чаралары тиеш дигән резолюциялары үтмәде. Съезд сугышны бетерү безнең кулыбызда. Эшче крәстиян властьны үз кулына алганда гына үз ирекләре буенча тора алырлар. Буржуазияга койрык булып йөрүчеләрнең көннәре озак булмас. Алар үзләренең чын йөзләрен ачтылар. Исемдә генә эшчеләр партиясында йөргәнлекләрен күрсәттеләр. Дигән сүзләр астында ябылды. Вахит һәм аның иптәшләре юлда да, кайткач та шушы хакта сөйләшеп, үзләренең фронттагы иптәшләренә съездның барышы хакында доклад биреп, кемнәрнең үзләре яклы булып, эшчән халыкның мәнфәгатенә хезмәт итәргә хәзер икәнлекләрен төшендерделәр. Фронтта эшче крәстияннәрнең революциядан көткән теләкләренең кәгазь өстендә генә йөргәнен ачык белде. Эш башында иске тормышны саклау юлын тотып, эшче крәстияннәргә каршы торган кешеләрнең утыруларын ныклап аңлады. Көрәш һәм сулга таба авышу көннән-көн үсте. Эшче халкы эш булай барганда аяк кулларына яңадан бугау салыначагын бик ачык белеп, вакытлы хөкүмәтне корал белән эш башыннан куып, Октябрь революциясын ясадылар. Октябрьдагы канлы көрәшләрдән соң бөтен власть советлар кулына күчте. Фронт бу алмашуны интернационал җырлап каршы алды. Мәҗит Гафури. Тормыш баскычлары. 26-нчы бүлек. Бу шул түгелме? Октябрь революциясы булып, берләшегез бөтен дөнья пролетариаты дип язылган кызыл байракларны җирнең 6дан 1 өлеше булган киң Русияның һәрбер караңгы пычмакларына ныклап кадар өчен көн-төн кайнашкан көннәрнең берсендә губерния шәһәрләреннән булган шәһәрендә зур манифестация булып, меңнәрчә халыклар җыелган зур мәйданда речлар башланды. Иң элек какчарак, ләкин күзләре дәрт белән балкып торган берәү чыгып сөйләргә кереште. Ул күкрәген киереп, тирә ягындагы меңнәр өстенә карап алганнан соң ачык тавыш белән сөйләргә кереште. Иптәшләр, хәзер Россиядә власть буржуазия кулыннан көч белән алынып, пролетариат кулына күчте. Аны яшәтү, кызыл байракны тагы югары күтәрү безнең өскә йөкләнде. Канлы көрәшләр аркылы властьны үз кулларына ала белгән эшче крәстияннәр аны саклый да белерләр. Мәгәр советлар власты гына җир йөзенең эшчәннәрен берләштереп, мәзлум милләтләрне изелгән эшчеләрне капитал тырнагыннан, империалистлар куллыгыннан азат итәчәк. Моннан соң изелгән эшчеләр гасырлар буена җәберләнеп килгән шәрык эшчәннәре җир йөзенең тигез хукуклы әгъзалары булып, күкрәк киереп, кешелек дөньясына карап алга барачаклар.
Хәзер олуг теләкләргә баруларның ишекләре ачылды. Изелгән сыйныфларның кул аякларындагы богаулар шишелде. Ул Советлар властының тоткан юллары хакында шактый озак сөйләде. Аның сүзләрен бүлеп кул чаптылар. Иң ахырда яшәсен эшчәннәрнең капиталга каршы берләшкән көчләре, бетсен сугыш, яшәсен Октябрь революциясының җитәкчесе булган Ленин һәм аның иптәшләре дигән сүзләр белән речен бетерде. Аннан соң тагы берничә кеше сөйләгәч, интернационал җырланып, манифестация тарала башлады. Трибуна тирәсендәге кешеләр «Яшәсен иптәш Сагитов!» дип башта сөйләгән җегетнең кулларын кыстылар. Сагитовның сөйләгән сүзен йотардай булып баштан бирле тыңлап торган мәһәбәт бер солдат нәрсәдер искәргәндәй булып Сагитовка карап торды да «Бу шул түгелме икән?» дигән уйга калып, сөйләүченең янына барды һәм «Сез иптәш Нурый Сагитов буласыз түгелме?» дип кулын кысып күреште. Алар бер-берсенә текәлеп карап торганнан соң Сагитов «Әйе, Нурый Сагитов булам. Ә син үзең кем?» «Мин Вахит Җәгъфәров. Әллә исеңдәдер? Мин солдат калынып барганда юлда очрашкан идек. Киевта бергә хезмәт иттек. Сине иске хөкүмәткә каршы эшләүдә гаепләп 10 елга каторгага хөкем иткәннәр иде». Сагитов Вахитка карап торганнан соң «Хәзер искә төште. Таныдым. Ул вакытта синдә бит нахак булса да эләгә язган идең» дип кире күреште. Күптән айрылган ике таныш бу көндәрне күрүгә шатлыкларын белдереп, бераз сөйләшкәннән соң кичкә очрашырга вәгъдә бирештеләр. Вахит Нурый Сагитов белән тагы күрешеп, «Мин сиңа беренче очраганда аңсыз идем. Тормышның төрле баскычлары аркылы үтеп, хәзерге көрәшнең мәгънәсен чынлап аңладым. Моннан соң үлгәнче синең һәм бөтен эшчәннәрнең сафында булып, пролетариат дошманнарына каршы көрәшергә сүз биреп, шул юлда йөрим. Хәзер шәһәренә хезмәт белән барам. Бүген монда вакыт чагына төшкәндә сиңа очрадым. Кич очрашканда сөйләшербез әле. Хәзергә хуш» дип Сагитовның кулын кысты да башкалар белән бергә кызыл байрак артыннан алга китте. Еллар үткәннән соң гәзитләрдә шушы сүзләр язылып үтте. Беренчесе. Нче бригаданың хәрби сәяси комиссары Нурый Сагитовка аклар белән көрәшүдә зур хезмәтләр күрсәтү өчен Кызыл байрак ордены бирелде. 1920 ел. Икенчесе. Нче рота командиры Вахит Җәгъфәров Оренбург фронтында ранен булды. 1919 ел. Өченчесе. Нагыйм Әминов вилаят мәгариф комиссары итеп тәгаен ителде. 1921 ел. Дүртенчесе. Авылының Сөләйман бай Җәмилов дигән кеше аклар белән качып киткән иде. Аның йортлары мәктәп һәм көтепханәгә бирелде. 1922 ел. Бишенчесе. Николай вакытында становой пристав булып, бөтен тирә-якны изеп торган Иван Васильевич Степанов дигән кеше аклар белән качып киткән иде. Шул кеше хәзер кайтып, нинди юл беләндер тегермәнгә мөдир булган. Ул һаман ярлылар белән начар мөгамәлә итә. Бу кешегә кәҗә билеты бирергә кирәк. Төрткө. 1927 ел.
6-нчысы. Мин кантоны Сабит авылының мулласы Мәхмүд Камалетдинов 1927 елның июненнән башлап муллалыгымны ташлавымны һәм хукуклы граждан булырга теләвемне белдерәм. Әлеге һәм башка аудиокитапларны tatkniga.ru сайтында бушлай тыңлый һәм йөкләп ала аласыз. Аудиокитапларны коммерция максатларында куллану тыела. Татарстан китап нәшрияты 2019 ел.